Равилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Бакча яктагы абзар артында ората белән бүлеп куелган зур гына загонда Куканның имиләренә борынын төртеп, үзе җирән, тамак астыннан күкрәге буйлап аппак тасма сузылган, аякларына аппак оек баш кигән, нәзек аяклы, әллә ниткән нечкә билле, бу яктагы тойларга һич охшамаган, тиреләре йылкылдап торган колын басып тора. «Ой, матур!» диде Нурания шаккатып. «Кара, маңгайында йылдызы да бар. Исеме ничек соң моның?» «Белмим әле, уйламадым. Әти үзең сайла диде. Бәлки әле җирән булыр. Әнә төсе җирән бит. Әле мин исеме турында җүнләп уйламадым да», дип яңадан кабатлап куйды Шамил абыйсы. «Кит булмаганны, җирән дигән ат буламы ни? Безнең эштә җирән Вәли бар. Аның да чәче тайныкы төсле кызгылт җирән. Әйдә без аңа Йылдыз дип исем кушыйк. Әнә маңгаенда йылдызы да бар. Таң атканда яна торган йылдыз кебек. Әти ул йылдызны Чулпан дип атый». «Кара син моны. Ничек мин уйламаганмын икән? Инде кайчаннан бирле исем эзлим таба алмыйм. Кичкенә булсаң да башың эшли синең кызый. Әйдә Йылдыз дип, я булмаса Чулпан дип кушыйк». «Йылдыз булсын, Шамил абый, Йылдыз булсын». «Ярар, сеңелкәш әйткәч, Йылдыз булсын инде». Шамил кесәсеннән кирләнеп беткән шикәр кисәге чыгарып тойга сузды. «Кил монда, бәх, мә, шикәр ашатам». Колын аптыраган кыяфәт белән кара җимеш төсле күксел күзләрен тутырып карап торды да, нәзек аяклары белән гәүдәсен ыспай уйнатып, иреннәре белән малайның уч төбен кытыклап, шикәрне авызы белән ялмап алды. Кукан тайның үзе яныннан ерак китүен өнәмичә, тешләрен ыржайтып малайга акаеп карады һәм колакларын шымартып кешнәп җибәрде. «Тимим сәнә, нәрсә ыржаясың? Агу бирмәдем тайыңа. Үземә әни иртә белән чәй эчкәндә биргән шикәр кисәген генә бирдем. Көн озын ыштан төбендә авыз суларын китереп торган, ләкин тайга каптырырмын дип саклаган шикәр кисәген. Миңа ни жалко, бездә шикәр дөнья ул. Без гел шикәр генә ашап торабыз» дигән кыяфәт чыгарып, бу салам чәчле зәңгәр күзле кыз алдында тайга шикәр бирүенә горурланып куйды Шамил. Нурания тайның Шамил абыйсының уч төбеннән зәңгәр суланып торган шикәр кисәген ялмап алуын күрде дә, төкереген йотып, күптән авызына эләкмәгән, инде тәмен дә оныткан шикәрне күз алдына китерде һәм бәх дип нәни учларын тайга таба сузды. Йылдыз кызның учына иреннәрен тидереп алды да, алдануын аңлап әнисе янына китеп барды. Ашыга килеп, Куканның имиенә борынын төртеп, дык-дык итеп имә дә башлады. «Ә мин шикәр яратмыйм. Әни әйтә, шикәр ашагач теш бозыла, май ашагач күз сукрая ди. Шуңа күрә шикәр ашамыйм мин. Әйдә тайның муенына чәчәкле чуклы ситсыдан муенса тагабыз. Аннары шуңа нәни генә кыңгырау таксаң, йылдызның кайда икәнлеге беленеп торачак. Кылын йөргән саен, ул кыңгырау көмеш тәңкә күк, әнинең шулпы тавышы сыман чыңлап торыр. Күңелле була инде Шамил абый кыңгырау тагып куйсак, иеме?» дип, шишмә тавышлары чыгарып шелтерәп көлеп җибәрде Нурания. Малай дәшмәде. Бу сеңел әллә ничек итеп күңелләрне күтәреп, матур итеп сөйләшә иде. Никтер аның бу нәни кызчыкны үз янында озаграк тотасы килде. «Шамил абый, мин тай янына тагын килим әле, ярыймы?» «Ярый, тик ат янына миннән башка якын килә күрмә, тибеп үтерер. Мин барында гына килерсең». Малай үзенең абый кеше, сеңлесен яклардай зур кеше булуына сөенеп куйды. «Мин әтигә булышып, гелән шушында абзарда кайнашам. Минем әтиәнием олы кешеләр инде. Шуңа күрә әллә кая барып уйнап йөри алмыйм». Махрубикә Фәгыйлә белән саубуллашып кайтырга чыкканда, балалар оратага сөялеп, тайның кыланмышларына карап көлешеп торалар иде. Кыз ора-тирә: «Шамил абый, күр әле, күр! Мине таный түгелме соң бу Йылдыз? Точно таный!» дип, кулларын чәбәкләп ала. «Нурания кызым, син кайда? Әйдә кайтыйк. Сания уянып җылыйдыр. Булай да Фәгыйлә түти белән авылның бер башыннан кердек,
икенчесеннән чыктык. Бүтән авыл хәлләрен сөйләштек дип, әнисе кызны җитәкләп алып чыгып китте. Тагын кил Йолдыз янына, тагын кил. Ул сине сагынып көтеп торыр дип озатып калды Шамил абыйсы Нуранияне. Бер атнадан соң Фәгыйлә түте янына Нәзифә карчыкта хәл белергә килеп чыкты. Нурания әбисенә дә ияреп барды. Нәзифә карчык ничек кенә ияртмәскә тырышса да, кыз тәмам бөкрәйгән әбисе артыннан теркелдәде. Кире беткән, пир суккыры, балалы кунак, этле кунак ул. Нәрсәгә син ат артыннан ияргән тайсыман миңа иярәсең? Тынычлап кая булса да барасы булсаң, шушылар тагыла. Монысы бигрәк тә бабасына охшаган. Кире беткән дип ачуланса да, кыз аның артыннан калмады. Әбисенең балы итәкле күлмәгенә тотынып, «Әби, мин дә барыйм инде. Өйләренә дә кермәсем. Шамил абыйларның тайлары Йолдызны гына карарыйм. Шамил абый да тагын кил, Йолдыз сине бик сагынып көтеп торыр дип әйткән ие. Өйләренә дә кермим. Барыйм инде, әби. Билләһи өйләренә кермим. Барыйм инде, әби». Син генә кирәктер аларга. Үзләренеке үзләренә җиткән. Сине генә көтеп торалардыр. Нәзифә карчык бүтән дәшмәде. Димәк, риза. Кыз инде әбисенең холкын белә. Ул ачуы килсә, кәкре башлы карама таягы белән йомшак җиреңә кундырырга да күп сорамый. Бу сиңа йомшак күңелле юаш Котдус карт түгел. Әбисе Фәгыйлә түте янына кереп киткәч, Йолдыз янына ашыкты кыз. Ул ара Хәбибулла картның сәнәк белән абзарда мал астын чистартып йөрүе, малларга йомшак кына итеп, «Эй, рәхмәт төшкере, астыңны чистартыйм әле, нәҗестә ятма, чиста салам өстенә ят» дип сөйләнгәне ишетелде. Шамил дә шунда икән. Ул, «Әти, саламны кай тирәгә җәябез? Сарай буенамы?» дип сорап куйды. Шунда шаян Хәбибулла карт Нуранияне күреп, «Улым, күрше безгә нинди матур кыз килгән. Бар каршы ал. Габделхәй кызы бугай. Колагын тешләп куй, улым, үскәч үзебезгә килен итеп алырбыз. Әйбәт нәсел баласы. Бар, өйдән алма алып чык. Кечкенәрәк яшниктән ал. Кызылы тәмлерәк, баллырак» дип, Шамилне Нурания белән калдырып сарайга кереп китте. Малай зур кызыл алма алып чыгып кызга тоттырды. «Рәхмәт», диде кыз. «Мин бу алманы сеңлемә алып кайтам. Ул авырый, бер нәрсә ашамый. Бәлки бу алманы ашар». «Әйдә, Йолдызны карыйбыз». Шамил тагын бәх-бәх дип тайга учын сузды. Тай әнисеннән аерылып, Шамилнең кулына йомшак җылы иреннәрен тидерде дә, «Ник алдыйсың мине юнсез» дигән кыяфәт чыгарып борылып китеп барды. «Үскән», диде кыз. «Әле ничә генә көн узды, тай үскән». «Әйе», диде Шамил, «кеше баласы гына әкрен үсә, ә хайваннар тиз үсәләр. Бир әле миңа кулыңны». «Ник? Бир инде». Нурания учларын җәеп кулын сузуга, малай кызның кулларына зәңгәрләнеп торган шактый зур шикәр кисәге салды. Кыз күзләрен зур ачып сихерләнгәндәй шикәргә карап торды. Аннан уянып киткәндәй, авызына җыелган төкереген йотып, шикәрне кире Шамилгә сузды. «Әйе, шикәр яратмыйм мин. Ату тешем бозыла. Мин ипинең кибән башын яратам. Әти әйтә, кызым шикәр ашамый да торып була. Ходай ипидән айырмасын. Ипи белән бәрәңге булса, кеше ачтан үлми ди». «Ал инде», ди Шамил. «Мин аны сиңа түгел, авыру сеңлеңә дип бирәм бит. Бер генә тапкыр ашаганнан теш бозылмый ул». «Әйдә алайса, икәү бүлеп ашыйбыз». «Аны келәшчәсез ватып булмый». «Алайса башта мин суырам, аннары син. Шулай бүлеп ашыйк». «Мин ул шикәрне көн сайын күп итеп суырам. Төпчек булгач апаларым да бирә. Шуңа күрә Нурания синең үзеңә генә булсын, яме?» Кыз шикәрне тел очына тидереп алды да, «Ай, тәмле. Кайчанда булса шундый вакыт килер микән? Гел шикәр генә ашап тора торган вакыт. Әни кичә май язды. Мин дә булыштым. Аннары барыбызга да кичә салган ипигә май ягып, өстенә писүк сибеп бирде. Шундый тәмле ул. Яңа пешкән ипигә май ягып писүк сипсәң. Синең андый ашаганың бармы, Шамил абый?» ди. «Бар инде.
Мин дә ипинең кибән башын ашарга яратам. Әни ипи миштән чыккач, әзрәк суынгач кибән башын кисеп бирә. Аннан соң май сылый, өстенә бал яга. Шулай ашасаң тәмле була. Әти әйтә, балда 70 төрле шифа бар ди. Писүккә караганда бал файдалырак. Синең үсә торган чагың балны күбрәк аша ди. Тик мин балны бик яратмыйм. Күп итеп ашасаң тамакка утыра, телне әчеттерә. Бездә дә кайчагында ипигә бал ягып бирәләр. Тик сирәк. Әти әйтә, бал дисәң бер кими, кашык тыксаң 2 кими ди. Юри әйтә инде ул. Балның колагы юк бит. Ишетми шул. Ипинең кибән башын мин яратам да бит. Тик безгә әни кибән башын чиратлап кисеп бирә. Бер көнне энемә, икенче көннәрне сеңелләремә. Әни бәрәңге боткасы пешергәч, тукмакны да чиратлап ялыйбыз. Шундый тәмле. Әни ботка мазар пешергәч, казан төбендәге касмакны да бүлеп-бүлеп бирә. Сиңа рәхәт. Син төпчек булгач, казан төбендәге касмак та үзеңә генә, тукмакны да үзең генә ялыйсың. Ипинең кибән башы да үзеңә генә. Төпчек булгач рәхәт сиңа, Шамил абый, име? Әйемле. Апалар миңа гөл балага караган кебек карыйлар. Минем абый буласым килә. Миңа 10 тулды бит инде. Апайлар кеше алдында ачу китереп, "Нәниебез, үскәнебез" дип баштан сыйпап китәләр. Әйтә, Алла бирсә җәйгә Үзбәкстанга барырбыз ди. Беләсеңме, анда кунак чакырганда чәйгә сала торган сары җимеш белән кара җимеш агачта үсә икән. Гөл җимеш кенә ашап яталар икән анда, Ташкентта. Борчак сипмәсенә. Нәрсәгә ялганлыйсың, мактанчык? Җимешне кибеттән сатып алалар аны. Әти белән Теләче базарына баргач үзем күрдем. Какта алып кайттык әле без аннан. Әлүн кагы. Эше була икән ул. Әни әзрәк биргән иде. Темсез эше. Әйдә йолдыз янына керик. Мин аңа шундый муенса үрдем. Кара ничек матур. Нәни генә кыңгырау таксак шәп була инде дип, Нурания Шамилгә чәч толымы кебек итеп, ситсы калдыкларыннан үргән муенса тоттырды. Матур булган бу. Үзең үрдеңме? Әнидән ситсы кисәкләре сорап алдым да, кичә үрдем. Әзрәк әни дә булышты инде. Әтидән кичкенә шөлдер дә сорап караган идем. Юк, сиңа ни нәрсәмә ул дип ачуланды. Тай балаларны күргәч әнисеннән аерылып, ората кырыена килде. Шамилнең тайны чакырып, бәх-бәх дип сузган учында бер нәрсә дә булмагач, шәмәхәләнеп торган кара җимеш күзләрен Нураниягә текәде. Кыз кисәсендәге кичкенә генә ипи кисәген учына салып, йолдызга кулын сузды. Тай йомшак төкле иреннәре белән ипине ялмап алды да, әнисенә таба атлады. Уч төбен кытыклый. Әйдә муенсаны бәйләп куй инде. Юк. Аның янына керсәң, кукан хәзер тибеп очыра. Күзеңнән утлар күренер. Әнә, Савыш авылында минем адашны ат тибеп үтергән. Җигәргә өйрәтелмәгән айгыр булган. Иптәшләре, син ат астына керә алмыйсың, куркак дип үртәгәннәр. Астыннан йөгереп чыгыйм дигәндә, айгыр ишенә генә китереп типкән ди. Шунда Шамил кесәсеннән кып-кызыл алма чыгарып кызның учына салды. Алмыйм. Гелен кешедән әйбер алмыйлар инде. Минем әни әйтә, алай гадәтсез булырга ярамый, кеше бирер ул. Син кыз бала, әзрәк әдәп дигән нәрсә булырга тиеш ди. Оннан соңы сине дә әтиәниң ачуланыр, һаман алма таратасың дип. Алманы алар миңа үзләре бирә бит. Мин сораусыз алмыйм. Үземә дип биргән алманы син килгәнче сакладым. Үзем ашамадым. Хәзер син минем сеңлем бит инде. Менә мин сиңа чынаяк тәтиләре дә бирәм әле. Яз көне бакча казыганда чыкты дип, кызга шымарып беткән зәңгәр чәчәкле кичкенә генә фарфор кисәкләре тоттырды. Ой, матур! Фәүзия сеңлем белән өйле уйнарбыз. Ник үзеңә кирәкмимени? Кит җүләр! Егет кеше өйле уйныймыни? Мин аны сиңа сеңлемә дип җыям. Рәхмәт, Шамил абый. Тик син икенче юлы алмаңны үзең аша яме. Үз күрер, дип, үзенең абый икәненә сөенгән Шамил атасына охшатып бик җитди кыяфәттә итеп куйды. Муенсаны апалар тагар әле. Бәлки шөлдер дә тагарлар. Сиңа рәхәт. Син төпчек булгач, синең апаларың бар. Миңа да кичкенәләр апа дип йөриләр.
Нинди апа инде син, үзең бала. Алар кичкенә булгач мин апа инде. Урак өстендә Санияны гел мин карадым. Әни көлтә куярга басуның теге башына чаклы китә. Мин бала карап торам. Әни кичкенә генә шикәр кисәге белән бодай ипи калдыра да, мин чәйнәп имезлек салам. Йылак ул безнең Сания. Кара йылак. Әни мәк башы кайнатып ишергәч кенә озак итеп йоклый. Бала арбасы сөйрәп йөреп арып бетәм. Камыл кадалып аяк табаннары каный. Опа кешегәлеге инде. Айба тауына каз куасың. Безнең ата косталарга гына тора, шундый явыз. Балтырдан электрәде ала. Аннары таң атканчы ук уятып, әни кәнүшнигә аталмасын алып бара. Соңга калсаң кеше җыеп бетерә дип төнлә барабыз. Әни үзе генә барырга курка, мине ияртә. Кәнүшнинең үзенең иясе бардый. Йоклаган атларның ялларын шундый да матурлап, вак-вак тылымнар итеп үреп куя икән кәнүшни ияләре. Әни менә шулардан курка. Апа булгач бер дә рәхәт түгел. Сиңа рәхәт. Син төпчек дип сүзен бетереп, хуш Шамил абый дип саубуллашты да, әбисенә дә әйтеп тормыйча өйләренә таба илдерде. Атуәния шулана, бала карыйсын бар. Нурания өйгә кайтып кергәндә, әнисе сепарат айырткан да, эшен бетереп сепарат тәлинкәләрен юып йөри иде. Кайтып җиттеңме, дилдарчик? Сиңа бала карамаска гына булсын. Тагын шул Хәбибулла малае янына тай карарга баргансыңдыр әле. Чистый зимагурга әйләнеп беттең инде. Аю-майы сөрткәннәрдер Фәгыйлә түтиләр йортына. Ай, зубаны дип, сепаратның 3 тәлинкәсен кызына бирде әнисе. Мә, яла. Энең белән сеңлең ялап куйды инде. Монысы сиңа булыр дип торадырыйым. Нурания әнисе кулыннан каймага агып торган сепарат тәлинкәләрен алып, тәмләп ялап куйды. Тәмле, әни, менә бу алманы бүлеп бир әле. Әтигә дә калдыр, үзеңә дә бүл. Махруйбикә. Эй, җаһил. Эй, булдыргансың кызым. Үзе генә ашамаган бит. Әти әнисенә дә, туганнарына да алып кайткан. Әйбәт якларыңда күп инде синең үзе. Тик барган сайын Хәбибулла малайыннан алма алып кайтма. Гадәтсез булма. Икенче күрмим дип, алманы 6 кисәккә бүлде дә, әтисе белән үз өлешен Саниямә имезлеккә булыр дип, шәй кәгазенә төреп киштәгә алып куйды. Әни, Шамил абыйларның тойлары шундый да матур инде. Аягына аппак ыек баш кигән. Чәчләре кояш нурында янып тора. Кызым, тайның чәче булмый, ялы була. Мин сиңа әйттем бит инде. Кирәкмәгән, үзең белмәгән сүз сөйләмә дип, кеше көлдерерсең. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шомырт хатирәсе. Фәгыйлә карчык азрак рәтләнеп, яралары тартылып йөри башлаганга күп тә үтмәде. Үзбәкстаннан Улы Гыйниятулланың басмачлар тарафыннан үтерелүе турында хәбәр килеп җитте. Картлар өнсез калды. Ничек? Бер ай эчендә кызын, дошман хәлфә хатынын Себер кудылар. Нәфисә юкка чыкты. Фәгыйлә карчык үзе өнсез күпме ятты. Менә хәзер сөлек шикелле Гыйниятулласы шул булашны яклап хараплар булган. Югыйсә Үзбәкстанда басмачлар хәрәкәтен җиңгәннәр дә иде кебек. Төрле җирләрдә качып калганнар димәк. Шулар җиткәндер дә Гыйниятулланың башына. Гыйниятуллага олан суда гашык булмаган кыз юк иде. Балыкла улына аулак өйгә барса кызлар, бүген Гыйният килә, матуррак киемнәрне киеп дип мутланып, аулак өйләргә җыеналар иде. Нигәдер егет кенә бер кемгә дә карамыйча, Үзбәкстаннан кайткан авылдашының улы Гатауллага ярып китеп барды. Аннан соң аның зур бер нәчәлникнең кызына өйләнүе, үзенең дә соңыннан әллә нинди зур түрә булуы турында хәбәрләр ирешеп торды. Авылдашлары итте. Өйләнер дә шул. Патша кызын алырлыгы бар иде шукынмышның. Чибәр, укымышлы егет Гыйниятулла. Гыйният чыгып киткәч, күпме гашык кызлар елап калды. Әҗәлләреңне генә эзләп чыгып киткәнсең икән, балам. Кемнәр генә башкайларыңа җитте
китте дип өзгәләнде Фәгыйлә карчык. Һәм олы улын күмәргә кече улы Шамил белән чыгып китте. Большевиклар башлыгы Гыйниятулла Муратовның әнисен Үзбәкстанга китереп җиткерер өчен Алансуга солдат җибәргәннәр иде. Озын юллар үтеп, алар Үзбәкстанга килеп җиттеләр. Улының табуты янында җиңнәренә кызыл тасмалар бәйләгән мылтыклы 4 адәм басып тора. Фәгыйлә үзәкләре өзелеп, инде еларга күз яшьләре дә калмыйча, улының мәрмәр кебек ап-ак йөзенә карап: "Эй балам, никләргә генә мине ташлап киттең? Бигрәк хәер, баш бирмәс идең шул. Җәһәннәм тишекләренә әҗәлеңне эзләп китмәсәң, Алансуда каберең булса да калыр иде. Ни гынахларым өчен үземнән алда баламны күмдем. Бу кечкенә генә йөрәк ничек чыдасын? Нәфисәм турында бер хәбәр юк. Анысы кайларда йөри икән? Зөһрәм ни хәлдә? Инде баласын тапкан булырга тиеш. Бу мылтыклы адәмнәр ник дүртәүләп басып торалар? Эшләре беткәнме? Үлгән кешене урламаслар ич. Бу кадәр кеше кайлардан җыелган? Әллә бөтен үзбәк җыелып беткән инде? Чыгалар да сүз сөйлиләр. Чыгалар да сүз сөйлиләр. Дуга укыгыз. Минем балама хәзер дуга гына кирәк. Пычагыма кирәк моңа сезнең буш сүзегез дип өзгәләнеп, эчтән генә белгән дугаларын укыды. Аннары: Раббым бер Аллам, җәннәтләреңне насыйп әйлә балама. Бәлшәвик булып динсезләнеп йөрде дип, аны тәмугытларына салма. Ул бит яхшы ата баласы. Дине өчен түгел, көне өчен Сәвит плашы өчен көрәшеп йөргәндер. Иленең асты өскә әйләнгәч нишләсен? Кайларга гына барсын? Кичер, Ходаем, бер Аллам, улымны тәмугытларына утын итмә, дип ачыргаланды. Улын күмәргә алып чыгып киткәндә Фәгыйләнең котын алып, әллә ничә мылтыктан аттылар. Пли дип берсе кычкыра, икенчеләре ата. Агач башында җыелышып утырган кошлар пырхылдашып, котлары алынып өчеп киттеләр. Улының рухын рәнҗетеп, ни өчен мылтыктан аталар? Фәгыйлә аңлый алмады. Фәгыйлә карчык янына әллә нинди затлы киемнәр кигән килене килде. Ул кара күлмәктән, башына кара яулык бәйләгән. Айда, Ани, к нам поехали дип, Фәгыйләне үзләренә чакырды. Бигрәк чибәр, затлы киенгән иде килене. Тик никтер кара кием кигән, ак киеме булмагандыр күрәсең. Күзләре елап шешенеп беткән. Шулай да матурлыгын җуймаган. Римма бик зур профессорның бердән бер кызы икән. Яннарына зур кара машина килеп туктауга, Фәгыйләгә утырырга булышты. Фәгыйлә өйләренә килеп кергәч, өнсез калды. 2 катлы йорт җиһазларының чите алтынлап эшләнгән. Идәннән түшәмгә хәтле көзгеләр, ул келәмнәр, ул ялтырап торган зур-зур лампалар, доңгылдап сугучы кәнәфи хәтле сәгать, шаккаткыч инде. Римманың әтисе татарча исәнләшеп, карчыкны түр башына утыртып, зурлап кунак итте. Нәфисә Үзбәкстанда күренмәгән булып чыкты. Фәгыйлә йылый-йылый беренче тапкыр күргән кодасына соңгы айда ниләр кичергәннәрен сөйләп биргәч, тегесе: "Мда" дип бик озак кына сүзсез торды да, Фәгыйләдән Нәфисәнең исем-фамилиясын, туган елын сорап алып: "Иртәгә мин сиңа бер язу язып бирермен. Ул язуны сез ничек булса да оныгыгызга тапшырыгыз. Булай гына ул монда килеп җитә алмас. Ә мин биргән справка аңа булышыр", диде. Ә монда исән-сау килеп җитә алса, мин аңа ярдәм итәргә вәгъдә бирәм. Кайгырмагыз. Замечательным зятем был ваш сын. Сезгә зур рәхмәт за сына, дип Фәгыйләне кочаклап алды. Шулай Үзбәкстан якларында калды Хәбибулла белән Фәгыйләнең улы.
Гүя карчыкның ярты жаны йөземле, җимешле, шау чәчәкле якларда өзелеп калды. Үзе белән бергә йөрәгенә кадалган хәсрәт, мәңгелек, кабергәчә җанын әрнетеп торачак яра алып кайтты Фәгыйлә. Ерак җирләрдән кайтып төшкән карчыгын Хәбибулла карт: "Кайттыңмы, карчык? Калдымы гыниятебез? Ичмасам кабере дә әллә кайларда калды. Барып дуга кылыр кешесе дә юк. Раббым, нишләмәк кирәк? Ашларын алан суда үткәрербез. Урыны җмакта булсын. Мин каракайга әйттем, ул Коръән тутырам диде. 40 ясин чыгам диде. Үзебез дә укырбыз. Әти-әни дугасы пәрдәсез барып җитәр. Аллага тапшырдык. Нәфисә дә Үзбәкстанда күренмәгән дисең. Минем күңелемдә әллә шул якларга чыгып киткәнме дигән өмет бар иде", дигән сүзләр белән каршылады Хәбибулла карт карчыгын. Аннары акрын гына урыныннан кузгалып, хатыны кулыннан төенчеген алды да, авыр адымнар белән атлап, өйгә кереп китте. Үзе: "Балалар үзеңнән алда китәргә тиеш түгел дә бит. Ни хәлләр итмәк кирәк? Аллага тапшырдык. Тагын ниләр күрәселәр бардыр", дип сөйләнде. Аның сыкрану сыктавы Фәгыйләнең йөрәген телеп алды. Карты үз-үзе белән сөйләшә идеме? Әллә авыр уйларын кемгәдер ишеттерәсе килә идеме? Карчык аңламады. Солтангәрәй караңгы төшүгә янә Көлиш ягына юл тотты. Тиздән, бик тиздән тагын сөйгәне белән кавышыр. Ул бу татлы, ләззәтле күрешү минутларын уйлый-уйлый, җәһәт атлады. Төн караңгы. Нечкә иләктән иләгән кебек, сибеп көзге яңгыр ява. Әллә нинди юеш, шомлы, җанга авыр. Егет брезент кажанын кимәгәнгә үкенде. Җеп бертөксез юешләнгән кием салымы тәненә сыланган. Җанында әллә нинди калтырау, шым, өметсезлек. Бу хәлләр нәрсә булып бетәр? Нәфисәне хәүф-хәтәрсез озата алырлармы? Әти-әнисе дә атналар буе таң атканда гына кайта торган улларына аптырап, шикләнеп карыйлар. Ләкин үз эченә бикләнгән улларын сорау-мазар биреп бимазаламыйлар. Тик нәрсәнедер сизенүләре йөзләренә чыккан. Уллары Нәфисә турында нәрсәдер белә. Чөнки таң атканчы кайда йөрергә мөмкин? Әгәр авыл тирәсендә берәр кыз белән йөрсә, иртәнге эшләргә кадәр нинди кыз үз данын чыгарып егетләр белән йөрсен? Андый хәлнең авылда ишетелгәне юк. Димәк, Нәфисә янында. Димәк, кызның кайда икәнен Солтангәрәй белә. Димәк, кыз исән. Бүген Солтангәрәй Яков агай белән сөйләшергә булды. Нәфисәне кайчан, ничек үзбәк якларына озата икән? Бәлки әле үзе дә Нәфисә белән бергә үк чыгып китәр. Нигә сузып торырга? Инде Нәфисә 16 яше белән бара. Барып җиткәнче гомер узар. Әле эшкә урнашасы бар. Аннары аның үзен генә поездга утыртып җибәрергә дә куркыныч. Тел белмәүче япь-яшь кыз бала ничек барып җитәр? Юк. Мин аның белән бергә китәргә тиеш. Ни булса шул булыр. Миңа аннан башка яшәү юк. Бүген Яков агай белән сөйләшәм дә, әти-әнидән рөхсәт алып, үзбәк ягына чыгып китәм. Төп йортта калырга энекәш бар. Бер дә кайгырасы юк. Әти-әнигә дә мәшәкать азрак булыр. Улы малайны башка чыгарып торасы булмас. Ул шундый уйлар белән Көлешкә килеп җитте дә, сакланып кына кече яктагы кыз йоклый торган караңгы тәрәзәне чиртте. Ләкин бу юлы тәрәзә пәрдәсенең чите күтәрелеп, кызның тулган айдай балкып торган аппак йөзе күренмәде. Егет катырак шакып караса да, өй эчендә җанлану сизелмәде. Әллә барысы да үлем йокысы белән йоклыйлар инде дип уйлап, олы як тәрәзәсен шакыды. Йортта ут элдерделәр дә, Анна түтинең,
«Кто там?» дигән йокылы уяулы тавышы ишетелде. Тәрәзә шакучы «Это я, Солтан Гәрәй» диюгә, Анна түти тиз генә утны сүндереп, егетне өйгә кертте. Султан, это ты? Только зря ты пришел, сынок. Вчера рано утром они уехали в Казань. Яков приготовил все нужные документы и уехали. Ты слышал, наверное? Дядю Нафисы убили басмачи, значит, к нему она не сможет уехать. Мне кажется, Яков устроит ее в Казань, ведь здесь ее тоже надолго не спрячешь. У нас такие дела творятся, просто ужас. Каждый день людей то в тюрьму забирают, то в Сибирь отправляют. Опасно. Ладно, не расстраивайся. Сейчас иди домой. Когда все уляжется, приедешь. Яков тебе даст новый адрес Нафисы. Не переживай. Все будет хорошо. Солтан Гәрәй, йөрәгенең иң нечкә бер кылы өзелүен тоеп, пысқып яңгыр яуып торган шомлы караңгылыкка таба атлады. Гыйният абыйны, Солтан Гәрәйнең һәр вакыт күз алдында торган пәһлевандай гәүдәле, шибәр, кечкенә генә кара сакал мыеклы, гел елмаеп йөри торган көләч йөзле ир егетне басмачлар атып үтергән. Нәфисәнең соңгы сыйыныр урыны да юкка чыккан. Кыз нишләр? Казанда бер генә танышлары да юклабаса, кайларга барыр? Кемнәрдә турыр? Йөзенә бәреп яуган көзге яңгыр, караңгы салкын юеш көз, каралып өстенә аварга торган шомлы агачлар егетне тәмам өметсезлеккә төшереп, нәрсәнедер, кемнедер, иң кадерле кешесен югалтуын искәртеп шаулашалар иде. Куддус картның балалары әйберләрне язарга кергән активистлар күрми калган тарантасны җиргә күмделәр. Тиз-тиз, тавыш-тынсыз гына эшләделәр. Барыбер чирер инде, бер эшкә дә ярамас. Тик этләргә калганчы җирдә чиресен. Балалар, тиз генә җыеныгыз да чыгып китегез. Без әниегез белән ничек тә яшәрбез, кайгырмагыз. Инде яшисен яшәгән, ашыйсын ашаган. Җәяүләп Казанга хәтле шактый озак барасыгыз булыр. Ашарга күбрәк алыгыз. Анда урам сиберергә урнашсагыз да ярый. Зәкия бану берәр җирдә я бала карап торыр, я савыт саба юарга урнашыр. Үземнең бер дә кәефем юк. Күрешмәсәк, бәхил булыгыз, диде Куддус карт. Шымырт агачы караңгыда Куддус балаларының әле яңа гына ясатып алган тарантасны, затлы кунаклар килгәч кенә өстәлгә менә торган бер дюжина зәңгәр чынаякны һәм тагын нәрсәләрнедер җиргә күмгәннәрен шым гына карап күзәтеп торды да, аптырап, хуҗасының колагына пышылдады. Син нишлисең? Чирьяшәк бит бу тарантасың. Калдырып кына китсәнә. Нигә дип балаларыңны азаплыйсың? Барыбер рәхәтен күрмәячәксең. Чиресен, җыен эткә калганчы, урынында чиресен. Әйе, мин аның рәхәтен күрмәячәкмен. Минем гомерем чыпчык борыны озынлыгы гына калган. Йортымны тузгыткан, өметемне, бәхетемне җимергән әтрәгәләмнәргә булай да гомерем буе шиләнеп төзегән йорт җирем, каралтык урам кала. Бүтән байлыгым кала. Ә син миңа калдырып кына киттисең. Үзең нишләр идең икән? Әнә балаларым туган җирләреннән аерылып кая барып туктарга белмичә, уяларга уялары, кунакларга кылгалары булмаган хәлдә билгесезлеккә чыгып китеп баралар. Туган җирдән аерылу, һай авыр ул шымырткай. Аны үзе аерылып карамаган кеше генә белми. Бер кемгә дә андый язмыш насыйп итмәсен. Үз нигезеңдә, үз балаларың, үз туганнарың янында кадерле булып теге дөньяга китеп барырга язсын да бит. Юк шул. Юк шул. Кеше үзе теләгәнчә генә яши алмый икән, дип җавап бирде Куддус.
Шулай, Коддус агай. Хәтереңдәме? Ак борын чишмәсе буенда мин сиңа шушы ук сүзләрне өзгәләнеп әйткән идем. Ул чагында син мине ишетмәдең. Чөнки беренче угыланың туган сөенештән син мине ишетерлек хәлдә түгел идең шул. Мин сиңа ялынып әйттем. Шушында, туган җиремдә генә калыйм, Коддус агай, дидем. Ялынып сорадым. Ә син мине ишетмәдең. Шулай шул. Туган туфрактан аерылу авыр, бик авыр, дип ыңгырашты карт шомырт агачы. Балаларын озатканда Коддус карт: Балалар, минем сезгә васыятым шул. Зинһар өчен бер-берегезне ташламагыз. Һәр даим ярдәм итешеп торыгыз. Туганлык җепләрен өзгән кеше Тамух кисәве ул. Кешеләрнең гаепләрен гафу итәргә өйрәнегез. Намаз укыгыз. Күрешмәсәк, бәхил булыгыз, диде. Коддус карт, бөкрәйгән карчыгы Нәзифә, олы улы Габделхәй, килене Махрубикә, оныклары Нурания, Фәүзия, Габделфәрд, әле имшәк баласы Сания белән басу капкасыннан чыгып киткән балаларын озатып калды. Карт шомырт та тезелешеп, биштәрләрен асып читкә чыгып киткән Габделәхәт, Габделкаюм белән Зәкия бануны: Хушыгыз, мин сезне язын аппак хуш исле чәчәк атып, көзләрен сусыл әшкел җимешләрем каралып пешкәндә сагынып көтеп торырмын. Мин ышанам. Сезнең кайтасыгызга ышанам мин. Әгәр үз аягыгыз белән кайта алмасагыз, туган җир җәсәдегезне тартып кайтарыр. Әгәр сез кайтканда, мин дә булмасам, бәхил булыгыз, дип озатып калды күпне күргән агач. Коддусның беренче улы Габделхәй белән гасыр башында туган карт шомырт агачы. Шомырт яфраклары да, хушыгыз, дип, туган якның талгын гына искән назлы җилләрендә лепердәштеләр. Коддус карт балаларын заткач карчыгы Нәзифәгә: Сиңа әйтәм, урын әзерләле. Бер дәрәтем юк. Ятасым гына килеп тора. Йөрәгем туктый-туктый тибә. Китеп барсам, Габделхәйгә күчәрсең. Әгәр өйдән куып чыгарсалар диюем. Син, карчык, Бәлшәвик Давытны тыңламаганга миңа үпкәләмә инде. Кермим мин ул колхозга. Ничек инде бөтен нәрсә уртак булсын ди. Җыен ялкау хәерчеләр белән бергә яшәп була димени. Дөрес түгел бу. Шуның өчен кояш чыкканчы, таң атканчы ук торып, көнне төнгә ялгап, балаларыбызга ал-ял күрсәтмичә эшләдекме? Әнә, берәм-берәм балаларыбызны башка чыгардык. Һәрберсенә йорт салып керттек, мал-туарлы иттек. Нинди матур итеп яшәп яталар иде ләбаса. Намаз сайын хәерле гомерләр теләгәндә, балаларыбызны тәүфиктан аерма. Мөселман динендә намазлар укып, тыйганнан тыелып яшәсеннәр дип аз теләдек микәнни соң? Кайсы наданның башына килде икән бу эшли торган? Җирне җаны тәне белән яраткан крәстиянның каймагын юкка чыгару. Нә галәт төшкән бәндәләр. Тиздән мәчет манарасын кисмәкчеләр ди. Әлегә балта пычкы тотып манарага менәргә теләүчеләр юк. Шәрәфи кытырына икән. Сез нинди сәвит булашын яклаучылар, шул манарага да менә алмагач бәрәңге кәлҗимәләре дип, тагын әллә нинди мин әйтергә яла торган сүзләр белән яшьләрне сүгә икән. Инде кәнсәдә иртәгә кисәргә дигән карар чыгарганнар. Кешеләрен дә билгеләгәннәр. Камал Кадиме белән Шәрәфи менәргә уйлаганнар. Тик Кадимның әнисе: Кадим, әгәр бу эшне эшләсәң, сиңа имезгән хәләл сөтем харам булсын. Мин сине күкрәгемнән чыгарып каргыйм дип алдына килеп тезләнгән. Эшләмә, улым, андый эшне.
7 буын нәселебез кешіруне сұрап намаз оқыса да, Аллаһы хақ тәғәлә кешермәс. Үзеңә төшмәсә балаларыңа, оныкларыңа рәнҗеше төшәр. Мәңге рәхәт күрмәссең. Бөтен нәселне бетерерсең дип ялынган. Улы каршында әнисе тезләнеп торган вакытта әтисе килеп кергәндә, Кадимне эт итеп дилбегә белән ярган. Әле син манка малай, әниеңне тезләндереп торасыңмы? Мәсҗид хәтле мәсҗидкә менеп, манара кисеп, бөтен авылыбызга игелек таратып, иман биреп, нур шәшеп торган айны бәреп төшерергә уйлыйсыңмы? Я Раббым, шушы шәрәфигә иярмәсәң, ул гомер буе мич башында бал әшетеп, исереп, намаз укымыйча, динне бар дип белмичә, кеше сатып, үзеннән яхшырак, байрак кешеләрнең өстеннән көнләшеп әләк хатлары язып, аларның балаларын зар-интизар елатып калдырып, өтөрмәнгә утырткан кеше. Шуңа ярдыңмы? Ул шәрәфине дөньяга яралтканчы бер таш яралткан булса, ул таш Аллаһка рәхмәт укып зикр әйтеп утырыр иде. Әле шуңа әйбәт кенә хатын кияүгә чыккан иде. Хатынын да туктаусыз кыйнап тора диләр. Рәхмәт яугыры ул хатын ничек чыдап торадыр? Хәер, кая барсын инде? Ни хәлләр итсен? Балалары ишле, чыгып китсә ояларга оясы, кунакларга кулгасы юк. Әти-әнисе дә 21-нче елда ачлыктан шешенеп үлеп киттеләр. Иләре дә терәүдә генә тора иде. Ишелгәч шәрәфи утын итеп якты. Ул хатын буденсезгә тамагым тук булыр дип чыккандыр инде. Ачлык заманда өйләнештеләр бит. Кызның әтисе бер тамак булса да ким булыр дип уйлагандыр күрәсең. Бер генә күрим шул имансыз янында йөргәнеңне. Аягыңны сугып сындырырмын Хөрәсән дип, кара күмергә калдырып ярган улын. Яхшы ата баласы югыйса, Кадимне әйтәм, шулай да шайтанга яргән. Әлегә Аллага шөкер, мәсҗидебезгә тими торалар. Аллаһ саклый торгандыр. Минем карчык бу дөньяда турасымда килми. Динемне саклап, үзем теләгәнчә яши алмагач, нәрсәгә дип яшәргә бу дөньяда? Әлхәмдүлиллаһ, синең белән бик матур итеп, мул тормышта яшәдек. Син дә карчык, мин кире биткән белән сабыр итеп, кеше теленә менмичә, балаларыбызны дөрес итеп тәрбияләп, мине санлап тордың. Шаялыгың бар инде ансы, ярар, әдәм фәрештә булмас. Балалар Казанда Макаронный урамындагы Шир Зәйнәбе кызы Хәҗәргә барып керерләр. Әдресен биреп җибәрдем. Алла ярдәме белән үз юлларын табарлар. Әнә, киленебез Махруйныкылар, Сәйфетдин, Хәдичә, Биби Камал, Муфуазат Ташкентка чыгып качканнар. Безнекеләрне эзләргә тотынсалар, шунда китәрләр. Аларга авылда калырга ярамый. Иманым камил. Бетерәчәкләр. Себер җибәрәчәкләр. Үземнең бер генә дә рәтем ширатым юк. Син миңа бәхиллегеңне бир инде, карчык. Мин сиңа риза бәхил. Куддус карт әйтәсе сүзләрен шулай озаклап сөйләде дә, күкрәген тотып, ухылдый, карчыгы җәеп куйган урынга менеп ятты. Равилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Хәбибулла тәмам йончып ерак юлдан кайткан хатынына ни әйтергә, ничек юатырга белмичә аптырап карап торды да, акрын гына урыныннан кузгалып, әйдә, чәй куеп җибәрәм, арыгансыңдыр дип, сап-сары итеп көзгедә ялтыратылган самавырга шаулатып су салып җибәрде. Күкәйләрне юып, марлины самавыр эченә җәйде дә, пешерергә куйды. Кучкарда телеп куелган чырага ут элдереп җибәрде. Озак та көттермичә, җиз самавыр үзенә генә моңсу бер көйгә, әллә нинди бер җанлылык, моң таратып җырлый ук башлады. Карчык, шул кадәр бетеренмә. Гыйниятуллабызны кайтарып булмас. Ул юк инде. Әнә 21-нче елга ачлыкта ярты авыл кырылды. Аннан соң күпме кеше тифтан үлде. Йортлары белән беттеләр. Безгә ул кайгылар кагылмады.
Күрәшәкне күрмәй гүргә кирип булмый. Безгә әле төпчегебезне күтәрергә кирәк. Бигрәк яшь. Бу булгавыр заманда безсез дә калса нишләр? Үзеңне сакла дип, чалгы пычак белән күкрәгенә терәп, түгәрәк ипине мул гына итеп өстәлгә кисеп куйды да, зәңгәрләнеп торган башлы шикәрне келәшчә белән ватып, вак шикәр кисәкләрен савытка салды. Ипине үзем салдым. Күрше Гайни Җамал пешереп кертим дигәне. Бәрәңге ала торган вакыт бит. Мәшәкатьләп торасым килмәде. Ничек камыр куясын сораштым да, тәвәккәлләдем. Синеке шикелле кабарып ук пешмәсә дә, хайран ару гына килеп чыкты, ашамаслык түгел. Хәзер баздан сөт, май алып менәм дип чыгып китте. Фәгыйлә бер авыз сүз әйтә алмыйча картының шушы бер ай эчендә күзгә күренеп картаюын, җилкәләре салынып төшеп, кигән киеменең өстендә эленеп кенә торуын, күлмәге аша калкып торган калак сөякләрен күреп, шулай итеп кырыла башладык. Син дә бетерешкәнсең. Тик бирешмәскә иде, түзәргә иде. Бу очы-кырые булмаган, аңлаешсыз, каһәрләнгән дөньяны ташлап киткәнче, улыбызны аякка бастырасы иде дип, ухылдап, урыныннан кузгалды. Кулына чүлмәге белән сөт күтәреп кергән картының, Шамилебез каядыр чыгып та чапкан, чәй дә эчеп тормаган диюенә. Бала гына бит әле. Үзбәкстанда ниләр күргәнен дусларына сөйлисе киләдер. Ул андагы җиләк җимеш. Вәйт яшәп карый икән анда халык. Ул кодаларның өйләрен күрсәң, шак катмалы. Ул андагы байлык, ул келәмнәр, ул идәннән түшәмгә чаклы аяклы көзгеләр, ул алтынланган савыт саба дисеңме? Безнең төшкә дә кермәгән шкаплар, шаклар катып кайттым. Шамил әйтә, әни бу җәннәтме ди? Мин шуңа аптырыйм. Сиңа әйтәм. Ник аларны себер кумыйлар? Бәлшәвикләргә бай булса да ярый микәнни? Аларның 2 ятажлы йорт җирендәге байлык безнең бөтен авылның байлыгыннан да күбрәк. Гыйниятулламны күмгәндә, кырыенда беләкләренә кызыллы-каралы линта бәйләгән сакчылар гел алмашынып тордылар. Ул үзбәк ягында мәетләрне урлыйлар ахрысы. Аларны урлап нишләтәләр икән соң? Ни эшкә ярый икән ул үлгән кеше? И җаным, мылтыктан атып, балакаемның рухын рәнҗетеп, агач башында утырган кошларны куркытып җанга тиделәр. Бер дуга кылган кеше юк, Хәбибулла. Чыгалар да сөйлиләр. Чыгалар да буш сүз сөйлиләр. Миңа ниемә аларның буш сүзләре? Шамил әйтә, әни әйдә без шушында гына калыйк. Гел җимеш кенә ашап ятарбыз. Әгәр авылга кайтып, бу турыда сөйләсәм, син чәйгә сала торган кара җимеш белән сары җимешне агачыннан үзеп ашадым дисәм, миңа берсе дә ышанмас инде, әни. Име, калыйк монда гына, әти дә монда килсен дип аптыратып бетерде. Менә кодалар күпме күчтәнәч төяп озаттылар. Гыйниятулланы бик ярата идек. Хараплар гына булды. 2 баласы ятим калды дип, улы белән кызын, бигрәк матур балалар, минем кырыема китереп бастырдылар. Балалары үзбәкчә сөйләшә. Уллары 3-4 яшьлек. Кыяфәтендә синең шалымнарың бар. Кызлары киленгә охшаган. Алар безнең оныклар бит инде. Без аларны башка күрә алмаячакбыз. Нинди генә дөнья инде бу. Менә син әтисе, үз оныкларыңны бер тапкыр да күрә алмаячаксың. Безнең нәселебез үзбәк якларында югалып чәчелеп калачак. Эй Аллакаем, онытыплар тора микән? Кода Нәфисә безгә тапшырырга дип язу язып җибәрде. Бу язу белән оныгың бер каршылыксыз килеп җитәр дип, шушы печәтле кәгазьне бирде.
Тик Нәфисәне кайдан табарбыз икән соң? Кияү бит аны кешегә әйтә күрмәгез. Мин кызымны Үзбәкстан ягына Гыйниятуллага озатам дигән иде. Улыбыз юк. Шулай да Кода монда килеп җитсә үзем булышам, кайгырмагыз. Бездә торыр. Эшкә я укырга урнаштырырмын дип, бик күңелемне юатып җибәрде. Инде кайлардан гына Нәфисәне эзләп карыйк икән. Исән микән ул? Кайларда гына тилмереп йөри икән ул бала? Фәгыйлә елап кулындагы тастымалы белән күзләрен каплады. Тагын ниләр күрәсебез бар икән? Кайгы бер килсә, капкаңны бикләп кенә котылырмын димә диюләре хак икән. Бер баламны җәһәннәмдә калдырып кайттым. Миңа нәрсәгә аларның улымның үле гәүдәсе янында мылтык тотып саклап торулары, җанымны яралап шарт-шорт мылтыктан атулары, ярты үзбәк иленең озатырга килүе. Миңа улым тере килеш кирәк. Кызымның, менә баласын табарга торган бәгыр җимешемнең оясын тузгыткан динсез булашны яклап үлгән улым теге дөньяда мәңгелек тәмуг утларында янмасмы? Балакаем, нәрсәләр генә уйлап чыгып киттең икән? Үзбәкстан якларына әҗәлең тартып китергәндер инде, балам. Инде кызым баласын табалыр микән? Бер хәбәрләре дә юк ичмасам. Шул яклардан искән җилләр дә хәбәр китерми. Алар исән сау микән? Шундый да хәтәр куркыныч хәбәрләр килеп ирешеп тора. Имеш, әгәр чын булса, муллаларны, попларны баржыга тиеп озатканнар да әллә нинди зур сулыкта бикләп батырып үтергәннәр ди. Йөзләп кеше газаплар чигеп тончыгып үлгәннәр ди. Аллага тапшырдык әтисе. Без бер нәрсә дә кыла алмыйбыз. Безгә бары Аллаһтан сорарга гына кала. Менә бу пишәтле язуны ничекләр генә итеп Нәфисәгә тапшырырга инде. Барып җитсен иде үзбәк иленә. Абыйсы каберенә барып, дуга кылучы булыр иде. Фәгыйлә шул рәвешле сөйли эшен бушатты. Хәбибулла дәшмәде. Тез өсләренә куйган, авыр эштән тупасланып биршәеп беткән кулы әллә нинди вак калтырау белән калтырый. Үзе иреннәрен кысып еламаска тырыша. Гаҗизләнеп, нишләргә, ни кылырга белмичә гасабиланып, хатынын юатырга бер генә сүз дә таба алмыйча, байып баручы кояшка карап, тирән уйга талган. Шулай бик озак утырганнан соң гына: "Кайдан гына табасың инде ул баланы, карчык? Исән микән соң ул? Ул инде авылда түгелдер. Ә шәһәрдә салам эскертеннән энә эзләгән кебек бит ул. Кайдан эзләсен белмәгән килеш кешене табып буламыни? Аллага тапшырдык. Аллаһның бер үзенә тапшырдык", дип куйды. Мәчет манарасын кисәргә нә комсомоллар менсен. Алар яңа тормышны дин сүременнән арынып, аш ялангач хәерчеләрне яклый торган булашка хезмәт итүдән башласыннар. Хәерчеләр тәненә кандала кебек кадалган кулакларны, корткычларны җир йөзеннән сибереп түгәргә кирәк. Аннан соң без якты киләчәгебезне, үзебезнең булашыбызны булдырырбыз. Сәбитләр булашын. Ату мәдрәсәдә балаларыбызга дин сабагы, тагын адәм баласы аңламаган телдә әллә ниләр укытып, миләрне чиритәләр. Шәп булды әле. Габдрахман хәлфәне сәбер җибәрделәр. Кызы да каядыр китеп улакты. Алар инде мәңге алан суга әйләнеп кайтмаячаклар. Шунда аларның башлары бетәчәк. Авылга мин баш булачакмын дип сөйләнеп, Шәрәфи канатланып йөри. Авылда Нәфисә суга төшеп үлгән. Төнлә белән кызның үрәге кайтып, үзләренең өйләре турысында йөри икән дип сөйләшәләр. Әнисенең ефәк шәлен бөркәнеп, ап-ак киемнән галәүләрне куркытып тәрәзәләрне каплана. Аның моңсу, кар кебек ап-ак йөзен галәү хатыны үзе күреп күршеләренә сөйләгән. Шуннан
үтә күренмәле киемнән лапас түбәсенә менеп, күзләрне камаштырырлык нур булып басып тора да, кеткелдәп көлеп, әллә ниткән ялгыз торна тавышлары чыгарып, ай нурына әйләнә һәм күккә ашады. Галәүнең хатыны да, кызы да кеше йомышларын өйдә генә үти башлаганнар. Кит әле моннан! Кеше шанмаслык сүзне чын булса да сөйләмәдиләр. Зөһрәнең ак ефәк шәле әллә кайчан Галәү кызында бит. Булмаганны сөйләп торасың. Алай дисәң, үзен үзе үтергән кешенең җаны җир белән күк арасында адашып йөрер диләр бит. Андый мәетне зиратка күмәргә ярамый, муллалар рөхсәт итми. Шуңа күрә кызның җаны адашып, урнашырга урын табалмыйча интегеп йөридер. Тамухның иң төбендә, 7нче катында, сихерчеләр һәм үз-үзен үтерүче кешеләр булыр икән. Алар аннан мәңге чыкмаслар ди бит. Булары Габделхәй сүзләре. Зөһрәнең ак ефәк шәлен Галәү кызы япмый икән. Кич утырырга баргач, авыл егетләре әйтеп кайтарганнар. Зөһрә апаның ул ак ефәк шәле синең өстеңдә кәфенлек кебек, сиңа үлем теләп тора дип. Шуннан соң Галәү кызы Гөлнәзирә урамга да чыкмас булган ди. Төнлә үзе генә йокларга да курка икән. Күзенә Нәфисә күренә ди. Мәете табылмады бит. Камага агып төшкәндер. Мишәдә булса, каяда булса калкып чыгар иде. Тирә-яктагы авылларда да кызлар мәете табылды дигән сүз чыкмады. Ишетелми калмас иде. Хараплар гына булгандыр Нәфисә. Мәетен җиргә тапшырсалар, Фәгыйлә түти хит каберенә барып дуга кылыр иде. Каберен карап торыр иде. Зөһрә, Нәфисәм суда калкып чыкса, зинһар өчен җирли күрегез. Бер үк кызгыннарга ризык булып ятмасын дип өзелепләр сорады лабаса. Калкып чыккан булса, зират артына булса да күмәр идек. Җир өстендә калмас иде әле. Ләкин Нәфисә табылмады бит, ди авылдагы бар яңалыкны беренче булып белүче Фатыйма. Әле шуның өстенә эңгер иңеп, инде караңгылангач, Зимагур шыяп, үзең беләсең шыяпның эчеп ал, самагун ичеп, караклыкта йөрүдән бушаганы юк. Ул бит Аллага да, муллага да ышанмый. Кояш байыгач, зират яныннан узганда, моның аты кинәт туктап, пышкырып, куркып, арт аякларына баскан. Шыяп чак кына ат өстеннән мәтәлеп очып төшмичә калган. Әйләнеп зират ягына караса, Кыйгасар елгасы ягыннан зиратка таба үкси-үкси елап, әллә ниләр сөйләнә, оппак кәфенлеген сөйрәп, Нәфисә менеп килә ди. Кәфенлеге үтә күренмәле, тубыгына кадәр төшеп торган чәчләрен таратып, башына сары чәчәкләрдән үргән тәкыя таш киеп куйганда, шыяпка таба килә ди бу. Үзе әллә нинди авазлар чыгарып ухылдый, нидер сөйләнә, кеткелдәп көлә икән. Шыяпның куркуыннан коты чыккан. Атына чыбыркысы белән сызып, чаптырып иенә кайтканда, әнисе янына кирип, әни ишекләрне бикләп куй, Нәфисәнең өрәге миңа ияреп кайтты. Дуга укы, әни, зинһар өчен дуга укы. Өрәк өйгә керә күрмәсен дип, иреннәрен тибрәтеп, үзе дә дуга укый башлаган. Ла илаһа иллаллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ. Әнисе әйткән: "Улым Шиһабетдин, ишекне бикләп кенә котыла алмассың. Ишкән аракларың, кешеләргә эшләгән этлекләрең, Нәфисә кыяфәтенә кирип сине эзәрлекли" дигән. Шулай, улым, Аллаһ сине шулай сыный, аклыңа килергә чакыра. Үзең дуга укы, улым, ирән, эчүеңне туктат, иманга кил дип әйтеп әйткән ди. Хатын-кызлар бу хәбәрне ишеткәч, ирләреннән башка төнлә тышка чыкмас булдылар. Әле шуның өстенә зираттан ухылдаган, кеше елаган тавышлар ишетелә башлады. Уха! Авыл халкы өненнән чыкты. Нәфисәнең җаны, үзен кая куярга белмичә, авыл өстендә бәргәләнә, ухылдый, ахылдый. Каравыл өендә ирләр җыелышып, әллә нинди куркыныч хәлләр турында сөйләшәләр. Үзләре курыкканнарын сиздермәсәләр дә, таралышканда бер-берсеннән калышмаска, бергәрәк кайтырга тырышалар.
Әле кайтуларына хатыннары әллә нинди тузга язмаган сүзләр сөйләп, йоклап киткәч тә, сиңа әйтәм, әйдә тышка чыгып керик әле дип, ирләрен уяталар икән. Иртәгесен мәчет монарасын кисәргә тиешле комсомоллар күренмәделәр. Ярыкларга кысылган тараканнар кебек юкка чыктылар. Чөнки иләренә кайткач һәрберсенең әти-әнисе яшьләрне эт итеп сүкте. Әнә Кадимне әтисе дилбегә белән ярган, үтергәнче кыйнаган ди. Чөнки каравыл өендә картлар Кадимнең әтисе Хисаметдин белән яман да каты сөйләшкәннәр. Малайың мәчет манарасын кисәргә менсә, без синең белән араны өзәбез, матри дигәннәр ди. Яхшы атадан яман туган нәмәстә. Кисәрмен мин сиңа манараны. Синең бабаң белән Куддусның атасы салган мәчет ул. Мәчет янына килгәнеңне күрсәм, буып үтерәчәкмен. Әле сине генә түгел, сиңа начар тәрбия биргән анаңны да дилбегә белән ярачакмын дигән әтисе. Үтерәсең, Хисаметдин, бетердең баланы дип аралап ябышкан хатыны Мазлуманы ире этеп кенә җибәргән. Син гаепле. Үзеңә белем биргән хәлфәне Себер җибәргән булашны яклый торган малай үстергәнсең. Балаларны аналар тәрбияләргә тиеш. Шундый бала үстер инде син. Ятсыз, мөртәт, дин сереме тарата имеш. Динсез яшәп карагыз, имансызлар, бәдбәхетләр, бәлшәвик этләре. Әтисе дилбегәсен малае өстенә атып, сәке өстендәге мендәрләрне ишеп төшергән дә, как сәке өстенә сузылып яткан. Бар, күз алдымнан юк булыгыз. Икегез дә күземә күренмәгез. Шәрәфи тирәсендә йөргәнеңне күрсәм, матри малай, җаныңны Газраил урынына үзем суырып алам. Улым дип тормам, бел шуны. Иртәгесен Шәрәфи арлы-бирле йөренеп, комсомолларны көтте. Тик берсе дә күренмәде. Ул, минем булаш алдында җавап тотасым бар. Кая улакты суң булар, силәгәйләр дип, янында басып торган Шиһабетдингә дәште. Әйдә Шияб, икәү менәбез, кадалсыннар шунда. Кайткач миңа кереп сыйланырбыз, мин сиңа бер ярты куярмын. Җибегәннәр, куркаклар. Булар белән жаңа булаш төзеп буламыни? Юк, булар белән хәерчеләрне яклый торган булаш төзеп булмый. Аналарын кыртчак кыры, хәерсезләр. Юк, диде зиратта Нәфисә өрәген күреп кайтканнан соң, әйшебал белән самогонны авызына да алмыйча, әнисеннән дугалар өйрәнүче Шиһабетдин. Башым әйләнә минем, Шәрәфи туган. Бу арада башыма әллә ни булды. Ишендә шикерт-шикерт итеп шикерткә сайрап тора. Йыгылып төшәрмен дип куркам. Билләһи, җәй көне салган баштан Айба тауы буенда йоклап киткән идем. Шунда колакка шикерткә кереп калган. Инде менә баш миенә кадәр барып җитте. Көне-төне сайрап тора. Бигрәк биек бит мәчет манарасы. Йыгылып төшәрмен дип куркам. Үзең генәме инде син, Шәрәфетдин, дип, бикәмәтләр тыкырыгына таба кыяклады. Шәрәфи 3 катлы итеп сүгенде. Чөнки соңгы өмете имансыз Шиябта иде. Баш әйләнә имеш. Әйләнер дә шул кадәр ишеүеңә. Эше баш миең шулпаланган инде синең. Ми урынында шулпагына калган. Йөзең зәңгәрләнгән. Шуңа күрә үзеңә җыен өрәк күренә. Эй, Хөрәсән, эй, Хәшәп, дип, кара кысык күзләре белән булышырга кеше эзләде. Шунда аның үткен күзләре, кеше кара күрмәсен дигәндәй, халык төркеме артында пысып торган Кадимне күреп алдылар. Кел монда малаяктыгы. Пила башын тотып торырга кеше кирәк. Бер үзем генә кисә алмыйм лабаса. Ул динсез, алласыз киләчәкне сезнең өчен төзин дип тырышам түгелме? Егет сихерләнеп йылан авызына кергәндәй Шәрәфигә таба атлады. Әнисе халык арасыннан чәчрәп чыгып малаена асылынды. Улым, бара күрмә, бар өйгә кайт. Анда эшләр күп. Атаң үтерә, җаныңны ала. Бабаң салган мәчет бит. Мине дә, сине дә үтерә атаң. Алла каршында ничекләр җавап бирербез? Менә күрмә, улым, рәнҗим.
70 буын нәселең көне-төне Алладан сораса да, бу гамәлеңне юып бетерә алмаслар. Әнә чакыра бит, булаш шулай куша дип, егет пила лом тоткан Шәрәфигә таба атлады. Әнисе мәчет кыймасына ятып, үкереп елап калды. Кадим тыңламады. Авыл өстендә пычкы, пила тавышы, нәрсәнедер кайырган, җимергән тавышлар, кайын башларында җыйнаулашып утырган, кайгының үзе кебек кара каргалар төркемен куркытып, әллә ниткән ят тавышлар яңгырады. Мәчет тирәсендә җыелган халык елап, сыктап Шәрәфине каргады. Башың бетсен, нәселең корысын. Манарасыз калган мәчет сиңа ләгънәт укып торсын. Күрерсең әле, күрәчәгең алда. Аллаһ Тәгалә газизеңне алып сыный ул. Коддус карт шымырт төбенә үзе ясап куйган артсыз эскәмиягә чыгып утырды да, өненнән китеп, гаҗизләнеп, бакча башыннан 2 генә йорт аркылы булган мәчет тирәсендәге тамашаны шуннан гына күзәтте. Өзек-өзек ишетелгән каргыш, рәнҗеш сүзләре каядыр өзелеп калдылар. Пычкы тавышлары, лом белән чыелдатып нәрсәнедер кайырган тавышларны күмеп, көрсөлдәп, манара килеп төште. Кайын башында томшыкларын канат астына тыгып, бу тамашаны күзәтеп утырган кара каргалар иере, каркылдап, кара хәүфкә әйләнеп, һавага күтәрелделәр. Алансу өстендә йөрәкләрне ярып, карга тавышы яңгырады. Кар, кар. Шул ара әллә кайдан гына давыллап җил чыкты да, җен иермәсе мәчет урамы буйлап Ялантауга таба иерелеп тәгәрәп китте. Әстәгъфирулла. Манарасыз, мәчетсез авылга җеннәр ияләшә дигәннәре хак икән. Инде менә тик торганда шушы кояшлы көндә мәчет манарасын кисүгә килеп тә җиттеләр дип сөйләнде Алансу халкы. Шунда Коддус картның күкрәк турысын нидер яндырды. Әйтерсең, утлы шишле тыгып куйганнар. Ул түзә алмаслык әрнү авыртудан аңын югалтып, үзе ясаган эскәмия төбенә авып төште. Зәп-зәңгәр күкне канатлары белән телеп-телеп, авыл өстенә шом таратып, кара каргалар озак очтылар. Шәрәфи исә мәчет манарасын кисеп төшкәннән соң, ярым айны эзләп, мәчет тирәсендә 100 әйләнде. Таба алмады. Манара такталары Шәрәфинең аяк астында әллә ыңгыраштылар, әллә елаштылар. Каягына китеп улакты соң бу ләгънәт төшкере ай дип карганып сүгенде Шәрәфи. Миңа бит районга барып җәвит итәр өчен кирәк ул ай. Айны илтеп бирсәм шәп буласы иде дә бит. Табып кына булмый каһәрне. Авыл халкы урамны иңләп тыкрыкларга таралышты. Телләрендә бары тик манарасыз калган мәчет. Гомер бакый илгә көнгә иминлек теләп торган мәчеттән башка авыл халкы ничек яшәр дип борчылу, хафалану иде. Шәрәфи үзе турында әйткән сүзләрдән, халыкның аннан куркуыннан күңеле булып, минем дә шундый дәрәҗәгә менәсем бар икән. Хәзер телегездә Шәрәфи генәме? Кытыгыз чыгып торамы? Әле мин сезне абзагыз Шәрәфине хөрмәт итәргә өйрәтермен. Менә элек старыстадан, муллалардан курыксагыз, хәзер Шәрәфи абзагыздан куркыгыз. Иманыгызны укытам әле мин сезнең, дип, таралып яткан манара такталарын шыгырдатып, изеп таптап, өенә, хатыны янына юл тотты. Авылга ям биреп торган мәчет, башы киселгән пәһлеван кебек нәүмизләнеп, моңаеп калды. Халык әйтерсең мингрәүләнгән, диваналанган. Инде куыласылар куылып, үтерелергә тиешлеләр үтерелеп, таланасы таланып беткән. Авылга хәерчеләр,
куштаннар, ике йөзлеләр, динсезләр хуҗа. Алансу әллә нинди хәвеф көткән кебек тынып калды. Мәчет янындагы каенга кунган кара каргалар да томшыкларын канат асларына тыгып йокымсырап утыралар. Манарасыз мәчет исә, нишлисез сез, адәмнәр? Гөнаһысын кая куярсыз? Аллага ышанмыйча мөртәт булып яшәп була димени? Динсез кавым озак яши алыр дип уйлыйсызмы дип рәнҗегәндәй, авылдашларын һәм җиңү шатлыгыннан күзе тынган Шәрәфине озатып калды. Равилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Габделхәй өйләренә кайтты да, гаҗизләнеп тәрәзә кырыена килеп утырды. Җанында әллә ниткән тынычсызлык, аптырау, бу дөньяны аңлый алмау. Янына балалары тезелделәр. Олы кызы Нурания әтисенең куенына кереп, ничек сүз башларга белмичә аптырап утырды да: "Әти, ник кистеләр мәчет манарасын? Апайлар ник еладылар?" дип йөдәтә башлады. "Аптыратма әле, кызым. Үзем белсәм икән. Әнә бабаңның йөрәге тоткан. Бар, әниеңә әйт. Санияны имессен дә бабаңнарга барабыз" дип кызының башыннан сыйпап куйды. "Борчылма, кызым. Үскәч барысын да аңларсың әле. Барысын да вакыт үз урынына куяр. Сез үсеп җиткәндә барысы да үзгәрер. Тик иманлы булып үсә күрегез. Аллаһы Хак Тәгалә гаеплеләргә җәзасын бирер. Алла үзе белә ул, тәкә түгел. Сразу сүзми" дип, авыр адымнар белән урыныннан кузгалды. Ул манара кисүчеләр үзләре, балалары белән нәрсә буласын белмәүче мискеннәр. Алар бәлки әле кеше дә түгелдер. Кеше кыяфәтендәге җиннәрдер. Алла сакласын, кызым. Алла сакласын. Баласын имезеп утырган хатыны янына килеп: "Әйдә, син әйтәм, тизрәк мыштырда. Әти янына барыйк. Бу хәлләрне күтәрә алмыйча әтинең йөрәге тоткан" дип, алар кичкенә Санияләрен күтәреп, төп йортка юнәлделәр. Нәзифә карчык күршеләре белән Коддусны сәкегә алып кереп салганнар. Зур чуар ястык өстендә картның сызланудан, газаптан сытылган ап-пак йөзе, куе зәңгәр җирлеккә кызыл чәчәкләр төшкән ястыкта тагын да аграк булып, мескен булып күренә. Габделхәй керде дә, әтисенең авыр эштән кәкрәеп, тамырлары бүртеп торган сөякчел кулына үзенең көчле кулларын салып, акрын гына дәште. Коддус көч хәл белән күзләрен ача төшеп, агарып калган иреннәрен тибрәтеп: "Кистеләрме?" дип сорады. Үз сорауына үзе үк җавап та бирде: "Кистеләр." Габделхәй дәшмәде. Мәчет манарасын кисү хәсрәтен сырхау йөрәге күтәрә алмыйча газапланып яткан әтисенә җавап тапмады. Җавабы юк иде. Шулай да йөзенә җанлану, сөенү галәмәте чыгарып: "Әти, бер дә кайгырма. Мин мәчетнең аен алып кайттым. Беркем дә күрми калды. Манара килеп төшүгә, мәчетнең ае бер читкә атылды. Мин аны алып тиз генә чабуыма тыктым. Менә куенымда. Әле Махруйга да әйтмәдем. Атын-кыз күп сөйләүчән була. Берәрсенә әйтеп ычкындырыр дип курыктым. Шәрәфи әй эзләде инде, әй эзләде. Таба алмады. Аның өстенә катлы-катлы итеп сүгенә. Кадим белән икәүләшеп кистеләр. Азапланып та карадылар инде. Комсомоллар кашып беткәннәр, берсе бер калмаган. Гөнаһысыннан курыкканнардыр күрәсең. Кадимның бабасы белән мине мәти салган мәчет бит инде ул, улым. Бабасы рәнҗеп ятадыр. Син, улым, булдыргансың. Әйбәт булган улым. Ерак яшер.
Яңа мәчет салгач, үз кулларың белән манара башына менгереп куярсың, Алла боерса. Мин үлгәч тә терек булырмын, улым. Син куйган айны күреп, сөенеп ятармын. Улым, мин үлгәч, әниеңне үзең караяме? Әйбәт итеп тәрбиялә әниеңне. Игелекле булыгыз. Әниегез күпне күрде. Картлык көнендә рәхәт яшәсен. Яти, тузга язмаганны сөйләмә. Кирәкмәгән сүз сөйлисең. Яшибез әле, әти. Әнә, оныкларың ишәя бара. Киленең тагын бәби алып кайтырга җыена. Ишәябез. Син үлем турында сөйләп ятасың. Әле туачак оныкларыңны күрәсең бар. Юк инде, улым. Тынычлап үләсем килә. Әллә нинди булаш килде. Сезгә дә шаукымы тияр. Балаларың күп дип тормаслар. Авылны кырдылар. Таркатып бетерделәр. Мин үләрмен дә котылырмын. Сез ничек яшәп бетерерсез икән? Сак бул, улым. Бигрәк авыр заманнар җитте. Мин үлгәч, әниеңне рәнҗетә күрмә. Җәннәт аналарның аяк астында ул, улым. Сеңелләреңне дә рәнҗетмә. Сеңелләрдә аналар хакы бар. Кыз туганнарыңның йорты яныннан узганда керә алмасаң, чыбыркыңны шартлатып булса да кит дигән борынгылар. Бу минем сиңа соңгы васыятым. Намазларыгызны кашып булса да укыгыз. Мәңгелектә Фирдәүс җәннәтләрендә яшисегез килсә, намазны калдырмагыз. Үз балаларыңны да дин кануннары буенча үстер, улым. Аллага ышанган кеше җинаятчы була алмый, улым. Иманлы кеше әти-әнисендә, туганнарында, күршеләрендә рәнҗетми. Картның җаны телгәләнде. Үзе өйдә югында ирләре белән авылдашлары килеп кереп, хатыны Нәзифә түтине яшь кенә малай сугып егып чыгып киткәннән соң, йөрәгенең бөтенләй рәте китте. Башы тишелгән Нәзифә рәнҗеп картына бәйләнде. Ну, яши белмәдең дә инде, Куддус. Үзәк бәгырьләремә үттең шул кирелегең белән. Әнә кешеләр яраклаша беләләр. Алар бөтен булашка да яраклашалар. Әле генә мулла булып йөргәннәре коммунист әйләнеп үзләре белән мәчеттә бергә эшләгән муллаларны Себер җибәртәләр. Син намус белән яшисең, имеш. Иманыңны сатмыйсың. Җибәртсеннәр, диде Куддус карт. Алар иманнарын сатучылар. Иманлы кеше шундый эшне эшләрме? Аларның эшләрендә шайтан утыра. Үземне коткарыйм дип, мин дә шул шайтаннар арасында кыйрык булгап йөргән эт шикелле сөяк сорап, шыңшып, шамакайланып йөримме? Бәлшәвик этләре иерелеп үз авылдашларын талаганда, минем дә шул этләр арасында булуымны телисеңме? Кире, имеш. Кире түгел. Иманым нык минем. Әгәр бу булаш бетсә, шулар ук башларына чалма киеп үзләре белән бергә муллаларны бетереп йөргән коммунистларга кытырган эт кебек ябышачаклар. Мин гомеремдә дә кеше сатып, бүредән калган сөякне кимерүче шакал булып йөрмәм. Үлсәм дә намус белән китәрмен. Шуннан юаш Куддус шалт итеп карчыгын шаккаттырып, сәке читенә сугып куйды да, гомерендә бер тапкырда тавышын күтәреп карамаган карчыгына: "Иретмә мине! Синнән башка да ничек яшисен беләм. Хатын башың белән ыстарып утырасың. Мин бер кайчанда иманымны сатмам", дип сукрана-сукрана Габделхәенә чыгып киткән иде. Шул хәлләрдән соң Куддусның йөрәге тора торышка я туктап тора, я чабыштан кайткан яшь айгырныкы кебек дөпелди башлый. Әнә, мәчет манарасын кискән көнне дә әллә ниткән хәвеф көткәндәй шомланып типми торды йөрәге. Кайын башын сырып алган кара каргаларны куркытып, тузан болыты күтәреп манара ауганнан соң дөпелдәп тибә башлады.
һәм пычак белән кискән кебек чыдап булмаслык авырту картны аяктан якты. Күңелендә бу гөнаһлы дөньядан китү теләге, иманына тугрылыклы булып, мәңгелеккә күчү теләге уянды. Тиенчекләрен күтәреп, авылдан чыгып киткән балаларын, Габделәхәтен, Габделкаюмын, Зәкия бануын уйлап борчылды. Бәхетсез балаларының язмышы өчен йөрәге өзгәләнде. Кайларга гына барып урнашырлар? Ничекләр генә гомер итәрләр? Юлларына рәхмәт фәрештәләре чыгып торса ярар иде дип кайгырып, газаплы йокыга талды. Тишендә мәчет манарасының авыр сулап, ыңгырашып, рәнҗеп, җиргә мәтәлеп килеп төшүен күрде. Шәрәфи белән кадим кеше түгел, имеш, әллә ниткән мөгезле шайтаннар имеш. Авылга җен йөрмәсе белән бергә әллә нинди куркыныч, мөгезле кешеләр кирип тулган имеш. Әптери пужар каланчасына элеп куйган сука төрәненә дың-дың итеп тимер чүкеч белән «Пужар! Пужар! Авыл яна!» дип чаң кага имеш. Яковның тәмам йончыган аты яңа бистәнең әле йокыдан уянып та җитмәгән таш урамында, ару гына капкалы, 2 катлы, шарлаклары чәчәкләп шуклап эшләнгән йорт янына килеп туктаганда, инде яктырган, яңгыр туктаган, кояшның көзге сүрән нуры моңсуланып, Казан каласының таш йортларын үзенең кызгылт нурларына күмгән иде. Ишек кыңгыравына басуга әллә әзерләнеп көтеп торган, әллә каяда булса барырга җыенган тулы гына гәүдәле бер татар капканы ачты. Иштән әбәләнә өргән küçük тавышы ишетелде. «А, Яков, доехали! Айда, проходите!» дип, олы капканы ачты да, пыскый-пыскый явып торган көзге яңгырда озын юл үтеп тәмам йончыган атны ихатага кертте. Яков сулы салынган капчыкны атның башына элде дә, кызга үзе белән иярергә ишарә ясап, инде шактый тулылана башлаган озын гәүдәле, пөхтә генә сакал-мыеклы ир артыннан иярде. Шыгыр-шыгыр килеп торган агач баскычтан 2нче катка күтәрелделәр. Юл буе килеп арыган, туңып күшеккән Нәфисәгә тизрәк җылы өйгә керергә, җылынырга, юрган астына кирип ятып, бүтән тәненең, җанының вак калтыравын басарга кирәк иде. Тәүлектән артык яуган пыскак яңгыр өстендәге сырмасы аркылы үтеп, җилегенә төшеп калтырата, тәненә ябышкан күлмәге җеп бөртексез булган. Әллә авырый башлаган, әллә арыган, бүтән тәне утта яна. Бу минутта аңа берни кирәкми. Тик бу юеш, авыр сырманы салып ыргытып, кыры киемнәр киеп, оппак итеп агартылган, әнисе куены кебек җылы мич башына менеп, песи кебек бөгәрләнеп ятасы, Ялантауның сап-салкын шифалы суын эчәсе иде. Юл буе йокы күрмичә килеп, куе күз кирпекләре кургаш кебек авырайганнар, сөяк санаклары үтереп сызлый, тамагы төкерек йотканда да авырта. Ирнең исеме Закир икән. Авыр ишекне ачып өйгә үттеләр. Ишекне ачканда кыңгырау шылтырап куйды. «Мәүлия!» диде хуҗа. «Менә кунаклар килде. Шәйеңне яңартып җибәр. Көне бигрәк салкын, юллары озын, күшеккәннәрдер». Алдагы яктан таза гәүдәле хатын бүселеп килеп чыкты. Йөзе чытык. Әллә нинди ялтырап торган тукымадан тегелгән аллы-гөлле чәчәкле, тубыгына чаклы төшеп торган озын халат кигән. Бу авыл гыйбатларыннан тәмам гарык булдым дигән кыяфәт чыгарып, аш-су бүлмәсе ягына чыгып китте. Ул арада Закир ишек төбендә үтәргәме, үтмәскәме дип аптырап басып торган Нәфисәнең сырмасын салырга булышты. Яланüs калган кызның сылу гәүдәсен, кызарып янып торган йөзен күреп, «Субханалла» дип куйды. Аннан, «Ай Алла, чат су булган бит сырмаң. Күлмәкләреңә дә үткән. Мәүлия, тиз генә чык әле. Үзеңнең кыры киемнәреңне бир. Бу бала тәмам туңган, бүтән киеме юеш.
авырый күрмәсен дип, хатынына дәште. Нәфисә Мәүлия чыгарып биргән җылы халатны киеп, кара күн диван кырыена килеп утырды. Юан хатын хәзер мәтрүшкәле сөтле чәй китерәм дип чыгып китүгә, Нәфисә диван чатына башын куеп йоклап киткәнен сизми дә калды. Тәмам арыган, йончыган иде. Төнлә күзләрен ачып җибәрсә, үзенең кайда ятканын аңламыйча аптырап калды. Өйнең почмагында кечерәк кенә мичкә охшаган әйбер тора. Тик ул никтер агартылмаган. Әллә нинди чынаяк тәлинкәсе шикелле тәти белән тышланган. Оппак булып ялтырап торган тәтинең урта бер җирендә көнбагыш чәчәкләре рәсеме төшкән шундый ук чынаяклар. Ә ул ята торган диван кырыенда сүрән генә яшел яктылык сибеп торган куыксыз лампада ут яна. Идәндә зур келәм. Стеналарында да түшәмнән идәнгә кадәр Нәфисәнең моңарчы күргәне булмаган затлы келәмнәр. Чатта шкаф хәтле сәгать тора. Әнә ул дыңгылдатып сугып куйды. Әле соңыннан да сәгать суккан аһәң әллә нинди бер аваз чыгарып зыңгылдап торды. Нәфисә утның керосины бетмәсен дип өреп сүндерергә уйлаган иде, тик җаен таба алмады. Аннан аптырап, лампа кырыендагы кнопкага басып караган иде, ут сүнде дә куйды. Нәфисә шок катты. Әтисе сөйли торган крашинсыз лампа шушы микәнни? Аның иртән йокыдан уянгач, лампа куыкларын чистартып, ялтыратып җаны чыга иде бит. Крашин лампасының крашины бетә башласа, бигрәк корымланып яна. Куыгы корымлана. Аннан соң саргылт крашинның исе дә зәһәр, януы да әллә нинди генә зәңгәр суланып торган крашин ару. Ә бу лампаның исе дә, өреп сүндерергә куыгы да юк. Бу кала хатыннарының эше рәхәт икән дип уйлап куйды кыз. Булар мичләрен дә агартмыйлар, су да ташымыйлар, мал-туарлары да күренми. Хәтта лампа куыгын чистартасылары да юк. Тик аларның авылдагы ярты йортны алып торган мичләре Нәфисәгә нигәдер җан җылысы шикелле тоелды. Нәфисә оппак итеп агартып куйган мич салкыннарда туңып кайтканнан соң игә җылылык, нур, әллә нинди бәрәкәтле бер тынычлык таратып, нур чәчеп утыра. Әтисенең өстәл өстенә Коръән китабын куеп, калын тавыш белән Коръән укуы, әнисе белән икәүләшеп йон эрләүләре, оек-баш, бияләй бәйләүләре, чигүләре, җылы мичкә җилкәләрен терәп утырганда, хәтта мич морҗасыннан әллә нинди тавышлар чыгарып җил улавы, салкыннан бүрәнәләрнең шорт-шорт атуы да үзенә күрә бер күңел тынычлыгы бирә. Җанны иркәли иде. Бу чынаяк тәлинкәле мич әллә нинди салкын, җансыз. Кызым, дияр иде әтисе, һәрбер йортның үзенең җаны бар. Догалы, намазлы йорт җансыз була алмый. Үзең дә күреп торасың. Кайбер йортка килеп керсәң, анда синең бер минутта торасың килми. Тизрәк чыгып китәсең килә. Ә кайсы бер йортта җанга рәхәт. Ул нигездән тора. Нигездә иманлы кеше яшәсә, йорт нурлы, җанлы була. Шуңа күрә яшәү дәврендә тыелганнарыннан тыелып, намус белән яшәү кирәк. Тавыш гаугалы нигездән фәрештәләр чыгып кача. Күңелең кара икән, изгелекнең ни икәнен белмисең икән. Көнче, кара эшле кеше икәнсең. Синең укыган намазыңнан, тоткан уразаңнан ни файда? Аны Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә барыбер кабул итми. Кеше рәнҗетмичә яшәргә тырышыгыз, уланнар. Әнә, әби-бабаларыбыз турында әледән ничек яратып, мактап искә алалар. Сез дә нәселгә тап төшермичә, матур итеп яшәргә тырышыгыз. Эй, әти җаным, кайларда гына йөрисез икән инде сез? Әнием, энеләрем ни хәл икән? Бу хакта кайлардан гына белим. Әллә мине айырып калдырып, дөрес эшләмәдегез инде. Ни күрсәк тә бергә күргән булыр идек. Сибир салкыннарына да,
чебен ширкиләренә дә түзәр идем әле. Булай, билгесезлек. Таң аткач ни булачак дип уйланды кыз. Бу Закир дигән абзый ниндиерәк икән? Булай үзе миһербанлы әдәмгә охшаган. Хатыны гына әллә нинди. Кеше сыймый торган кеше. Нәфисәгә коры киемнәр биргәндә дә йөзенә елмаю әсәре чыгармады. Зур чынаякка мәтрүшкәле чәй әзерләп куйган үзе. Нәфисәнең арып-талып йокыга киткәнен күреп уятып тормаган. Эчелмәгән сөтле мәтрүшкәле чәй өстенә аксыл крән элпә капланып суынган. Кызның өстенә кемдер юрган япкан. Нәфисә буларның берсен дә белми. Бер уянмыйча йоклаган. Әле уянып киткәч тә үзенең кайда ятканын исенә төшерә алмый аптырап бетте. Салкын чәй ичеп алгач, мәгънәле кешеләр икән дип уйлап куйды Нәфисә. Күзенә йокы эленмәде. Акрын гына торып басты да, тәрәзә янына килеп, калын төнге пәрдәләрне күтәреп, урамга карады. Урамнар да авыл урамнары кебек түгел, якты. Ара-тирә ялкау гына этләр өргән тавышлар ишетелә. Әнә, тарантас дисәң тарантас түгел, әллә ниткән каплаулы арба җигелгән ат узып китте. Бик үк тигез булмаган таш урамның төнге тынлыгын бозып, дыңгыр-дыңгыр тәгәрмәч тавышы ишетелде. Хуҗаларның эте уянып бер-ике тапкыр гына һау-һаулап, ризасызлык белдереп, ялкау гына өреп алды да тынып калды. Озак басып торды кыз тәрәзә кырыенда. Бу аңа таныш булмаган бөтенләй башка дөнья. Билгесезлек, ятимлек. Иртәгә нәрсә булыр? Кайда яшәр? Нинди акчага тормыш көтәр? Белми. Солтан Гәрәй аны эзләп көлешкә килгәндер. Нәфисәне таба алмагач, кире алан суга таба, туктаусыз яңгыр сибәләп торган караңгылыкка таба атлагандыр. Нәфисәнең үзенең дә бер генә дә китәсе килмәгән иде. Көндезләрен чыланда бикләнеп яшәгәндә дә кыз бер нинди кыенлык сизмәде. Анна түтидән китап сорап алды да, чыланда кечкенә генә тәрәзәдән саркылып кергән яктылыкта китап укып утырды. Китаплар урыс телендә булып, күп сүзләренең мәгънәсе аңлашылмаса да, ул укуын дәвам итте. Ташламады. Әтисе аңа гарәп имләсе белән бергә урыс хәрефләрен дә өйрәткән иде. Кызым, дөнья булгач кирәге чыгар. Белемле булу бик кирәк. Белгән һөнәрнең зыяны тими аның диюе хак булган икән. Нәфисә шулай китап белән матавыкланып, кыска көзге көннәрдә кич җиткәнен сизми дә кала иде. Әле аның өстенә Анна түтинең йон эрләп утырганын күреп, "Давай я" дип, йон бәйләгән кабасын сорап алды да, әнисе өйрәткәнчә нечкә генә итеп йон эрләп утырды. Анна түтинең осталыгы җитеп бетмиме? Әллә вакыты тарга ашыгамы? Эрләгән җепләре калын, тигезле-тигезсез, кайбер урыннарында җепкә әйләнеп бетә алмаган йоннары кабарып-кабарып тора. Нәфисәнең нәфис кулларында исә ырчык шундый да матур итеп зырылдый. Нәзек җепләр озын матур бармак араларыннан агып чыгып, ырчыкның уртасына тип-тигез итеп җыелалар. Яков агай күзлек читеннән генә кызны күзәтә икән. «Ай, Нафиса, как хорошо ты придешь! Можно подумать, что ты всю жизнь только этим и занималась. Татары очень трудолюбивый, чистоплотный народ. Вот почему я и люблю татар», дип, кызның күңелен күтәреп җибәрде. Анна түти дә шаккатып Нәфисәнең иңнәреннән сыйпап үтте. «Да, Нафиса, ты молодец. Не зря султан влюбился в тебя. Он себе хорошую спутницу по жизни нашел. Будьте счастливы», дип мактады. Әле шул йомшак язгы сузма җоннан эрләнгән җептән Анна түтигә беләзек турыларын телле-телле итеп бияләй дә бәйләп биргәч, «Нафиса, научи меня, как ты это делаешь», дип, хатын кич буе нечкә генә итеп йонерләргә, нәфис җептән шулай телле итеп бияләй бәйләргә өйрәнде. Нәфисә 10 көннән артык көлештә яшәп, урыслар тормышына да ияләшә төште.
Чыланның кечкенә тәрәзәсеннән моңарчы ул күрмәгән кыска аяклы, кечкенә кәкре койрыклы, әллә ниткән ямьсез борынлы 7 дуңгызны күзәтеп утырды. Буларны ничек ашыйлар икән дип аптырады. Алар пычрак сазлыкта рәхәтләнеп ауныйлар. Үзләре вак-вак атлап, бер-бер сортыннан Анна түти чыгарып салган ризыкка таба йөгерәләр дә, борыннары белән әллә ниткән мырык-мырык дигән тавышлар чыгарып, шәшә-шәшә ашыйлар. Ә калганы нәкъ алан судагыча. Иртүк торып сыер савалар, малтуар карыйлар, каз-үрдәкләр ашаталар. Шундый ук тормыш. Тик башкачарак. Тәрәзәләрдә оппак пәрдәләр түгел, шәшәкле тукымадан тегелгән, бер генә якка җыела торган шаршау кебек әйбер. Стеналарда кошагалар да, кызыл башлы сөлгеләр дә юк. Бер почмакта әллә ниткән икона дигән әйбер тора. Шуңа шәм яндырып куялар да, тезләнеп, Господи помилуй дип, 4 почмакларына төртәләр. Мишләрен дә оппак итеп агартмаганнар. Җәкәү агай мич каршына килеп утыра да, авызына әллә ниткән трубка кабып, аңа чырадан ут элендерә. Аннары мул итеп төтен чыгарып тәмәке тарта. Озак итеп тарта да, булып ютәлли башлый. Шулай ютәллисе булгач, ул төтенне ник суырырга кирәктер инде? Моны кыз аңлый алмый аптырый. Булар нигәдер урамда йөргән аяк киеме белән өйгә кереп, идәнне таптап изеп йөриләр. Идәннәре җир төсендә. Анна түти аны пыча чырагы белән башта кырып пычрагын җыя, аннан соң гына юып чыгара. Хатыны юып алуга, Җәкәү агай шүшинкәсе белән тагын кереп тапты. Ник ул аяк киемен салып кереп булмый микәнни? Аптыраш. Нәфисә үз иләрендәге чисталыкка өйрәнгән кыз бер көнне Анна түти кулыннан мунчаласын алды да, давай я дип, төн буе әллә ничә чиләк суны алыштыра, идәннәрен юып чыгарды. Идән алан судагы шикелле аксыл сары төскә кереп бетә алмаса да, өйдә һава алмашынган кебек булды. Сасы тәмәке исе дә кимеп китте. Ә иртән йокыдан торуына, идәндә кап-кара итек эзләрен күреп исе китте кызның. Әтисенең кеше хезмәтен санларга кирәк. Менә минем кызым ничек булган? Бөтен өйне ялт иттереп куйган дип, аяк киемнәрен салып, аппак йон ыек башлардан суккан паласлар өстеннән акрын гына атлап йөрүен күз алдына китерде дә, бит очларын чыкрайтып, үз алдына елмаеп куйды Нәфисә. Рәшит Ташбаш онытылып китеп аяк киеме белән өйгә керсә, әтисе малайның маңгаена чиертеп алыр иде. Матчаның бер почмагында сыек чыбык тора. Аны һич кайчан кулланганнары булмаса да, Рәшиткә һәр даим искәртеп торалар. Тыңламасаң, әнә күр янәсе. Ул чыбыкның тәмен татып карарсың. Шул рәвешле кыз инде бу тормышка да ияләнеп килә иде. Чөнки кыска гына көн үтеп китә дә, кич җитә. Бу кичләр Солтангәрәйле, бөтен кыенлыкларны оныттыра торган сихри төннәр. Пыскып сибәләп торган көзге яңгырлар да Солтангәрәй кычагында, ышыкта, үзенә күрә шул кычакның җылылыгын арттырып, туктамый явалар сыман. Алан суда булса, мондый иркенлек булыр иде микән? Әти-әнисе, кызым кеше теленә менә күрмә, бер абруеңны җуйсаң, биттем диген. Намусыңны югалта күрмә дип тукып тордылар. Ә монда исә урыс кызларын татар кызлары кебек бик тар кысаларда тотмыйлар күрәсең. Төннәрен егетләрнең кызларының җыр тавышлары яңгырап тора. Хуҗалар да Солтангәрәй килгәненә сүз әйтмиләр. Күрмәмешкә, белмәмешкә салышалар. Нәфисә егеткә, бар кайт инде, кайтыр юлың ерак дисә дә, үзенең егеттән аерыласы килми. Солтангәрәйнең үзе янында озаграк торуын җаны тәне белән тели. Алар вакыты белән озак кына сүзсез утыралар. Икесе дә үз уйларына чумып, бу ләззәтле кичләрнең тиздән бетәчәген, кытылгысыз аерылу минутларының килеп җитәчәген уйлап газапланалар иде.
Караңгы тәрәзәләрдән төнге Казан урамына карап торганда, менә шулар турында уйлады кыз. Солтангәрәй соңгы килүендә: "Иртәгегә кадәр җаным, алай түгел инде, тиздән таң атар, бүген кичкә килермен" дигән иде. Тик Җәкәү агай кызны иртән иртүк, әле кызның керфек очларына йокы эленгәнче үк уятты. "Вставай, доченька, мне плохую новость передали. Дядю твоего в Узбекистане убили, а здесь тебе оставаться нельзя. Наверное, заметили и доложили, что у нас кто-то живет. Надо уезжать. Не дай бог к нам с обыском придут. Через полчаса тронемся. Потеплее одевайся. Дождь во дворе" дип, кеше якка чыгып китте. Нәфисәнең үзәге өзелде. Бәхилләшә алмады Солтангәрәй белән. Югыйсә йөрәге нидер сизенгән иде ләбаса. Ул акрын гына күн диванга килеп ятты да, коты чыгып, куркып, иртәне көтте. Аны алдан нинди тормыш көтә? Алда билгесезлек, өметсезлек, чарасызлык иде. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Закир янында җәйрәп йоклап яткан хатынының симез кулларын үзенең җилкәсеннән алып куйды да, торып, аягына йомшак башмакларын киеп, аш су бүлмәсенә үтте. Кичәге табак савытлар юылмаган. Совет власте килгәч, асрауларын шунда ук чыгарып җибәрделәр. Ә хатыны Мәүлия, иске татар бистәсенең бай сәүдәгәр кызы, эш рәте белеп үсмәгән. Шуңа күрә өйдә рәт-чират юк. Закир әллә нәрсәгә генә хатыныннан суынып бара. Атлап йөрүләренә, май баскан гәүдәсенең сырланып торуларына, йокларга яткач, мыш-мыш килеп үзенә сарылуына ничектер чирканыбрак карый. Өйләнгәндә дә яратып өйләнмәде ул. Әти-әниләре Закирга кәләш сайлаганда, яучы карчык Заһирә бөтен иске татар бистәсенең кияүгә чыгарлык кызларын барлап чыкканнан соң, Мәүлиягә тукталды. Кыз инде 20-дән узган, Закирдан 2 яшькә өлкәнрәк. Шулай да әти-әнисе, утырган кыз турулы, урын җире корулы дип, кызның артыннан ияреп киләсе мал-мөлкәтен уйлап, улларын Мәүлиягә өйләндерергә ният иттеләр. Закирның: "Ул кыз миңа ошамый бит, әткәй, яратмыйм мин аны. Ничек торыйм мин аның белән" дигән сүзенә әтисе: "Торырсың, байлык ялаштыра, хәерчелек талаштыра ул" дип кырт кисте. Гөрләтеп туй итеп, сәүдәгәр кызы Мәүлия белән тормыш башлап җибәрде Закир. 2 катлы, чарлаклы, зәңгәрле аклы төсләргә буялган бай йорт никтер егетнең җанына ятып бетмәсә дә, тук җитешле тормышка ияләнде. Асраулары саба якларыннан килгән Өмме Гөлсем барында да ярый иде әле. Өй җыелган, ашарына пешкән. Ләкин асрау тотарга ярамый башлагач, тормышның тәмам рәте китте. Мәүлиясе дә эшсезлектән интегеп, бистәдә яшәүче үзе шикелле бай кызлары белән бер-берсенә кунакка йөрешеп, табындаш булып күп утыруданмы, әллә әнисе кебек нәселдән килгән тазару шире бар идеме, ит бүкәненә әйләнде дә куйды. Кичә Яков әшнәсе белән ияреп килгән сырма өстеннән кажан кигән Нәфисәгә әллә ни игътибар итмәсә дә, сырмасын салдыргач, кызның өзелеп торган билен, зифа буен, чулпылар таккан озын кара тылымнарын күреп, авызыннан "Субханалла" дигән сүзнең очып чыкканын сизми дә калды. Кашларына кадәр тиеп торган кирпекләре, моң сагыш тулы кара күзләре, уймактай авызы, уңайсызланып кына елмайганда бит урталары чыкраеп торган оппак йөзе, йокларга яткач та Закирның күз алдыннан китмичә аптыратты. Урынга ятар алдыннан гаҗизләнеп, арып, үзе дә сизмичә йоклап киткән кызның өстенә юрган япканда, аның самими, сәдә йөзенә сокланып карап торды. Йокы бүлмәсенә кергәч, оппак шелтәрле йокы күлмәге кигән бишәсенең сарылуына коры гына: "Бәйләнмә зинһар җаным,
Мин бүген шул кадәр арыдым, тәмам тетелеп беттем. Җеп үзәр хәлемдә калмады. Әйдә, иртәгә назланырбыз дип, Мәүлиянең дерелдәп торган биленнән сыпырганда итте. Синең шул булыр инде. Эш дип, хатының турында уйлап та карамыйсың. Мәүлия күзләрен яшьләндереп, икенче якка әйләнеп ятты. Нинди сүз сөйлисең, бәгырем? Арыдым дим бит. Шундый арылды. Мин бит тормыш куам, акча эшлим. Үзең беләсең, әтиең мал артыннан куарга кирәк диде, колак итемне ашап бетерде дип, хатынын юатыйм дисә, Мәүлиясе паф-паф итеп йоклап та киткән. Аның ишеленгән гәүдәсе бер күтәрелеп, бер төшеп, Закирның әрнеп торган җанын гасабиландыра, ачуын китерә. Закир да Мәүлиягә артын куеп ятты. Күзенә йокы эленмәде. Инде ничә ел яшиләр? Ичмаса балалары да юк. Шул нарасыйларга сөенеп яшәрләр. Тормышларына мәгънә өстәлер иде. Инде аерылышыр дәрәҗәгә җиткән чагында бабасы әйтте. Әле монда кемдә гаеп икәне билгесез. Бәлки син, кияү балакай, үзең орлыксыздыр. Минем җиләктәй кызым синең аркаңда интегеп баласыз яшидер дип, Закирның әрнеп торган яралы йөрәгенә тоз сипте. Әйе, җиләк, тәмам өлгереп ширегән җиләк. Син үзең минем хатыннан да юанрак әвен кочаклап яткач та, мине гомер бакый шулай яшәр дип уйлыйсыңдыр. Әле мин түзгәч тә син бит, бабай, үзең читкә йөрергә дә күп сорамыйсың. Вакыты җитәр, безнең урамга да бәйрәм килер дип уйлап куйды Закир. Менә ул теләгән, ул көткән кыз бүген үз аяклары белән Закир өенә килеп керде. Һәм ирне алгысытып, әллә нинди ләззәтле, инде күптән онытылган хисләр уятып, аны йокысыз калдырды. Ул күрше бүлмәдә, моннан 2 генә адымда, күптән нуры сүнеп, җансыз калган зиннәтле йортларына нур кабызып йоклап ята. Закир, Нәфисә йоклаган бүлмәгә кереп, кызга тагын бер генә тапкыр күз сирпеп алырга күпме генә талпынса да, кермәде. Үзен тыйды. Закир Нәфисәне үзләренең ишек алдында кечкенә генә, җыйнак кына йортта яшәп ятучы ялгыз Хәлимә карчыкка фатирга кертү турында алдан белешеп куйган иде. Хәлимә карчыкның ире Гайнетдин күп еллар элек вафат булып, бердән-бер улы Габдулла Мәскәү марҗасына өйләнде дә, яшәргә шунда күчеп китте. Инде монда бик сирәк кайта. Әнисен күпме генә үз янына күчеп килергә үгетләсә дә, карчык сүзендә нык торды. Инде күпме яшисем калгандыр? Анда үлеп калсам, минем җәсәдемне Казанга чаклым кем сөйрәп йөрсен? Минем гомер иткән ирем янында, яңа бистә зиратында ятасым килә. Алла сакласын. Синең хатының дуңгыз итеп пешерә торган савыт-сабада ашарга пешереп, инде үләр вакыт җиткәч, укыган намазларымны, тоткан уразаларымны юкка чыгартыр. Үзең генә тора күрмәскәвеңдә дип кырт кисте. Малайы файдасы юклыгын аңлап, башка үгетләп маташмады. Ләкин чәй шикәреннән, тәм томыннан өзмәде. Һәр даим посылкасын, я булмаса, Казанга кайтасы танышлары аркылы күчтәнәшен җибәреп торды. Закир элек сөйләшеп куйганча Хәлимә карчыкка кереп, фатир турында исенә төшерде. Инде 80ннән шактый узган әби тыны көне бетеп сөенде. И Закирҗан балакаем, керсен, керәгенә күрсен, миңа иптәш булыр. Идән сәкеләремне юып торса, кибеттән ипи сөтен алып кайтып бирсә, мин бик риза булырмын дип, Закирны ишек төбенә чаклы затып куйды. Нәфисә өйдәгеләр турып йөри башлагач, акрын гына торды да, юрганын төреп куеп, хуҗалар янына чыкты. Аның өстендә 5 Нәфисә сыярлык халат иде. Ул аны үзен уратып алып пута белән бәйләп куйган. Ләкин халат астыннан да зифа буе беленеп тора. Кызның зифалыгын калын халат та боза алмаган. Ул кыяр кыймас кына «Исәнмесез?» дип исәнләште. Закир диванда гәҗит укып утыра иде.
Нәфисәне күргәч, сөйкемле генә итеп йылмайды. Тордыңмы, сеңлем? Кичә шәйдә эчмичә йоклап киткәнсең. Үз киемнәреңне киптіріп куйдык. Кейін дә ашап эчеп алырбыз. Мәүлия апаң йомшак күмәчкә сөткә дип чыгып киткән иде дип, кызга киемнәрен китереп бирде дә, аш бүлмәсенә кереп китте. Кыз юынып, киенеп, чәчләрен тарап чыкканда, ахух килеп, Мәүлия кайтып керде. Кулында 3 литрлы алюмин бидон, үргән җәтмәс яткыда аппак күмәч. Нәфисәгә карап салкын гына: "Әйдә, чәй эчәбез", диде. Тавышында кытып бозлары салкынлыгы. "Тәмам туйдырдыгыз, чыгып китегез" дип әйтми генә. Кешедән арыгандыр инде. Килүчеләр күптер дип уйлап куйды кыз. Икәүләп аш-су бүлмәсенә үттеләр. Закирҗан кызга яратып карап алды да: "Әйдә, утыр. Ашап эчеп алгач, мин сине фатирга урнаштырам. Аннан соң эш мәсьәләсен хәл итәрбез" дип, Нәфисә кырыена терәткеле йомшак урындык китереп куйды. Нәфисәнең читтәге өстәл кырыенда йөелеп торган юылмаган савыт сабаны күреп, мин башта табак савытларны юып куйым диюенә усал гына итеп, үзе юар, диде. Нәфисәгә әнисе: "Кызым, ашаган табак савытны вакытында юа торган бул. Юылмаган савыт саба авыру, шир теләп тора ул. Бигрәк тә кичтән иртәнгә калган юылмаган савыт сабаны җеннәр җыелышып ялыйлар икән" дип әйтер иде. Калада кызык икән. Нишләп кенә бетәргә кирәк бу дилбегә буе көн озынлыгында, шул тәлинкә кашыкларны да юып куймагач. Ашап эчеп алгач, алар киенеп, Хәлимә карчык фатирына керергә җыендылар. Нәфисә төенчегеннән әнисе теккән, гәүдәсенә килешеп сыланып торган зәңгәр су кара пәлтәсен алып кигәч, кичәге сырма өстеннән кажан элеп куйган карачкыдан менә дигән сылуга әйләнде дә куйды. Закирҗанның йөрәге тагын кысып-кысып сулкылдап алды. Субханалла, кайларда гына үсеп буйга җиткән бу кыз бала. Авыл кызларында булмый торган ниндидер бер зыялылыгы, затлылыгы, сәдәлеге бар. Әллә ниткән шунда нур чәчеп, үзенә тартып тора. Хәлимә карчык аларны гөр килеп каршы алды. "Әйдүк, кызым, әйдә, түргә уз. Мактап йөрисең икән, әле чәем кайнап кына чыкты. Закирҗан улым, әйдә син дә эсләреңне сал. Менә аягыңа улымнан калган җылы башмак бар, шуны ки. Беренче яташ булгач идәнебез салкын. Кызым, синең аягыңда йоныйык баш икән, ансы яхшы. Аякларны салкыннан сакларга кирәк. Яшьли салкын тидерсәң, картайгач сызлап интектерә ул аяклар" дип, аралашуга интеккән карчык бер туктаусыз сөйләнде. Кыстый-кыстый чәй өстәленә утыртып, күпереп пешкән кыймакларны кунаклар алдына этеп куйды. "Әйдәгез әле, тартынып утырмагыз, ашап эчеп утырыгыз" дип, туктаусыз кыстады. Нәфисәгә шундый рәхәт булып китте. Хәлимә карчык Фәгыйлә әбисе кебек тәмле телле, тулы гәүдәле, яше 80-нән артса да хайран җитез иде. Тик аяклары сызлап начаррак йөри икән. Закирҗанны озаткач, Нәфисәнең: "Хәлимә түти, минем инде 2 көн рәттән намаз укыганым юк. Әгәр син рөхсәт итсәң, мин намаз укып алыр идем. Сездә кыйбла кай тарафта икән" диюенә, карчык язгы кояш кебек балкып йылмайды. "Әй, балакаем гынадырла, рәхмәтләр яусын сиңа. Алларыңа рәхмәт фәрештәләре чыгып, 7 буыннан 70 буынга кадәр булган нәселеңне тәмугытларыннан саклап торсыннар. Нинди кызлар бар икән бит әле дөньяларда. Минем генә улым күзле бүкен, Мәскәү марҗасына өйләнеп хараплар булды. Ник соң син, кызым, безгә алданрак килмәдең? Киленкәем генә булган булыр идең" дип каударланып, Нәфисәгә үзенең инде тезләнеп тора-тора сәҗдәгә китә торган урыннары тузып беткән намазлыгын, хөрмәт эшеннән җипкә тезелгән, тарта-тарта шымарып беткән тәсбихын сузды. "Кыйбла әнә теге тарафта" диде Нәфисәгә, ишеге алма бакчасы ягына карап торган кечкенә бүлмәне күрсәтеп. "Шушында торырсың, кызым. Улым бүлмәсе. Тәрәзәсе дә ачыла.
алма бакчасына чыга торган кичкенә генә ишеге дә бар. И җаным, яз көне алма чияләр чәчәк атканда мондагы матурлык, хуш ис. Улым шундый ярата торган иде бу бакчамны. Китеп барды шул, әллә кайларга китеп улакты. Инде картайдым. Бакчабызны карар кеше дә калмады. Әйдә ярар, күп сөйлим бугай. Иркенләп намазыңны укы дип, өсләре пыяла ишекне ябып куйды. Нәфисә курка-курка гына кергән бу йортта үзенең әбисен очраткан сыман булып, күңеленә рәхәт бер җылылык тулганын тойды. Я Раббым, әти-әниемнән аерылып, канатлары кайрылган ялгыз каз бәбкәсе кебек калган идем ләбаса. Алансу дигән авылдан башка урыс кешеләре яши торган нинди матур Көлич авылы да бар икән. Әтисе юкка гына әйтмәгән. Балакаем, кешеләр арасында да төрлеләре бар. Яхшысы да, начары да. Аллаһы Хак Тәгалә шулай яралткан. Яхшы кешене яралтканда, менә бу кешедән үрнәк алыгыз. Ә начар кешене яралтканда, монысына карап гыйбрәт алыгыз. Андый булмагыз дигән. Әнә бит, Көличтәге марҗа хатыны Анна Түти нинди әйбәт кеше иде. Әҗәкәү абыйны әйткән дә юк. Закирҗан абый, Хәлимә Түти нинди кешеләр. Мәүлия апа гына әллә нинди инде. Анысы ярый, үзе беләдер дип, намазына утырды. Себер юлларына чыгып киткән әти-әнисенә, туачак кыз балага, нигәдер әнисе аны кыз дип уйлый. Инде исемен дә Әминә дип уйлап куйдылар. Нәни Сабыйга, энеләренә, үзбәк якларында һәлак булган бабасы әйтмешли, ата Бәлшәвик Гыйниятулла абысының рухына, әби бабасына, юлларында очраган Анна Түти белән Җәкәү абыйга, Хәлимә Түти белән Закирҗан абыйга саулык теләп, бик озак итеп дуга кылды. Намазын тәмамлап, олы якка чыгуын көтеп утырган Хәлимә карчыкның: "Кызым, фарызын гына укымадың ахрысы, озак укыдың. Юлда калган намазның фарызын гына укысаң да, Алла кабул итәрмен" дигән дип әйтүенә. Әти-әниемә, туганнарга саулык теләп, озаклап дуга кылдым Хәлимә Түти. Аннары миңа булышкан урыс кешеләренә дә саулык теләп дуга кылдым. Алай ярый микән ул, дип сорады. Эй, кызым, нишләп ярамасын? Ярый, бик ярый. Әйбәт кешеләргә нигә дуга кылмаска? Барыбыз да бер Алла бәндәләре. Барыбыз өчен дә Алла бер. Бары тик диннәребез генә төрле. Менә мин сине Коръән укырга да өйрәтермен әле. Тик кешегә генә әйтә күрмә. Үзем дә намаз укыйм дип ычкындыра күрмә. Башкайларыңны өтермәндә чиртерләр. Әллә ниткән булгавыр заманнарга калдык, кызым. Көн сайын мин белгән кешеләр арасыннан да берәр кешене алып китеп юк итәләр. Сакланганны саклармын дигән Аллаһ Тәгалә. Сак була күр. Хәлимә Түти, мин Коръән укый беләм. Әтием өйрәтте. Ясинне яттан укыйм. Хәлимә карчык бу сүзгә шак катты. Субханалла, тик бу турыда кешегә сөйли күрмә. Хараплар гына булырсың, кызым. Кемнәр генә үстергән мондый тәүфиклы кызны? Бәхетең була күрсен. Аннары Нәфисәгә мендәр, юрган, аппак итеп юып үтүкләнгән җәймәләр бирде дә: "Кызым, миңа фатир өчен түләмәссең. Идән сәкеләремне юып, сөтен, майын, каймагын, күмәчен алып кайтып торсаң, шул җитәр. Улымда булышып тора. Алла теләсә, икебез матур гына ипле генә яшәп ятарбыз. Бердә курыкма, минем ахирәтләремнең балалары бар. Алар Казан тормышы белән таныштырырлар, кибетләрнең кайда икәнен күрсәтерләр. Башта гына читен ул, Алла бирса күнегерсең" дип, үз бүлмәсенә кереп китте. Нәфисә исә күңеле күтәрелеп, чиләк белән җылы су, чүпрәк алды һәм сөенә-сөенә бүлмәсен җыештырырга тотынды. Иң башта тәрәзәләрне ялт иттереп ялтыратты. Күптән кеше кулы тимәгәнгә суқыр күзләр шикелле тоныкланып калган тәрәзә пыялалары сүрән генә көзге кояш нурларында гөлт итеп кабындылар. Кыз пәрдәләрне салдырып сабынлы суга җибетергә салды да,
шкафтагы чынаяк тәлинкәләрне юды. Әби, әйдә төшке аш ашап алыйк дип чакыра кергәндә, бүлмә эче ялт иткән. Бөтен нәрсә үз урынына куелган иде. Субханалла! Кулларыңнан куан кызым, бигрәкләр уңгансың булгансың. Күзләрем генә тимәсен, диде ул сөенеп. Хәлимә карчык белән Нәфисә шулай матур итеп, бер-берсенә иптәш, ярдәмче булып яшәп киттеләр. Әнисе белән киткән җылы назны кыз үзенә чит ят булган. Ләкин таянырга, сирен сөйләргә кеше таба алмый интеккән. Алансудан әллә ничә чакрым ераклыкта яшәп яткан Хәлимә карчыкта тапты. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Яз да җитте. Инде бәрәңге бакчаларындагы заннарда иң беренчеләрдән булып кояшның назлы җылысын тоеп, ачык яшел әрекмән, сукыр кычытканнар уянып, борын төрттеләр. Кыш буе мыр-мыр килеп бөгәрләнеп, мич буендагы киез җәелгән эскәмиядә иркәләнгән йөнтәс койрыклы мәче дә урамга чыгып, язгы кояшта җылынган иске нигез туфрагына сузылып ятты. Күңелләрдә алда тормыш яхшырыр, гел генә булай булып тормас дигән өмет уятып, һавада сабан тургайлары моң түгә. Ай, бу язның күңелләрне җилкетә торган гаҗәеп ямьле сихри иртәләре. Инде каядыр бөреләргә посып кышлаган күбәләкләр дә уянган. Мал абзарларында азык җитмәгәнгә түбәдән төшергән күгәргән саламны парландырып, аз гына көрпә салып булгаткан башак ашап җан асраган, тиздән сахраларга, болыннарга чыгарбыз дип, сыерлар, сарыклар, ялантау буена, яшел хәтфә үләннәргә борын төртүне өзелеп көтеп, тынгысызлана башлаган чак. Малайларны тиздән әниләре иртән-иртүк йокыдан уятып, ипиләрен, кәгазь бөкеләр белән бөкеләнгән шишәдәге сөтләрен нәни капчыкларына салып, көтүгә чыгарга әзерлиләр. Күкне иңләп, каңгылдый-каңгылдый, кыр казлары кайта. Кыр казларының башта сагышлы, моңсу авазлары ишетелгән сыман була. Юк, бу авазларны әле кеше ишетми. Иң элек аларны сәке асларында ысылдап, үрелеп малай кызларның аяк балтырларын тешләп интектергән. Йомырка басып бәпкә чыгарып утыручы ана казлар гына ишетә. Ерак кардәшләренең кыйгак, менә без янә туган якларыбызга кайтып киләбез. Сагындык, бик сагындык дигән сөенечле моңсу авазларын әллә нинди эчке бер сиземләү белән тоеп, утырган җирләреннән йөрәкләре алгысып, ерак туганнарын каршылап кыбырсыналар. Аларның ниһаять бәби чыгарып, тал песие шикелле яшькелт сары йомшак бәпкәләрен тезеп, мактанып урамга чыгуларын түземсезлек белән көткән ата казлар, сагышлы сагынулы авазлар чыгарып очкан кыр казларының куанып исәнләшеп, менә без дә сезне сагынып кайтып җиттек, кыйгак, аралар һай ерак дигән сәламнәрен алып, күңелләрендә очу дәрте уятып, үзләренең дә һаваларда очкан чакларын сагынып, очмак булып, канатларын кагынып каңгылдашалар. Тик күкне иңләп оча алмагач, нәүмизләнеп, кыр казлары күздән югалганчы башларын кыйгайта карап калалар да, йомырка өстендә утырган парларына ярый әле дөньяда сез бар дигәндәй тынычланып, хуҗалары ат тизәгенә кушып пешергән бәрәңге кабыгын болгатып биргән җимнәренә таба юнәләләр. Аларның өметләре зур. Тиздән, бик тиздән, менә нинди уңган, кадеремне генә бел. Мин сиңа яшькелт сары йомшак уллар кызлар алып кайттым дип, ай буе сәке астында караңгыда утырып тәмам алҗыган ана каз, башын горур тотып, каңгылдап, ишек алдында күренер. Соңыннан бал итәкләрен ыштан бөрмәсенә кыстырган, каз бәпкәләренең чыгуын дүрт күз белән көткән,
Йомыркалары шәберчек түгелме? Бәбиле булса, томаланып үлмәгәнме дип җылы суга салып типтереп карап, каз бәбкәләре барысы да бер көнне чыкмаганга, чыккан берсен иске бүрек ишенә салып, җылы мич башында тотып, күкәй ишеннән борынлап чыга алмаганнарына булышып, томшыкларын чыгарганнарына авызларында җыелган төкерекне йоттыра көткән әбиләр, хатыннар, дөнья бетереп пипелдәшкән каз бәбкәләрен әле яңа гына борынлап баш төрткән бәбкә үләнле, кояшлы ишек алларына чыгарырлар. Аларны күргәч, әти-әниләренең сөенүе, ай буе парын зарыгып көткән ата каз тик торганда тыпырдап биеп алыр. Ана каз исә үзенә бер төрле сагышлы һәм сөенечле итеп каңгылдап, канатларын шап-шып итеп кагынып алыр да, куштан хатыннар сыман ата каз тирәсендә бетерелә башлар. Ел да шулай кабатлана. Ел да шулай казлар күзләрен ялгыз калулары турында уйламыйча, уйлый белмәүләре белән бәхетле булып, бәбкә чыгарып үстерәләр. Инде гөрләвекләр кыш буе җыелган чүп-чарны үзләре белән ияртеп алып киттеләр. Басудагы кар эреп, күч булып авылга төште дә, бичуралар абзары аркылы үзе белән сарай кырыйларына терәп куйган көрәк сәнәкләрне дә ияртеп алып китте. Һәм Мулла Юсуфлар янындагы канау тулып ташыды. Кукан шамилләренең ишек алды елга кебек тулды. Кешеләр барасы җирләренә агач басмаларга басып, сикерә-сикерә генә чыга алдылар. Җир сафланып, уянып, нәрсәдер көтеп, сагайып тынып калды. Инде тиздән чәчүгә төшәрләр. Уҗымнар туган якның назлы җилен тоеп, Аллага шөкер, исән-имин кышны чыктык дип сөенеп, яшел хәтфә булып, күз күреме арада талгын гына тибрәләләр. Тереклек яратылганнан бирле шулай булган. Һәм шулай булачак. Гасырлар алышынган, буыннар алышынган. Кыш артыннан яз килмичә калмаган. Язгы кояштан уянган җирнең йөрәк тибешен тамырлары белән әллә кайчан тыйган агачларның кәүсәләре буйлап аккан яшәү дәрте, шифалы, бәрәкәтле сутлары ботакларына барып җитеп, бөреләр шартлап ачылып, яшькелт яфраклар хасил булыр. Әллә кайларга ялан аяклап йөгерәсе, әле җылынып та бетмәгән җирне аяк табаннары белән җылытып, аргамаклар кебек чабасы килә. Их, кулларыңны канат итидең дә, зәңгәр күкләргә күтәрелеп, болытларны телем-телем итеп телеп өчидең. Очар кышларга, күбәләкләргә бирелгән канат әдәм баласына бирелмәгән. Очу дәрте бирелгән. Очу әмәле, канатлар юк. Шамил әле очлары гына күренә башлаган әрекмән кычытканнарны өзеп, уч төбенә салды да, инде шактый исәйгән йолдызга сузды. Тай төкле йомшак иреннәре белән малайның уч төбен кытыклап ялмап алды. Һәм яшел сусыл үләнгә ымсынып, күгелҗем күзләрен малайга төбәде. Юк шул әле, бер атнадан җиләге белән җыярмын, әлегә юк дип, малай тайның маңгайыннан сыйпап куйды да, иләренә кереп китте. Тиздән сабан туй җитә. Куканны әзерли башларга кирәк. Кыш буе мал абзарында ялыгып яткан чабышкының аякларын ныгытырга вакыт. Әтисе кичә кичен әйтеп куйды. Улым, вакыт. Малай үзендә дә яз белән бергә очыш дәрте. Кыш буе йокымсырап яткан, ашкынып, тымырылып чабасы килү хисен тоеп, өйгә кереп китте. Чырайына төшкән яз җылысыннан кукан, әле генә йокысыннан уянган кебек, хәтеренә узган еллардагы сабантуйларны исенә төшердеме?
мөкәммәл сылу, зифа гәүдәсен калтыратып, кешнәп җибәрде. Яз җиткән ләбаса. Назлы җил аның кояш нурларында йылкылдап торган карасу җирән ялларын тарый. Чабыш дәртен тоеп, атның җаны үрсәләнә. Алгысына. Тиздән, бик тиздән ул тояк асларында ычкыннар уйнатып, өстендәге үсмер малай Шамилнең җаны тәне белән бергә кушылып, бер бөтенгә әйләнеп, суырылып, таштау әрәмәләре ягыннан нырсы урманнарын урап, үзе белән рәттән чапкан юртакларны узып, ярышта беренче булып килер. Ул тәнендәге һәрбер теге, һәрбер күзәнәге, аяк астындагы җирнең тымызык җылысы аша сизә. Бу яктагы чаптарларда гарәп илләренең кымлы сахра, шүл җилләрен Алансуга алып килгән Кукандагы кебек ыспайлык, нәзакәтлелек, дәрт юк. Менә шуны тоя Кукан. Һәм нәзек, ак ыек баш кигән аяклары белән түземсезләнеп, биегәндәй тыпырдап ала. Күңелләрдә яшәү дәрте уятып, тургайлары, назлы җилләре белән Алансуга яз килә. Ниһаять, чәчүгә төшәр вакыт җитте. Күтәрәмгә калган атлар алдына яңа гына борынлап чыккан яшел үлән салыр вакытта җитәр. Сабанга төштеләр. Сыерларны, үгезләрне һәм аягында йөри алырдай атларны җигеп, шиләнә-шиләнә, ширәшә-ширәшә, Алансу халкы язгы чәчүгә чыкты. Картлар басуга чыгып, җирнең җитешкәнлеген тикшерделәр дә, Габделхәй әйтте: "Әйдәгез, Аллага тапшырып башладык. Вакыт, нәк вакыты. Җир юмарлап борыныңа тыгарлык. Тәмам җитлеккән. 1 минутны әрәм итмәле түгел. Язның бер көне ел туйдыра. Әйдәгез җәмәгать", дип дуга укып җибәрде. Барысы да җыйнаулашып, яннарында кәнсәгә барып эләкләрдәй сатлыклар юкмы дип, тирә-юннәренә карап алдылар. Аннан Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешүләренә, көзгә мул уңыш алып, алдагы тормышның үткәнгә караганда әйбәтрәк булуына ышанып, Габделхәйнең Коръән укуын тыңладылар. Күңелләргә өмет өстәп, күктән сабан тургайлары моң түкте. Шамил Куканны Чакрактау буйларыннан, Кыйгасар якларыннан әйләндереп, аякларын яздырып кайтты. Аның артыннан сөлектәй сузылып, Алансу якларында гомердә күренмәгән озын аяклы, эшләре эчкә кереп торган нәзек билле, карасу җирән ялларын җилдә җирән ялкын сыман тузгытып, алтын тыякларыннан ычкыннар чәчрәтеп, йылдыз чаба. Йылдызның муенындагы Нурания төрле-төрле чәчәкле тукыма калдыкларыннан үргән муенсасы инде кечерәеп, апасы Рәшидә зуррак муенса үреп, аңа кечкенә генә шөлдер таккан. Йылдыз суырылып чапкан саен, кечкенә кыңгырау үзенә күрә бер моңлы көй чыгарып, күңелле итеп чыңлап куя. Нурания үргән муенсаны Шамил оратага каккан чигә элеп куйды. Кызның салам көлтәсе шикелле чәчләрен тузгытып, зәңгәр кыңгыраулар кебек күзләрен кыса төшеп, атна буе кесәсендә йөрткән, телен тидереп, я әз генә авызына кабып суыра-суыра, кечкенә генә булып калган Шамил абыйсы биргән шикәр кисәген: "Әйем, минем шикәр ашыйсым килми, шикәр ашасам, тешем бозыла минем", дип алдалап, нәни учларына салып тайга ашатканы күз алдына килеп елмаеп куйды. Кичә генә Кыйгасар елгасы буеннан кайтканда, кыз шәкәнли: "Йылдыз, Йылдыз, бәх-бәх, кил монда", дип, нәни кулларын сузып тайны чакырган иде. Тай да таныш тавышны ишетеп, әллә танып, әллә кызның кулында ипи бар дип белеп,
кызга таба борылып кешнәп җибәрде. Нурания, ул әле кечкенә кит, уйнап кына булса да тибә күрмәсен, дип кычкырды Шамил. Йылдыз, Йылдыз, бәх, монда кил, дип чакыргач, тай әнисе артыннан элдерде. Кызчык шырык-шырык көлә-көлә тай артыннан чапты да, кулындагы ат ябагысыннан ясалган тубын әвәли мәчет ишек алдында 5 таш, туплы уйнап мәш килгән иптәш кызларына таба йөгерде. Бу ат ябагысыннан ясалган нәни тупны үлән яшеленә буяп Шамил абыйсы биргән иде. Эй, сөенде инде кыз. Тупны җиргә бәреп сикертеп тә карады. Рәхмәт, Шамил абый. Шундый шәп сикерә, нәкъ чын туп кебек. Инде мин аны саклап кына тотармын, дип Шамилнең күңелен булдырды. Абыең булгач рәхәт икән ул, дигән булды. Ул көн шулай матур башланган иде. Көн кояшлы, шундый рәхәт. Шамилгә 11 яшь тулган иде. Шул көнне Хәбибулла йортына Нахар, Шәрәфи, тагын берничә авыл куштаны килеп керделәр дә, Шамилнең әтисенә ниндидер кәгазь тоттырдылар. Анда Кукан белән Йылдызны колхозга алырга, конфисковать итәргә, Куканны сабанга җигәргә. Советка шулай кирәк, дип язылган иде. Хәбибулла карт карчыгы белән чәй ичеп утырган җиреннән корт чаккан кебек сикереп торды. Мин колхозга кермәгән. Ни өчен сез минем атымны аласыз? Лутчы йөрәгемне тартып алыгыз. Ул минем җаным, йөрәгем. Ул минем улым. Балам ул минем, беләсегез килсә. Бирмим. Теләсә нәрсәмне, әнә сыерымны алыгыз. Тик Куканга тимәгез. Алланың эше каһәре төшкән бәндәләр. Ул бит минем атым түгел. Балам бит ул минем, газизем, дип яна кабатлады. Миңа бит аны Сәвит булашы өчен һәлак булган ата бәлшәвик гыйниятем бүләк итте. Ул бит сезнең шушы булашыгыз өчен башын салды. Гарәп аргамагы бит ул, ышаты түгел. Шушы яшь кызлар кебек кочаклап кына торырдай чабышкыны сукага җигәләрме? Бу атның бәһәсе беләсезме күпме тора? Мондагы 100 ат бәһәсе тора ул. Шуны да аңламыйсыз, наданнар. Тагын әллә ниләр әйтәсе килде Хәбибулланың. Шәрәфине тотып яңаклыйсы, айгыр хатын Нахарны буып ташлыйсы килде. Тик авызыннан рәнҗешкә охшаган «их» дигән сүздән башка сүз чыкмады. Минем Гыйниятуллам, сөлек кебек улым, шушы булаш өчен һәлак булды, дип кабатлап әйтеп карады. Хәбибулланы тыңлап та тормадылар. Аның кагыласы булмагыз дип әрнеп кычкыруына да карамадылар. Шунда ук Нахарның шәрелдек тавышы ишетелде. Әйдәгез, нәрсә карап каттыгыз? Киттек аратага. Йөгәннәре шундадыр. Куштаннар абзарга юнәлделәр. Шамил алдан элдерде. Әле йөгәнен дә салдырмаган Куканның муеныннан кычты да: "Юк! Юк! Тимәгез Куканга! Бирмим! Кукан, мин сине беркемгә дә бирмим", дип юртакны йөгәненнән тотып алып урамга сирәде. "Әйдә, җаным Кукан, әйдә качабыз." Хәбибулла да улына булышмакчы булып абзар ишеген ачты. Нишләмәкче булды икән 70-кә чыккан карт? Бу каһәрләнгән дөньядан, кеше малын талап күзләре тынган хәерче кавеменнән, гомер буе эшрәте белмәгән ялкаулардан, власть күреп шашкан әтрәгәләмнәрдән кая гына чыгып качарга җыенды икән гаяр акыллы, укымышлы ил карты Хәбибулла Муратов? Дөньяны үзгәртмәкче булдымы? Җаны айкалды картның. Башы әйләнеп, йөрәген тотып, имән агачы төбенә барып утырды. Кукан да әллә аптырап, әллә аңлап, үзенә килеп ябышкан дивана кавемгә җирән су кара кирпекләр белән уратып алган, яшьләнеп торган күксел көрән күзләре белән карап торды да,
үзен сөйрәгән әдәмнәрнең котларын алып, арт аякларына үрә басты. Аның шулай ыспай гәүдәсен горур тотып, арт аякларына кисәк басуыннан иркеп, авыл куштаннары төрле якка чәчелделәр. Кукан исә тымырылып, ачык абзар капкасыннан суырылып кына килеп чыкты да, әле генә үзе әйләнеп кайткан кыйгасар буйларына, кәвәл, мәтәскә якларына ыргылды. Аның сылу җиңел сөякле гәүдәсе, карасу җирән ялларын җилфердәтеп, үзе туып үскән иркен гарәп далаларның кайнар тыгыз җилләрен исенә төшереп, җаны алгысып, күзләреннән кыргый ут ялкын чәчеп, тояк асларыннан әле кибеп тә җитмәгән җирдә үзенең эзен калдырып, офыкка таба ыргылды. Аның артыннан кылыны йолдыз, әнисенең җиргә батып кергән чынаяк тәлинкәсе чаклы эзләре кырыенда үзенең нәни тояк эзләрен калдырып, аткан укта ятылды. Алар әнисе белән рәттән каядыр очалар. Әнисе баласын коткарырга теләгән анадай: "Әйдә, тизрәк китик бу каһәрләнгән җирдән. Бу теләсә нинди гүзәллекне, матурлыкны юк итәргә әзер җирдән. Офыкка таба суырылып чабыйк та шунда, шәфәк аллыгына кушылып, күккә ашыйк. Вәхшиләр күзеннән юк булыйк. Бу динсез, алласыз, күзе тынган кавым озак яшый алмас. Тик инде дөньялар үзгәреп, татарның җаны, сулышы, яшәеше ат булган дәверләр мәңгелеккә югалыр. Кире әйләнеп кайтмас димәкче булды микән. Хәбибулла картның сабантуйлар сайын беренчелекне бирмәгән игелекле юртагы Кукан. Соңыннан шушы игелекле нәселнең кушаматына әйләнгән юртак. Үзенең затлы тукымын саклап калып, Газраилләрдән кытыла алмаса да, аны Хәбибулла нәселе мәңге онытмас. Әллә ничә буыннарга барып җитәчәк аргамакның даны. Илнең затлы, укымышлы кешеләрен юк иткән заманда ат өстендә туган татар җанына әверелгән чабышкыларын кем аяп торсын? Алансуның уңган булган җир кешеләренең, зыялы, укымышлы дин әһелләренең, галимнәренең язмышын син дә кабатладың түгелме соң? Аргамак Кукан. Шамил юртагы чабып киткән якка элдерде. Кыйгасар буйларын әйләнде. Җиргә ятып ауный-ауный елады малай. Нәни йөрәге белән, җаны тәне белән, тәнендәге һәрбер күзәнәге белән сизде. Куканны алачаклар. Аның ыспай, нәфис муенына камыт салачаклар да, сукага җигәчәкләр. Шамилнең җаныннан да газизрәк тулпарын бетерәчәкләр. Аннан башка, кылыны йолдыздан башка, яшәп тә торасы юк. Нәни йодрыклары белән нәрсәдәндер уй чалырга теләгәндәй җирне тойды Шамил. Җир әле җылынып та бетмәгән. Салкынча, малай җаны алгысып торып утырды да, күзләрен зәп-зәңгәр күккә төбәде. Болытның әсәре дә юк. Күктән тургай моңы тама. Юк. Малайның җәрәхәтле йөрәгенә, тургай моңына әйләнеп, Кукан белән йолдызның күз яшьләре тама да тама. Кинәт Шамил кәвәл ягыннан ат кешнәгән тавыш ишетеп сискәнеп китте. Каяндыр урман ягыннан килә иде бу кешнәү өне. Әллә малайның җанында гынамы бу таныш аваз? Таныды. Бу аның Куканы. Малайның якында икәнен сизеп, үз янына чакыра. Ха-ха! Бу рәнҗүле кешнәү, ярдәм көтеп, гаҗизләнеп кешнәү. Монда кил, мин монда. Коткар мине дип чакырган кебек ишетелде бу аваз.
Әллә малайның колагына гына ишетелде микән бу әрнүле, газаплы, чакырулы аваз? Күз ачып йомган арада Шамил урман ягына, аны чакырып, аргамак кешнәгән якка ыргылды. Куканны сукага җиктеләр. Киштән йөрәк иянәге тотып, ап-ак итеп юылган идән баскычында аптырап утырган, тәмам ашаудан калган Хәбибулла картка килеп әйттеләр. Иртәгә Куканны беренче мәртәбә сукага җигәчәкләр. Гарәфи сука башы тотарга чыгачак ди. Бик гайрәтләнеп, иртәгә чабышкыны буразнага бастырам дип, каравыл йортында сөйләнеп утырган. Аксияк булып, әрәмгә ашап ятмасын әле. Эшләп ашасын дип әйткән ди. Хәбибулла күкрәк турысында нәрсәдер өзелгәндәй булып, өйгә кереп китте. Һәм ухылдап, сәкегә, Фәгыйлә түти матурлап җыеп куйган түшәк мендәрләр өстенә менеп, бер кемгә бер сүз әйтмичә, стенага таба карап ятты. Ихтыярсыздан аккан күз яшьләрен бер кемгә дә күрсәтәсе килми иде аның. Үз алдына сөлек кебек тулпарын, нәфис, зифа, текә муеннарына камыт кидереп, ак ыек баш кигән нәзек бәкәлләре белән буразнада йөрергә өйрәтүләре килде. Хәбибулланың иркен далаларда җилләр белән ярышып үскән атының, бу күркәм мөкәммәл чаптарның бәрхеттәй сыртын, мал кадерен белмәүче әтрәк әләмнәр чыбыркы белән ярырлар. Ай-һай, тиз генә буй бирер микән, буразнага бастыра алырлар микән бу ярсуны? Инде иртәнге сәгать 7-ләр тулып килә иде. Тыны көне бетеп, Шамил кайтып керде. Малайның күзләреннән бер туктамы яшь ага. Тузанлы куллары белән күз яшьләрен сөртә-сөртә, битеп чыранып беткән. Әти! Әти! Куканны сукага җиктеләр! Әти! Кыйнап үтерәләр Куканымны! Гарәфи чыбыркысы белән ярагына тыңлата алмый. Әти! Әйдә басуга! Әйдә инде, әти! Шамил әтисе янына сәкегә ятып, тәгәри, үкси сулкылдап елады да, их дип сикереп торып, янәдән басуга таба чапты. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Нурания төнне йоклый алмады. Әти-әнисенең балалар ишетмәсен дигәндәй акрын гына гәпләшүләрен йөрәге дөп-дөп сикереп, күкрәк шитлегеннән чыгардай булып тыңлап ятты. Куканны сукага җигәселәр ди. Гарәфи өйрәтәчәк ди. Ай-һай, ул юртакны тәртәгә кертергә аңгыра Гарәфи генә булдыра алыр микән? Гарәбстаннан ук кайткан юртак бит. Мал кадерен белмәүчеләр. Авылның мактанышы иде ләбаса Кукан. Аның гәүдә тотышлары, ыспайлыгы, нәзек аяклары белән көяз атлап йөрүләре, кылыны тагын. Ничә еллар буе тирә-юньдә беренчелекне бирмәде бит Кукан. Әрәмнәр генә була инде малкай. Хәбибулла ничекләр түзәр? Ихатасыннан алып чыгып киткәндә, йөрәге ярылып үлмәсме, Ходаем? Әле кулынын да алганнар ди. Әтисенең сүзләрен аңлап бетермәсә дә, Шамил абыйсының өендә нидер булганын сизенде кыз. Куддус бабасындагы кебек буларның да өенә тен түкергәндер. Кукан белән йолдызны алгач, Шамил абыйсы нишләр? Кызның күзләренә яшь килде. Иртән әнисе Санияне имезергә утыруга, Нурания Шамил абыйсы янына йөгерде. Капка төбендәге эскәмиядә Фәгыйлә түтинең моңсуланып утырганын күргәч, кыз аптырап туктап калды. Кил, кызым, әйдә, минем яныма килеп утырып тор әле. Әзрәк күңелем күтәрелмәсме? Сөйләшеп утырыйк. Фәгыйлә түти, Йолдыз абзардамы? Юк инде, кызым.
Куқаныбыз да юк, йылдыз да юк. Куқанны колхозга суқага алдылар, кылынын да калдырмадылар. Әле әтисе белән Шамил да басуга киткәннәр ие. Куқан янына. Анда нишләп кенә бетәрләр. Менә үзем дә куркып шуларны көтеп утырам. Фәгыйлә түти, йылдызның аратасына кирип чыгыйм әле. Бар, кызым. Буш абзарны карап чык. Үземнең кергәнем юк әле. Йөрәгем күтәрә алмас дип куркам. Нурания акрын адымнар белән йылдызның аратасы янына килеп туктады. Буш абзарны күреп, күзләренә яшь килде. Абзар читендәге шөйдә чәчәкле ситсы кисәкләреннән Нурания үзе үргән муенса эленеп тора иде. Нурания Шамил абыйсы ат ябагысыннан әвәләп, үлән яшеленә манып биргән тубын күкрәгенә кысты. Бу аңа Куқан белән йылдызның соңгы истәлеге булып тоелды. Ул әкрен генә атлап, яшьле күзләрен сөртә-сөртә урамга чыкты да, күз яшен күрсәтәсе килмичә, сау булып торыгыз дип, иләренә таба атлады. Фәгыйлә түти, туктале кызым, бире кил дип чакырып алды да, күлмәк кесәсеннән алып, Нураниягә 3 күпчек кәнфит тоттырды. Сезгә дә авырдыр, гаиләгез дә ишле, бабаңнарны да таладылар. Бар кешегә дә авыр, бик авыр. Мә кызым, суыр әле, авызыңа тәм керер. Нурания Фәгыйлә түти кулыннан кәнфитләрне кыйынсына гына алып, әни ачулана, гелән кешедән әйбер алма, кеше бирер ул ди. Әзрәк оят дигән нәрсәне белү кирәк ди. Рәхмәт инде, кирәк түгел иде. Шамил абыйлар бигрәк озак тордылар дип, карчык янына килеп утырды. Кайчан кайтырлар икән? Белмим шул. Кайткач әйтермен. Бер матур кыз килгән ие диярмен. Тагын кил. Улыма бик авыр. Атыбызны алгач, балтасы суга төшкән кебек, җанына урын таба алмый йөри. Ярар, хуш Фәгыйлә түти, кайтыйм инде. Ату әни ачулана, тырай тибеп йөрисең. Санияны карыйсы бар ди. Йылак безнең бәбиебез. Әни мәк суы ишертеп кенә йоклата. Аны эчкәч озак итеп йоклый үзе дип, Нурания иләренә таба атлады. Кукансыз, йылдызсыз бу йорт аңа ничектер әллә нинди буш, ямансу, ятим булып тоелды. Шулай да аның яныннан үткәндә чәч толымыннан тартып китә торган, нәни учына зәңгәрләнеп торган кечкенә генә баллы шикәр кисәген салып китүче. Син минем сеңлем бул әле, ату минем сеңлем юк дип, кызның күңелен күтәрүче Шамил абыйлы. Аларга килгәч, күпчек кәнфит белән сыйлаучы Фәгыйлә түтиле бу йорт Нуранияны нигәдер үзенә тартып, күңеленә рәхәтлек биреп тора иде. Кыз акрын гына иләренә керде дә, кулында эреп ябышкан 3 күпчек кәнфитне әнисенә сузды. Әни, мә, берсе белән син чәй эч, икесен Саниягә имезлеккә тотарсың. Эй, кызым, үскәнсең лә инде. Мә, монысын үзең суырырсың дип, әнисе кәнфитнең берсен кызына кире бирде. Әйсәнә, ашамыйм. Ату тешем бозыла, диде кыз, авызына мул итеп җыелган төкреген йотып җибәреп. Шамил басуга йөгереп килеп, Гарәфинең кулына ябышты. Тегесе этеп җибәргәч, буразны арасына килеп төште дә, явызланып, ярсып, үз-үзен белештермичә: "Кыйнама Куканны! Ул әле сукаларга ирәнмәгән! Тимә! Тимә!" дип, Гарәфинең чыбыркылы кулына тешләрен батырды. Гарәфи яман сүгенеп кулындагы чыбыркысы белән малайның җилкәсенә сызды. Малай авыртуга чыдый алмыйча, үзәкләре өзелеп, кычкырып буразнага егылды. Ул арада күршесе Мәүлет Галинең атына утырып, Хәбибулла килеп җитте. Күз ачып йомган арада Гарәфинең кулыннан чыбыркысын тартып алды да, дөньяга булган бар ачуын Гарәфидән алуы булдымы, үзен үзе белештермичә, буразны арасына барып төшкән егеткә берничә кат чыбыркысы белән сызды. Монысы улым өчен, монысы Кукан өчен,
Монысы бәлшәвик гыйниятем өчен, монысы Зөһрәм өчен, монысы Нәфисәм өчен, монысы синең кабахәтлегең өчен. Сукашылар шашкандай күзләре аларган картка карап, шак катып торалар. Гарәфи җирдә ыңгырашып ята. Гомерендә бер кемгә авыр сүз әйтмәгән, кул күтәрмәгән картны алыштырып куйганнар диярсең. Соңыннан буразна өстендә үксеп елап утырган улын кулыннан тартып торгызды да, чыбыркысын ташлап, Кукан янына килде. Аның чыбыркы эзләре ярылып яткан гәүдәсен биршәйгән куллары белән сыйпап: «Мин сиңа бер ничек тә булыша алмыйм. Мин хатыныма да, улыма да, кызыма да, оныгыма да булыша алмадым. Сиңа да булыша алмыйм. Шулай, малкай. Нишләмәк кирәк? Дөньясы шундый булгач, тормышның асты өскә килгәч, кытырган этләр арасында яшәгәч. Син миңа рәнҗи күрмә, малкай. Хуш, без синең белән башка бер кайчанда очраша алмабыз дип, атның муеныннан акрын гына кычып алды да, йөзен атның чыраена терәде. Ат гаҗизләнеп, башын картның муенына салды да, рәнҗеп кешнәп җибәрде. Хәбибулла яшьле күзләре белән атның күзләренә карады. Атның көзге кебек яшьле якты күзләрендә үзенең йөзен күреп, «Эх, малкай!» дип күзләрен сөртте. Куканның күзләреннән дә мөлдер-мөлдер итеп яшь ага иде. Ир һәм ат. Алар бер-берсенә булыша алмаудан гаҗиз булып, кочаклашып елаштылар. Кукан үзенең чыраен картка терәп, күзләреннән яшьләрен агызып, тынып калды. Татар ире ат белән бергә туган. Бу горур җан ияләре бер-берсенә бер кайчанда хыянәт итмәгәннәр. Аларның җаннары бер-берсенә береккән. Шул рәвешле карт белән ат соңгы кабат елашып, мәңгелеккә аерылыштылар. Сукашылар күзләрен яшьләндереп, бу гаҗәеп газаплы күренешкә исләре китеп, баскан урыннарыннан да кузгалмыйча тора бирәләр. Берсе шунда әрнеп әйтеп куйды: «Карагыз әле, ике Кукан елый». Хуш, Кукан. Инде мәңгелеккә хуш. Бәхил бул. Рәнҗемә безгә, диде карт. Улым, әйдә киттек, дип улын җитәкләде дә авылга таба атлады. Кукан сукасын сөйрәп, карт артыннан иярмәкче булып, бер-ике адым атлаган иде, аны өлкәнрәк яшьтәге ир-ат туктатты. Аргамак тирә-юнне яңгыратып, әрнеп кешнәп җибәрде. Сабанчылар, бу үзәк өзгеч күренешнең шаһитлары, тынып калганнар. Шунда яшь кенә бер егет карап-карап торды да, күзендәге яшьләрен сөртеп: «Ике Кукан елады», дип, алдагы егетнең сүзләрен кабатлады һәм сукага җигелгән сыерына таба юнәлде. Сыерының ябагалары кыелган, кабыргалары тырпаеп тора иде. Ул аның сыртыннан сыйпап алды. «Менә хәзер сине дә җигеп сука-сукалыйбыз. Аннан соң өйгә кайткач җиленеңнән кан акканчыга кадәр саварбыз. Без кешеләрнең дә, сез малкайларның да шулай каннарын эчәләр. Шулай, дускай, безнең хәлләр шулай. Ишлисең. Нинди малны харап иттеләр бит. Нинди шәп аргамакны бетерделәр. Куканны гына түгел,
Нинди шәп нәселне бетерделәр, диде дә эшкә тотынды. Шушы көннән Хәбибулла нәселенә Кукан дигән кушамат тактылар. Хәбибулланың күршесе улын җитәкләп салмак адымнар белән авылга кайтып баручы карт янында атын туктатты. Шундый да сөяк тота белүче горур Хәбибулланың җилкәләре салынып төшкән. Аякларын сөйрәп кенә атлый. Инде күз яшьләре кипкән. Улы белән икәүләшеп, бер сүз сөйләшмичә, дөньясына рәнҗеп кайтып баралар. Хәбибулла улының кулын үзенең биршәеп беткән учына алган да, җибәрсә, улын да югалтыр кебек булып, каты итеп кысып тоткан. Утыр, Хәбибулла абзый, әле кайтыр юл ерак, утырыгыз. Бергә гәпләшә кайтырбыз, диде күршесе. Карт рәхмәтле күзләрен күтәреп күршесенә карады да, рәхмәт, Мәүлид Гали, җәяү кайтыйм әле. Алансуның үзем гомер буе иген иккән басуыннан соңгы тапкыр җәяүләп кайтыйм дим. Мине бүген үк алып китәчәкләр. Син үзең генә кайт инде. Улым белән икәү ипләп кенә кайтыйм дим, дип, арбага утырмады. Күршесе атына шыңгырды да, авылга таба юыртып чабып китте. Хәбибулла Куканның яшьрәк чакларын, сабантуйларда әле бер, әле икенче авылда, Чуаш якларында, тагын әллә ниткән районнарда беренче булып килгән вакытларын исенә төшерде. Үзләренә яхшырак бүләк калдыраслары килеп, татары идут первыми дип, на приз подешевле подарки приготовьте, диделәр чуаш картлары. Бер вакыт Алансу сабан туенда Кукан иң беренчеләрдән булып килә иде. Килеп җитәргә тагын аз гына, 4 кенә чакрым ара калды. Шул вакыт йөрәгендә чабыш дәрте ташып торган юртак белән бөтен рухы, җаны тәне белән чабышкыга бирегеп яткан Шамил каршына әрәмә эченнән укмашып беткән озын чәчләре тузгыган кызыл йөзле атлы килеп чыкты. Һәм мизгел эчендә кулындагы каештан үргән камчысы белән Куканның чыраена сызды. Кукан әллә көтелмәгән бу хәлдән, әллә авыртудан зифа гәүдәсен алга атып, арт аякларына басты. Бөтен тәне белән Куканның суырылып чапкан гәүдәсенә ябышкан, ярыш дәртеннән тәмам ярсыган Шамил көтелмәгән бу хәлдән атылып җиргә килеп төште. Авыз борыныннан шаулап кан китте. Кукан малай янына килеп аптырап басып торды да, тагын сузылып, горур башын югары тотып, алга шаугыр килеп чабышкыларны көтеп торган мәйданга ыргылды. Халык тынып, нырсы ягыннан утлы ташкын булып килүче, ак, кара, кызыл ялларын җилдә тузгытып чапкан чабышкыларны көтә. Әнә Савыш авылының Килә исемле айгыры килә. Айгырның хуҗасы Шакирның улы атның гәүдәсе буйлап сузылып яткан да, куллары белән чытырдатып атның кара ялларына ябышкан. Халык ташкыны шаулаша. Беренче булып Кукан түгел, Килә чаба. Беренчелек быел Шакирныкы, Кукан 4-нче. Менә Сабантуй мәйданына килеп җитәргә аз гына, бөтенләй аз гына ара калды. Шу, Куканның өстендә малай юк түгелме соң? Кукан җилләрне узып килә. Әнә 3-нче атны узды, 2-нче атны. Киләдән аз гына, 3 кенә адымга калышып чаба юртак. Куканның каршысына чыгарга дип исерек Шаяхмәтне бер ярты аракыга яллаган Шакир бер урында басып тора алмыйча биеде, сикерде. Килә җаным, әйдә, бирешмә шул Кукан килмешәгенә, әллә кайлардан килгән шул килмешәккә, әйдә, уж җаным. Инде әнә Куканның чырае Киләнең арт аяклары тирәсендә. Чырайына тип, арт аякларыңны күтәр дә, чырайына манчы шуның анаңны, дип сүгенде Шакир. Мәйданга килеп җитәргә 100 метр калды. Хәбибуллада чабыш кайгысы юк. Улы кайда? Улы, исәнме? Кукан күзләрен тутырып, алдагы айгырның җилдә җилфердәп килгән ялларына карады да, зифа гәүдәсен алга атып,
секунд ішінде юртакларга юл биреп торучы халык арасына беренче булып килеп тә керде. Хәбибулла атын җитәкләп мәйданның уртасына керде дә түгәрәкне әйләнде. Аннары шунда ук атына атланып улын эзләргә китте. Мәйдан гөжләде, шаулады. Айда Кукан, айда молодец, диделәр килештән ат чабышын карарга килгән урыслар. Так и не отдает первое место уже который год? Юк, диде Шакир. Кукан беренче булып килмәде. Ничек инде ул малайсыз атка беренче урынны бирәсең ди? Беренче урын киләнеке. Китте тавыш, китте кычкырыш. Дөрес, Шакир, беренче урын киләнеке дип, килә хуҗасының сүзен куәтләде Исерек Шәяхмәт. Алансуның Куддус улы Габделхәй акрын гына, ләкин үзенең нык үтемле тавышы белән сүзгә кушылды. Җәмәгать, без монда ат чабышын карыйбызмы? Әллә малайлар чабышынмы? Әгәренки малайлар чабышын карыйбыз икән, әнә Таштау әрәмәсе ягыннан 50ләп малай килә. Алардан кем беренче килсә, шуңа беренче урынны бирергә кирәк. Ә монда Кукан беренче килде. Шамилгә нәрсә булган белмим. Әмма дә ләкин дөрес итеп карасак, беренчелек Куканга булырга тиеш. Аннан Зариф сүз алды. Карагыз әле, бу турыда сүз дә булырга мөмкин түгел. Юртакның өстендә малай бармы, юкмы, анда безнең берешебез дә юк. Әгәренки без беренчелекне киләгә бирсәк, Кукан рәнҗер. Әлегә бу тирәдә Куканны узарлык юртаклар юк һәм булмаста. Дөрес итеп судит итик, җәмәгать. Дөрес итеп. Куканга беренчелекне бирделәр. Хәбибулла килеп җиткәндә, Шамил канга буялган авыз борынын сөртеп, акрын гына атлап, Сабантуй мәйданына таба бара иде. Әтисенең: "Улым, син исән иминме? Сөяк санакларың сынмадымы?" дип сорауына: "Әти, миңа нәрсә булсын соң? Борын гына канады да, азрак аяк авырта. Кукан нишәнче килде? Беренче килә алмагандыр. Савышның Исерек Шәяхмәте әрәмәдән килеп чыкты да, Куканның чырайына чыбыркы белән сызды. Шуннан Кукан орта аякларына басып мине очыртып төшерде. Әти, без точно беренче була идек, точно." Без беренче килдек та, улым. Беренче булып килдек. Чынлапмы, әти? Куып җитә алдымы Кукан? Ул әле шактый гына минем янда басып та торды. Шәп тә соң безнең чабышкы, әти, име? Аны беркем дә уза алмый, әти, име? Улым, гарәп аргамагы бит. Андый юртак безнең тирә-як районнарда юк, улым. Әйдә, тизрәк бергәләшеп мәйданга кирик, көтәләрдер. Исерек Шәяхмәтне яллаганнардыр. Барыбер дөрестлек үзенекен итә. Дөрестлек таш яра диләр. Аларны халык басып алкышлады. Каракай мәйданга кирип, атның муенына үзе суккан кызыл башлы сөлгесен бәйләде. Икенче көнне Савыш Сабантуе иде. Алансуда Сабантуйга чакырып, ат өстендәге малай мәйданга, мәйданга, Савышка мәйданга, Таштау әрәмәсенә дип сүрән салды. Бу вакытта оратада хуш исле җиләкле урман аланыннан Хәбибулла яңа чабып алып кайткан пишәнне ашап торган юртак, күңеле кытыкланып, үз алдына биегәндәй тыпырдап алды да кешнәп җибәрде. Хәбибулла карт шуларны исенә төшерде дә, Куканның үзбәк якларыннан кайткан чакларын, бу гүзәл малкайны күргәч, авылдашларының шак катып тел шартлаткан вакытларны күз алдына китереп, малкай дип, җан әрнүе белән иңгелдәп куйды. Фәгыйлә түти ире белән улын капка төбендә каршы алды. Бөтенләй бетеренеп кайткан иренә дә, улына да бер сүз әйтмәде. Әйтер сүзе юк иде. Алар өйгә керделәр. Өйдә мәйет чыккан кебек тынлык. Бераз вакыттан соң Хәбибулла телгә килде. Менә шуның белән шушы. Барысы да бетте, карчык. Гаиләмне тузгыттылар. Атымны алдылар.
Миңа монда калырга ярамый. Сиңа әйтәм, әйберләрне җый. Мин бүген калага чыгып китәм. Тиенчегеңне бик авыр итмә. Берәр кат эчке кием салым салсаң, азрак ризык, шул җиткән. Мин Гарәфине чыбыркы белән ярдым. Буразны арасында унап калды, мөртәт. Шуңа күрә иманым камил, тиздән минем арттан да килеп җитәчәкләр. Минем кай тарафларга чыгып киткәнемне әйтмәгез. Дөньялар тынычлангач күрешербез. Шамил улым, әниеңне сакла. Күрешә алмассак, бәхил булыгыз. Ул карчыгы белән улын кочагына алды да, хушлашып, басу капкасына таба атлады. Шамил авылда карт әнисе белән икесе генә каласын. Тормыш авырлыклары, мәшәкатьләре бары тик үзенең арык җилкәсенә генә төшәсен аңлап, бу аерылышуның бик озакка буласын сизеп, әтисен озата китте. Гарәфине кыйнаганнан соң Хәбибулла картны авыл активын имгәткәне өчен районнан килгән тикшерүче конторга чакырды. Ялан аяклы йомышчы малай, конторны карап торучы Гәндәлиф малае Сәйфетдин, ишек алдында тавыкларга ат тизәгенә бәрәңге кушып, агач калак белән булгатып торучы Фәгыйлә түтигә. Анда конторга тикшерүче килгән. Срочно Хәбибулла абзыйга килергә куштылар. Үзе килмәсә, баяннылар килеп өтермәнгә ябачаклар дип туктап та тормыйча бер тында тезде. Үзе тирләгән битен сөртеп, лышкылдатып борынын тартып куйды. Срочно дип әйттеләр дип яңадан кабатлады. Эй, улым, бабаң югы шул. Үзем дә аптыраплар торам. Кичә басудан кайтты да, йөрәге кәефсезләнеп, бүлнискә барам дип чыгып киткән ие. Шуннан юк булды. Әллә җир йотты инде үзен. Үзем дә бик борчылып көтәм дип, йомышчы малайны озатып җибәрде Фәгыйлә түти. Малай чыгып киткәч, алъяпкы читәге белән күз яшьләрен сөртеп алды да, хәле китеп, терәткеле кара урындыкка килеп утырды. Раббам, инде менә Хәбибуллама да авылга керергә ярамый башлады. Шамилем белән үзем генә калыйммы? Ничекләр гомер итәргә? Улым да бигрәк яшь, бала гына. Аны бөтен кеше 50-гә җиткәндә бала табарые. Һәр нәрсәнең үз вакыты шул. Әнә Шамиле дә аптыраган, ашамый, эчми, беркем белән сөйләшми. Башын иеп, балтасы суга төшкән кебек тик йөри. Фәгыйлә түти кояш байыгач кымганын тотып, кеше йомышын үтәргә ишек алдына чыкса, ората ягыннан үксегән тавыш ишетеп, абзарга керде. Улы йылдызның муенсасын кулына алган да, үксепме үкси, кемнедер каргыймы, кемгәдер рәнҗиме, белмәссең. Әнисе акрын гына янына килде дә, улының калтырап торган арык җилкәсенә кулларын салды. Һәм үзе дә күзенә тыгылган күз яшьләрен көчкә тыеп, Шамилгә дәште. Елама, балам. Сабыр бул, улым. Килер шундый заман. Синең әле куканга караганда да затлырак чабышкыларың булыр. Бу дөньялар үзгәрер. Ир кеше бит син. Менә хәзер әтиең дә юк. Ярый әле кичә качып котылды. Калада әшнәләре күп. Әшнәле кеше ул әтиең. Югалып калмас. Бәлки әле Ташкентга ук чыгып китәр. Аннары без дә атаң янына җимешле җылы якка күченербез. Бәлки анда мондагы кебек гаделсезлекләр булмас. Бәхетебезне дә шунда табарбыз. Анда, улым, синең энекәшең белән сеңлең дә яши бит әле. Шундый да матур акыллы балалар инде. Үзең дә күрдең бит. Тик татарча белмәүләре генә начар. Мин эндәшкәч, кара күзләрен тутырып карап тордылар да, әниләре янына йөгерделәр. Алар мине танымыйлар шул.
Үз әбиләрен танымасыннар инде. Елама, улым. Менә үсеп җитәрсең. Акыллы, зур егет булырсың. Үзеңнең гаиләң булыр. Гомеркәйләрең генә булсын, балам. Коммуннар юк итәргә тырышкан бу уңган булган нәсел барыбер күтәрелер. Чөнки аның тамырлары нык, зәгыйфләнмәгән. Ә агачның тамыры нык булса, ул кайчан булса да бер күтәрелә. Аңа бары тик шифалы дым, җылы туфрак кына кирәк. Әле безнең нәселдә югалып калмас, улым. Күккә, кояшка таба күтәрелер. Киләчәк буын безнең турыда, синең улларың, кызларың, оныкларың турында мактап, тел шартлатып сөйләрләр әле, балам. Әйдә, улым. Кирип ашап эчеп алыйк та ятып йокларбыз. Иртәгә иртүк торасы бар. Хәзер бөтен эш синең җилкәңдә булачак. Мин дә бик картайдым. Ай, янчыттыла бу тормыш. Ай, таладыла. Инде хәтерем дә бетә башлады. Әйберләремне югалтып таба алмый йөдәп бетәм, рәхмәт җаугыры. Урынында гына торсын дип җыеп куям да эзләп интегәм. Фәгыйлә шул рәвешле улын тынычландырырга теләп, озаклап сөйләде дә, ухылдап болдырга менеп китте. Шамил дә Йолдызның муенсасын шалбар кесәсенә салып, әнисе артыннан өйгә керде. Әйдә, ашарга җылытам дип, чаякка аш салып маташкан әнисенә. Юк, әни, ашыйсым килми, диде дә, шишенеп, тузанлы аякларын юып, йокларга ятты. Төне буе йокыга китә алмыйча интекте. Күз алдыннан куканның гәүдәсендә ярылып яткан чыбыркы эзләре. Ак ыек башлы нәзек аяклары, тездән туфракка батып, ширешә, сука сирәгәне китмәде. Их, бетерделәр чабышкыны дип өзгәләнеп, таң атканда гына газаплы йокыга талды. Төшендә куканны күрде. Юртак, сукасын сирәп, Хәбибуллалар капка төбендә гаҗизләнеп кешнәп, Шамилне чакыра имеш. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Сызылып, моңсуланып, кояшы да әллә нинди кызгылт булып таң атты. Шамилне әнисе уятты. Улым, әйдә тор. Бозауны болынга төшереп арканлыйсы бар. Кичә яшелчәләргә су сипмәдек. Кояш күтәрелгәнче сибеп ал. Кыйыдан су алып, кисмәкләрне тутырып куй. Кояшта җылына торсын. Шамил өстендә тавык та чүпләп бетерә алмаслык бетмәс төкәнмәс эшләр. Ваемсыз балачак үтте. Әле күзләр дә ачылып бетмәгән. Бу нәләт төшкән чуар әтәч читәнгә басып, әллә ничә кат карлыккан тавыш белән тамак ярып кычкырды. Аңа башка әтәчләр кушылып, берсеннән берсе уздырып, җиһанны яңгыраттылар. Бу әтәчләр нәрсә дип тамак йыртасың? Бозау арканлыйсылары юк, печән чабасылары юк, бер эшләре дә юк югыйса. Тәмле таң йокыларын бүлеп, киртәгә кунып тамак йыртмасалар. Улай да торырга кирәк. Әнисе дә һаман башым авырта дип зарлана. Иелсә тора алмый интегә. Нишләсен? 60-ка җитеп килә бит инде. Эй, аның соңгы елларда күргәннәре. Картайырсың да шул. Шамил торды да, ялан аяк аклы каралы бозауны арканларга болынга таба атлады. Шәй дә эчеп торасы итмәде. Авылны чыккач, салкынча чыклы үлән өстеннән атлавы шундый рәхәт иде. Аяк бармаклары арасына кысылып калган чәчәкләр аякны рәхәт кытыклап, өзелеп калалар. Күңелләрне күтәреп ниндидер кошлар сайрый. Әйтерсең, бер болыт әсәре күренмәгән зәп-зәңгәр күк йөзеннән малайның йөрәгенә тамчы булып моң тама. Аның хәсрәтле уйлары таралып киткән сыман булды. Шамил бозауны чылбырын озын итеп калдырып арканлады да,
Иртәнге кояш нурыннан күзләре шагылып, акрын гына иләренә таба атлады. Кәнүшни тирәсендә шактый гына ирләр кайнаша. Шамил анда таба борылып карыйсы килмичә, арт курамнан гына узасы итте. Аның Кукан белән, Йылдыз белән очрашасы килми иде. Сукага җигелеп ватылган, эштән чыккан юртакның күзләренә караудан курыкты. Куканның: "Саклый алмадыгыз. Мин бит сезгә шундый ышанган идем", дип, Шамилгә караган рәнҗүле, яшьле күзләрен күрүдән, бу караштан күңеле тулып, кеше алдында үксеп елап җибәрүеннән курыкты малай. Ул өйгә кайтып кергәндә, әнисе чаяк астына ут төрткән дә, кичәгедән калган ашны җылытып маташа. Өстәл өстендә җиз самавыр күңелле генә җырлап утыра. Өй эче ялт иткән кояш. Малай өстәл артына килеп утырып, аугач кашык белән чаяктан гына ашын ашады. Чәен эчте дә, яшелчәләргә су сибәргә чыгып китте. Аның кыйдан су чыгарып кисмәкләргә су тутырганы, ишек алдын сибергәне әнисенә ишетелеп торды. Төш вакытлары иде. Фәгыйлә карчык өйлә намазына утырды. Шамил кечкенә чалгы белән читән кырыендагы кычытканнарны чабып йөри. Урамда Нуранияның дөнья бетереп кычкырып, тузан туздырып чабып килгәне күренде. Кыз ут чыгып янгыннан качкан кебек чаба. Тузгыган аксыл чәчләре, кылын яллары кебек җилдә сибелеп калалар. Шамил аның сүзләрен ишетеп бетерә алмый, ләкин бөтен җаны тәне белән тоя. Нидер булган. "Шамил абый! Шамил абый! Йылдызның аягы сынган! Ирләр җыелышканнар! Йылдызны суялар!" Шамил чалгысын ташлады да, ук кебек ат абзары янына атылды. Ул килеп җиткәндә Йылдыз әнисенеке шикелле ак бәкәлле ал аягын күтәреп басып тора иде. Кырыена җыелган ирләр сөйләшәләр. "Эй, кара инде моның матурлыгын! Хатын урынына кочаклап жатарлык билләһи! Ничекләр итеп моның муенына пычак салмак кирәк? Әйтмә дә инде, таш анасы, таш анасы! Куканны да әрәм иттеләр, хараплар гына иттеләр юртакны. Әнә, Хәбибулла малайы Шамил килә. Ул үстергән кылын бит. Әтисе дә юкка чыкты. Кәнсәдә Хәбибулланы авылга кертмәскә дип әйткәннәр ди. Олы улы Гыйният бу булаш өчен һәлак булмаган булса, өтөрмәнгә утыртасы булганнар. Хәбибулланы һәлак булган улыгына коткарып калган өтөрмәннән. Аларга да килде быел. Нинди гаиләне бетерделәр, тузгыттылар, тәмам юкка чыгардылар", дип аптырашты Ират. Шамил йөгереп килде дә, Йылдызның муеныннан кычып алды. Күз яшьләре белән кылынның чырайын чылата. "Йылдыз, Йылдыз, нишләттең аягыңны? Нишләттең? Хәзер сине суячаклар бит. Сине дә бетерәчәкләр", дип үкси елап, кылынның күтәреп торган ал аягына иелде. Малай тайның бәкәленә кулын тидерүгә, кылын авыртудан гаҗизләнеп кешнәп җибәрде. Шамил башын иеп басып торган тайның күзләренә тутырып карады да, кылын күзләрендә үзен күреп, "Нишлим соң, җаным? Ниләр генә эшлим соң?" дип, тагын кылынны йылый кычып алды. Шунда ул үзенең йөрәк тибеше белән кылын йөрәгенең бердәм булып типкәнен ишетте. Йылдызның йөрәге малай йөрәгенең дөпелдәвен басып, дуылдап, дөп-дөп итеп тибә иде. Сугымчылар Шамилне Йылдыздан көчкә айырып алдылар. "Йылдыз, бәх!" Янында гына салам чәчләре тузгып, күзләреннән туктаусыз яше агып торган Нурания басып тора иде. Әнә ул күлмәк кисәсеннән ипи кисәге чыгарды да, Йылдызга сузды. Кылын кызны таныпмы, җирән кара кирпекләрен күтәреп, Нураниягә карады һәм кызганыч итеп кешнәп куйды. Ләкин учындагы ипигә үрелмәде. "Йылдыз, мә аша инде. Шундый тәмле. Бәх, Йылдыз. Мин сиңа хәзер шикәр китерәм", диде кыз гаҗизләнеп. Кылын әйләнеп тә карамады. Кукан ябылган кәнүшни ягына карап, үзәкләрне зәрдә итеп кешнәп җибәрде. Бу тилмереп кешнәү авазында "Коткар мине, әни" дигән кебек елау,
үксү тавышы ишетелә иде. Ирләр Шамилгә кайтып китәргә куштылар. Бар, Шамил, өеңә кайт, ату авыр булыр. Аягы сынгач рәтләнми инде ул. Каһәр төшкере аның идәнендә жүнләп җәймәгәннәр. Бүген иртән тойларны көтүгә чыгарырга дип абзар ишеген ачсалар, аягы ике таш арасына кысылган. Башка тойлар ирләре белән көтүгә ыргылганда, Йолдыз аягын ала алмаган. Шуннан аягы сынган. Бар, балам, өеңә кайт. Нурания үзәк үзәрдәй әрнүле тавыш белән кычкырып елап җибәрде. Тимәгез! Тимәгез Йолдызга! Суймагыз Йолдызны, терелә ул! Һәм кулынга ташланды. Аны тай яныннан көчкә куып җибәрделәр. Бар, кызым, бар. Кызлар эше түгел ул мал суйган җирдә йөрү. Йолдыз әллә кайдан, җанының иң түреннән айкалып чыккан бер сиземләве белән, җан ачысы белән тагын кешнәп җибәрде. Күзләреннән мөлдерәп яшь ага иде. Ат абзарында Кукан бәргәләнде. Кылынына ярдәм итә алмавына гаҗиз булып, сука-сукалап эштән чыккан аяклары белән тибенә-тибенә әрнеп кешнәде Кукан. Аның иске сосы ат абзарын җимереп, кылыны белән иреккә, далаларга ыргыласы, бу вәхши дөньяны ташлап, күккә ашасы килә идеме? Әллә үзе туып үскән далалардагы кыргыятлар иеренә кушылып, туган якларына очасы, каядыр чабасы, юк буласы килә идеме? Монысы билгесез. Әнә кылыны тагын кызганыч итеп кешнәп җибәрде. Иха-ха! Коткар! Шул мәлдә ниндидер авыр әйбернең дөпелдәп җиргә егылганы ишетелде. Куканның йөрәге шартларга җитешеп типте. Ул арт аякларына басып, иске абзар ишегенә ыргылды. Аның ишекне ватып чыгасы, кылынны коткарасы килде. Әмма «Иха-ха, кичер, балам, кичер» дип кешнәүдән ары уза алмады. Аның бу кызганыч кешнәве язмышы белән килешү иде. Бер ни эшләр хәл юк. Ул акрын гына атлап, горур башын иеп, арата арасына кереп басты. Куканның да күзләрендә яшь иде. Аның өчен барысы да бетте. Юкка чыкты. Шамил дә иләренә таба атлады. Аның артыннан үкси-үкси Нурания теркелдәде. Малай кисәк кенә өлкәнәйде. Җанына бер нәрсә белән дә тутыра алмаслык бушлык, өметсезлек иңде. Кәнүшни ишеге артындагы читәннең күгәргән кадагына Йолдызның кичкенә шелдер тагылган муенсасын салдырып элеп куйганнар. Ә икенче аркылы агачта кылынның тиресе кояш нурларында йылкылдап янып тора. Ирләр язмышы, илләр язмышы, атлар язмышы. 3 тәңгәл язмыш, дип пышылдады карт шымырт, яшел яфраклары белән лепердәп. Илдәге гаяр ирләрне юк итеп, алардагы кешелекне үтергән, гаиләләреннән, балаларыннан айырып, төрмәләргә, зинданнарга япкан, Себер тайгаларына җибәреп юк иткән бу заманда гаяр татар иренең җанын аңларлык, бу мөкәммәл дәһшәтле матурлыкны күрә, саклый алырлык адәми затлар калганмы соң? Калган булса да, аларны юк итү өчен барысын да эшләгәннәр, үзләренең кулларыннан бер эш тә килмәгән шәрәфиләр, гарәфиләр, нахарлар, кафиналар. Куканы өчен авылыннан куылган Хәбибулла, Алансуда балаларны белемле, тәртипле, динле булып үссеннәр дип тырышуы өчен гаиләсе белән Себергә сөрелгән Габдрахман, уңган булган гадел карт Куддус, буларны бетермичә, юк итмичә,
яңа властьны төзү һич мөмкин булмас иде. Алар исән калсалар, кешенең кешелеген бетерә, матурлыкны юк итә торган власть төзү мөмкин булыр идеме? Закир абысы Нәфисәне үзләреннән ерак түгел пешән базары тирәсендәге кибеткә танышы Камалига эшкә урнаштырырга алып килгәч, юан гәүдәле, авыр карашлы, алпан-тилпән атлап йөрүче 45ләр тирәсендәге бу ир-ат кызны бик теләп җыештыручы итеп эшкә алды. Нәфисә дә эш табылуга сөенеп, дәртләнеп, йөгерә-йөгерә эшкә барды. Кайтуына ашарга пешереп, чәен кайнатып, Хәлимә әбисе көтеп тора һәм төпшенә-төпшенә эштә булган хәлләр турында сораша. Кызым, ничек эшләп кайттың? Бигрәкләр дә әйбәт булды әле кибеткә эшкә керүең. Сөтен, майын, каймагын, свежийны гына алып кайтып торасың. Ату сөтләре кайнатырга куюга эреп төшә торган ие. Күмәчләре дә бигрәк күпереп пешкән, табадан гына төшкән кебек. Хуҗаң ниндирәк кеше суң? Сиңа каты бәрелмиме? Юк, әбием, Камалы абый шундый әйбәт кеше, мине бик ярата. Башкаларга да әнә Нәфисәдән үрнәк алыгыз дип кенә тора. Шундый әйбәт кеше безнең хуҗабыз дип тагын бер кат кабатлап куйды. Кызым, артык яратып ташламасын. Ир-ат матур хатын-кыз күрсә, тәмам акылыннан шаша ул. Сак була күр, улан, сак була күр. Юк, әби, хатыны, балалары бар бит аның. Инде малаена 19 яшь. Мин нигә кирәк аңа? Мин ул кибетчелеккә дә өйрәтәм диде әле. Нәфисә гомер буе пычрак җыеп йөрмәссең, зирәклегең, чисталыгың бар, уңганлыгың да җитәрлек. Мин синнән кибетче ясыйм диде. Аллага тапшырдык, кызым. Җете кызыл тиз уңа ул, бигрәк җетеләне. Кибетчелеккә өйрәтү ару анысы. Япь-яшь кыз балага кеше пычрагын җыеп йөрү килешмәс. Әле матур итеп кияүгә чыгасың бар. Ипле генә йөри күр. Ир-ат сүзенә бик ышанып бетмә. Йылан авызына кергән кебек хараплар гына була күрмә, балам. Нәфисә бит урталарын чыкрайтып елмая. Чөнки әбинең бу сүзләрен инде 1000 кат ишеткән. Ләкин шулай да беренче генә кат ишеткән кебек игътибар белән тыңлый. Юк, Хәлимә түти, минем алан суда сылтангәрәем калды. Миңа аннан башка беркем дә кирәкми. Бәлки әле ул минем янга күчеп тә килер. Мин аны шундый көтәм. Аны уйламаган 1 минутым юк. Син бердә курыкма, барсы да әйбәт булыр дип, карчыкны юата. Икәүләп, тәмләп ашап эчеп алалар да йокларга яталар. Бер көнне аларның ишек алдына җигүле ат килеп туктады. Закирҗан тәрәзәдән карап, Нәфисәнең кайтканын көтеп тора иде. Ул шулай Нәфисәнең эштән кайтканын тәрәзәдән күзәтергә ярата. Аның җитез адымнар белән Хәлимә түтиләр ишек төбенә килеп туктаганын, ишек кыңгыравына басуын, көч-хәл белән генә йөрүче карчыкның озаклап ишек ачарга килүен, ниһаять, әби ишекне ачкач, бик кадерле кешесе белән беренче тапкыр күрешкәндәй, икесенең дә шатланышуларын күреп сөенә. Килгән ир-ат арбадан җитез генә сикереп төште дә, Закирҗаннар капкасына таба атлады. Монысы кем булыр тагын дип уйлады Закир. Бүген көткән кешем дә юк. Барып капканы ачса, исән-сау гына торасызмы, Закирҗан абый? Мин Алансудан килгән идем. Исемем Солтангәрәй. Нәфисәнең туганы дип бер егет басып тора. Әйдүк. Әле Нәфисә эштән кайтмаган, менә кайтырга тиеш. Ул әнә теге ишектән кергәч, Хәлимә түтиләрдә яши. Әйдә, затып куям дип, егетне зата китте. Туганы да үзе кебек чибәр кеше икән дип уйлап куйды Закирҗан. Нәселләре матур кешеләрдер күрәсең. Аттан ат туа, биттән бит туа. Матурдан матур туа, ямсездән ямсез туа. Арыш чәчеп, бодай җыеп алып булмый шул. Хәлимә түти дә Нәфисәнең туганын бик яратып каршы алды. Әйдә, үз улым, юлда килеп арыгансыңдыр, туңгансыңдыр дип чәен куеп җибәрде. Истәлгә хәзинәсендә барын тәм-томнарын тезде. Нәрсә белән килдең, ат беләнме? Юк, Хәлимә түти, үзем ат белән килмәдем. Авылыбыздан Хәбир атлы берәү пешән базарына килгән иде. Шуның белән килдем.
Ул иртәгә иртүк китә. Миңа бүген төн катарга урын кирәк иде. Кай тирәдә табып булыр икән берәр урын? Пишән базары тирәсендә фатирга керттердәй кеше юк микән? Кит булмаганны. Әнә Нәфисә бүлмәсендә йокларсың. Нәфисә минем янда ятар. Минем караватым 2 кешелек. Пердә кайгырма. Хәзер кунагымны постоялый дворга җибәрәм ди, булмаганны. Тузга язмаганны. Сеңлең илләдә мәгәр уңган, ипле, шибәр кыз икән. Элдә ярый Закирҗан аны миңа фатирга кертте, рәхмәт төшкере. Ялгызлыктан тәмам интеккән идем. Урамнарга да чыгып йөри алмыйм, бәпкәм. Аяклар бетте. Сызлау сыкрауларына чыдар әмәлем юк. Нәфисә килгәч, шундый да рәхәт булды. Бүтән өемә кот кунды. Сеңлең бик нурлы кыз. Бәхете генә булсын. Үзенә тиң ярын насыйп итсен Худам. Нәфисә кайтып кергәндә, Солтангәрәй белән Хәлимә түти әллә кайчанғы танышлар кебек гәпләшеп, чәй ичеп утыралар иде. Солтангәрәй өстенә буй-буй зәңгәр сызыклы аклы күлмәк, кара камзул кигән. Кайнар чәй ичкәнлектән йөзе кызарып янып тора. Хәлимә түти кызны ишек төбендә. Кызым, туганың килгән. Кара әле, хайраннан утырабыз, отында сорарга онытканмын дип балкып каршы алды. Кем генә булыр икән әбием? Калада минем бер генә танышым да юк, белмим шул дип, Нәфисә аяк киемен салып эшкә узуга, авызыннан Солтангәрәй дигән сүзнең чыгуын сизми дә калды. Егет тә торып басты, әмма кочагына атылырга торган кызның әби алдында уңайсызланып торуын абайлап, "Исәнме, Нәфисә?" дип, кызга 2 кулын сузды. Хәлимә карчык аңлады. Абый түгел, җаный булып чыкты түгелме соң бу озын буйлы, баһадир гәүдәле шибәр егет. Үзенең дә яшь чакларын искә алып, яшьләргә комачауламыйм дип, аш-су бүлмәсенә чыгып китте. Ай-һай, бигрәкләр дә пар килгәннәр. Бәхетләре генә була күрсен, кеше күзе генә тимәсен. Әти-әниемне, энекәшләремне сөрделәр, үзем генә калдым Хәлимә түти, тик кешегә сөйли күрмә, минем иң якын кешем авылда калды. Солтангәрәй исемле дип сөйләгән иде ләбаса. Ничек исеннән чыккан? Нәфисәнең исәнме Солтангәрәй диюеннән әби аңлап алды. Нәфисәнең авыз суларын корытып сөйли торган егете шушы икән. Егет солтаны икән. Өйләнергә калага күчеп килсә, алма бакчасына карап тора торган бүлмәдә торырлар иде, Алла теләсә. Минем үземнең оныклар монда кайтмаячак. Оныклар күрәсем юк. Менә шушы кыска гына арада кызына, дустына, сердәшенә, ярдәмчесенә әйләнгән кыз Солтангәрәйгә кияүгә чыкса, кеше белән аралашырга ярата торган Хәлимә түтинең йортына да ям керер иде. Әбинең инде бала бишегеләргә тилмереп яман сулап торган, әле улы бишегеннән калган матчадагы ыргакка яңа туган сабый бишеге эленер иде. Менә шундый татлы уйлар килде Хәлимә түтинең башына. Юләр дип, эченнән генә үзен-үзе ырышып куйды. Суга сәнәк белән язган хыялларыңны уйлап тилмермәсәнә. Шулай да, коры куаныч булса да, әбинең күз тирәләренә мөлаем гына җыерчыклар җыелды. Күптән төсен җуйган зәңгәр күзләренә елмаю кунды. Мин дә мәңгелек түгел бит. Улым Казанга мәңге әйләнеп кайтмаячак. Марҗа килен оныкларымны да әллә кайчан ширкәүгә алып барып чукындыргандыр инде. Уланнарга исемне дә берсенә Ибан, икенчесенә Иштапан кушканнар. Әзрәк татарныкына охшаган исем кушсалар ни була иде инде. Үткән ел Казанга кайткач, улының балаларына Ибан, Иштапан дип дәшүенә Хәлимә карчыкның йөрәгеннән каннар тамды билләһи. Иске татар бистәсендә, күбесенчә татарлар яши торган бистәдә ахирәтләре Хәлимә карчыкка: "Эй, ахирәт, бу улыңны кеше төсле итеп тәрбияли алмадыңмы? 'Алмадыңмы? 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 'Алмадыңмы?
әллә нинди марҗага өйләнмәсә, үзебезнең калабыздан мөселман беткәндер дип, рәнҗеп карыйлардыр сыман. Хәлимә карчыкның йөзенә бәреп әйтмәсәләр дә, оныкларын Асылбикә, Йөзембикә, Сәмигулла, Ямбикә дип чакырганда, карчыкның Ибан, Иштапан, Айда Шәйпит дип дәшүләре ахирәтләре өчендә, Хәлимә түтинең үзе өчендә авыр, бик авыр. Карчык андый минутларда үзен шундый өтек итеп сизә, йөрәге сулык-сулык килеп сызлый, өзгәләнә иде. Инде менә өйләренә үз аяклары белән мөселман сылуы килеп керде дә, карчыкның өен генә түгел, инде кыргаксый башлаган әрнүле йөрәген бетмәс-төкәнмәс нур белән тутырды. Әле шуның өстенә үзе кебек үк ир-егете дә бар икән. Мин йорт-җиремне теге дөньяга үзем белән алып китмим. Нигеземдә калырга менә дигән мөселман гаиләсе килер иде дип хыялланды карчык. Ул зур бүлмәгә кергәндә, кыз белән егет бер-берсенең каршына утырганнар да, елмаешып нидер сөйләшәләр, аңлашалар иде. Нәфисә ишек төбенә килеп баскан Хәлимә карчыкка: «Әбекәем, бу Солтан Гәрәй, минем иң якын кешем. Мин сиңа сөйләгән идем инде, әти-әнием мине калдырып Себер киткәннән соң, таянычым да, яклаучым да ул булды. Солтан Гәрәй әти-әниемнең ризалыгын сорап калды. Без миңа 17 яшь тулгач, өйләнешергә сүз куештык. Солтан Гәрәй дә Казанга күчеп килмәкче була дип, әбине кочаклап угалды. Тик торыр урыны гына юк. Бигрәкләр яхшы булыр, кызым. Мин дә торырсыз. Күңелең киң булсын, сыярбыз әле Алла теләсә. Мин дә бит мәңгелеккә килмәгән, шушы иске бистәдә матур гына гаилә корып яшәп ятарсыз. Бер дә кайгырма. Ә бүген, кызым, син минем янда йокларсың. Солтан Гәрәй синең бүлмәдә кунар дип, кыз белән егеткә сүз әйтергә урын калдырмыйча, аш-су бүлмәсенә чыгып китте. Солтан Гәрәй ашкынып кызны кычып алды. «Бәгыркәем, мин шундый бәхетле, юк, без шундый бәхетле», дип пышылдады, Нәфисәнең шигә турлары бөдрәләнеп торган кара чәчләреннән үбеп. «Тиздән, тагын 1 елдан сиңа 17 тулыр. Ә аңынчы мин Донбасска китеп шахтада эшләп кайтырмын. Аннары синең янга, Казанга килеп, эшкә урнашырмын. Син, Нәфисә, бигрәк әйбәт әбидә яшисең икән, күз генә тимәсен. Закирҗан абыеңа рәхмәт инде. Их, миңа да берәр эш табарга булышса, шундый шәп булыр иде дә бит. Беләсеңме, Нәфисә, син киткәннән соң миңа Алансуда бер ям калмады. Сине уйлый-уйлый тилерәм буга инде. Әти-әниемнең ризалыгын алдым. Ярар, үзеңә кара. Нәфисә югалганнан соң ялгыз торна кебек йөрисең, үз-үзеңә урын таба алмыйсың. Төп йортта калырга энең Хәкимулла бар, үзеңә карасың, анда бәлки үзеңә берәр кыз табып өйләнеп тә куярсың диделәр. Акрынлап Казанга күчәсе иде. Аннары бар борчуларны онытып, мәңге бергә булыр идек дип, әллә үзен, әллә кызны юатты егет. Хәлимә түти: «Әйдәгез, ашым суына ашап эчеп алыгыз да, син, кызым, бик арымаган булсаң, Солтан Гәрәйгә Казанны күрсәтеп кайт. Әле аның калага беренче килүе икән. Җәһәт кенә шәйләп алыйк», дип, аш бүлмәсенә чакырды. Нинди акыллы карчык син, Хәлимә түти. Кайлардан гына беләсең Нәфисәнең Солтан Гәрәй белән ялгыз гына каласы килүен. Әллә күктән төшкән фәрештә инде син. Әллә канатлары кайрылып ялгыз калган яралы кош баласы кебек Нәфисәне якларга, сакларга күкләрдән иңдең инде. Зинһар өчен авырып кына китә күрмә. Озак яшәргә тырыш. Нәфисә белән Солтан Гәрәй аш-су бүлмәсенә үттеләр. Тамакларына ризык үтмәде. Күңел өчен генә берәр чынаяк чәй эчтеләр дә, дуга кылып, өстәл яныннан торып киттеләр. Хәлимә түти пешергән кичке аш ашалмыйча калды. Аш-су кайгысы юк шул сездә, уланнар. Тик матур гына йөри күрегез. Намусыгызга тап төшермәгез, дип, егет белән кызны әтисе әйтә торган сүзләре белән озатып калды карчык.
Зәңгәр шарлаклы йортның икенче катындагы кичкенә генә балконга чыгып баскан Закирҗан, кулга кул тотынышып чыгып киткән Нәфисә белән абый җаны артыннан уфтанып: "Менә кем бәхетенә үскәнсең икән, сеңлем", дип, балкон тәрәзәсен япты да, кухняда савыт-саба юып азапланган хатыны ишеленгән мәүлиясенә, үзе әйтмешли, өлешенә тигән көмешенә таба атлады. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Солтангәрәй Нәфисә яныннан кайткач, туры Фәгыйлә карчыкка китте. Нәфисә турында барысын да сөйләп бирде. Кешегә сөйли күрмә дип, Көлештәге Җәкәү агайның кызга ничек булышуы, Җәкәүнең әшнәсе Закирҗанның кызны фатирга урнаштыруы, эшле итүе турында бәйнә-бәйнә сөйләде. Карчык тыны көне бетеп сөенде. Солтангәрәйнең киң җилкәсеннән әллә ничә кат шап-шып итеп сөйде. Кат-кат сөйләштеләр. Егеткә: "Эй Аллам, рәхмәт сиңа. Инде өметем өзелгән иде. Оныгымны исән килеш күрә алмам" дип, йылый-йылый күз нурларым түгелеп бетте. Яхшы хәбәрең өчен рәхмәтләр яусын, улым. Алланың олы рәхмәтләре яусын. Үзеңнең йөргән юлларыңа рәхмәт фәрештәләре чыгып торсыннар. Тормыш юлларыңда яхшы кыз очрап, матур гаилә корып яшәргә язсын. Миңа яхшы кыз очрады инде. Нәфисәгә өйләнәм мин. Габдрахман абзый белән Зөһрә түтидән аның кулын сорап калдым бит мин. 17-се тулуга никах укытырга булдык. Аңарчы Донбасс якларына барып, шахтада бераз акча эшләп булмасмы дип торам. Тик син Нәфисәнең исән икәнлеген беркемгә дә белдерә күрмә, Фәгыйлә түти. Хараплар гына әйтәрсең. Кит аннан, дип сөенде карчык. Кара син тешләкләрне. Миңа әйтмәгәннәр дә. Ничек җаннары түзгән диген син? Мин бит инде өметемне өзгән идем. Нәфисәм суларга батып үлгәндер дип, әллә ничә кат ашын үткәрдем. Тулы Коръән хәтем кылдым. Аллакаемла, рәхмәт сиңа. Сөенешләремнән йөрәккәем ярылмаса ярар иде. Солтангәрәй, авылның күрке бит син. Әти-әниең дисеңме? Әби-бабаң дисеңме? Нәселегез шәп, булдыклы. Әгәр Нәфисә белән кавыша калсагыз, әти-әниләре сөенеп, куанып бетә алмаслар иде. Менә бер оныгым булса да табылды. Себердәгеләреннән генә бер хәбәр хәтер юк. Исән генә булсыннар. Начар хәбәрләр килеп, үзәкләремне генә үзмәсен инде, диде карчык, сөенечле яшьләрен яулык чите белән сөртә-сөртә. Солтангәрәй улым, сез кайда торырга уйлыйсыз соң? Кавыша калсагыз диюем. Нәфисәгә монда кайтырга ярамас ич. Анысы яшьләр әле сез, югалып кала торганнардан түгел. Аллаһ Тәгалә бер җаен бирер. Җан биргәнгә җүн бирермен дигән. Казанда Нәфисә яши торган фатир хуҗасы: "Миндә торырсыз, әнә аерым бүлмә бар, никах укытып шунда яшәрсез", диде. Закирҗан абый эшкә урнаштырырга вәгъдә итте. Фәгыйлә түти кинәт аңына килгәндәй: "Эй Аллакаем, бөтенләй онытканмын лабаса. Миңа бит Үзбәкстанга улымны күмәргә барганда Кода бер җазу биргән ие. Оныгыңны тапсаң, кулына шушы җазуны тоттыр. Бу кагаз белән аны беркем туктатып тормас. Минем янга килер, үзем булышырмын дигән ие", диде. Һәм укалы шәй кагазына төреп, 4кә бөкләнгән кагазны Солтангәрәйгә сузды. Зур зәңгәр пишәтле кагазгә Юсупова Нәфисә Габдрахман кызы Үзбәкстанга бер нинди тоткарлыксыз барып җитә ала дип язылган иде. Ул бит Казанда бөтенләй башка фамилия белән йөри. Бу кагаз ярар микән соң аңа? Аннары аның бит инде хәзер Үзбәкстанга китәсе юк. Без бергәләп Казанда калырга булдык. Ярар, алыйм әле. Бәлки кирәге чыгар дип, белешмәне һәм адрес язылган кагазны алып, түш кесәсенә тыгып куйды Солтангәрәй. Казан каласының таш урамнарында Нәфисә белән икәүдән икәү генә үткәргән көннәре, якты бер төш,
әллә инде бер моңсу җыр булып исенә төшкән саен, күңеленең иң нечкә, иң серле кылларын тибрәтеп, күңелен җылытып тора. Бу нәфисәле, бәхетле көннәр тизрәк килеп җитсен иде дип сабырсызлана егет. Ул күңелендә әллә нинди бер җиңеллек тоеп, иләренә таба атлады. Кара сине, тормыш көтмәгәндә бөтенләй башка якка әйләнеп бара түгелме соң? Үзбәкстанга түгел, үзебезнең Казаныбызга гына чыгып китәргә туры киләчәк. Аңарчы Донбасска барып, 8-9 ай шахтада эшләп кайтса, иләнгәч беренче вакыт торып торырга акчасы да булачак. Аннары Казанда эшкә урнашыр. Закирҗан абыйсыннан сораса ярдәм итми калмас әле. Булай бик әдәмрәтле кешегә охшаган бит ул үзе. Иң мөһиме, сигәне, Нәфисәсе янында булачак. Шынып йөрде Солтан Гәрәй. Кайчан урак бетәр дә, кайчан Донбасска китәрмен, кайчан Казанга кайтып, Нәфисә белән гомерлеккә кавышырмын дип алгысыды. Газизҗан кайчагында улына карап аптырый. Син, егет, Казаннан әллә нишләп кайттың бит әле? Әллә җен алыштырып кайтарды инде үзеңне? Ашаган ашыңның, эшләгән эшеңнең рәте юк. Нәфисә югалгач бер үзгәргән идең. Инде Казаннан әллә нинди зимагурга әйләнеп кайттың. Әллә Ходаем берәр чәчбигә бәйләндең инде. Нәфисәне дә бик тиз оныттың. Ачуымны китерсәң, Мәтәскәгә кияүгә чыккан авыл кызы Миңсырур кызына өйләндереп куярмын әле. Шибәрлеге дә бар, уңганлыгы да бар дип сөйлиләр. Монда уттай эш өстендә авызың белән йолдыз чүпләп йөрисең. Әйтсәң, колагың ишетми, маңгай күзеңдә ботак тишегенә әйләнде. Бер кемне күрмисең, бер кемне ишетмисең. Авылда кызлар даш урта. Әти, диде Солтан Гәрәй, миңа ни эшкә синең авыл тулы кызларың? Казанда да кызлар артыннан йөрмәдем. Эш эзләп, каяда булса баш төртергә урын булмасмы дип, көне буе чаптым. Миндә кызлар кайгысы юк әле, әти. Миңа эш мәсьәләсен хәл итәргә кирәк. Эш табылса, фатир мәсьәләсен. Мин авылда калмаячакмын, точно калмаячакмын. Әти, ачуланма берүк. Миңа Миңсырур түти кызы да, авылдагы дашурта кызларың да кирәкми. Үземә беркем күренми. Нәфисә барысын да үзе белән алып китте. Миңа оннан башка беркем кирәкми. Менә, урак беткәч, Донбасска шахтага чыгып китәрмен дип торам. Нәфисә менә инде 1 ай кибетче булып эшли. Бөтен товары матур итеп шкафларга тезелгән. Иртүк килә дә, җыештыручыны да көтеп тормый, элек җыештыручы булып эшләгәндә өйрәнгәнчә, тиз генә киштәләрне, идәннәрне юып чыгара. Аннары кулларын сабынлап юа да, эшкә тотына. Кибет хуҗасы Кылый Камали Нәфисәнең очына эшләвен, комачауламасын дип алъяпкыч бәйләүче астына тыгып куйган тыгыз кара чәч толымнарын, сатып алучылар белән сөйләшкәндә елмаюын, елмайганда бит уртасында сөйкемле генә нәни чыкырчыклар хасил булуын читтән генә күзәтә. Кызның йөгерә атлый эшләгәндә чың-чың итеп куя торган шулпы җырын сокланып тыңлый. Бу кыз һич шиксез минеке булырга тиеш. Һич шиксез. Мин аны икенче хатынлыкка алырмын. Әгәр шулай булса, мин аны балда майда гына йөздерәчәкмен. Кулларымда гына күтәреп йөртәчәкмен. Улым Ибраһим Нәфисәдән 2 яшькә өлкәнрәк анысы. Әле аннан кала Нәфисәдән 1 яшь кенә кече Нуркамал, 12 яшьлек Сәлим Гәрәй бар. Анысы куркыныч түгел. Хатыннан ризалык кирәк. Әгәр айрам дисәм, анысы да әллә кая китмәс. Кыз гына риза булсын. Шундый уйлар белән көн сайын үзенең бүлмәсендәге кечкенә генә тәрәзәдән Нәфисәне күзли Кылый Камали. Үз сәгате җитеп, 1 юрган астында кызны кочаклап ятачак назлы, сәгадәтле сөю төннәрен көтә. Пыскып яңгыр явып торган елак көзне кыш алыштырды. Габдрахман хәлфәләрнең ий каршындагы кәнәфер куагын ап-ак бәс сарып алган. Сыерчык ясы өстендә салкыннан йоннарын кабартып,
томшыкларын канат асларына кыстырып, ике шипшык утыра. Кара, булар да сыерчыклар ясына кирип ыялаганнар. Габдрахманнар өенә кирип утырган килмешәк галәүләр кебек, ди, йорт тирәсеннән үткән барганнар. Әйе, ятим бу йорт. Галәүләр гаиләсе үги шул аңа. Йорт һаман шын хуҗаларын көтә. Тик Габдрахман хәлфә дә, Нәфисә дә, Зәйтүнә түти дә башка кайтмаячаклар. Аларның сандугач ясы шикелле гаиләләрен тузгыттылар, бетерделәр, юк иттеләр. Инде бу кәнәфер куаклары да, күңелләрне алгысытып торган зәңгәр шарлаклы йорт та үзләренең уңган булган, шушында гомер кичерербез дип, җаннарындагы хыялларын куша-куша бизәкләп ясалган тәрәзә йөзлекләрен үз куллары белән кайып ясап, ак зәңгәр төсләргә буяган хуҗаларын күпме генә көтсә дә кайтмаячаклар алар. Хуҗаларымны, үзегезгә белем биргән мөгаллимегезне саклап кала алмадыгыз дип, рәнҗи ыңгыраша кебек ябылмыйча калган җил капка. Ишек алларын, капка төпләрен Габдрахман ялт иттереп көрәп себереп тора иде. Карны тип-тигез итеп көрәге белән кисә дә өскә ата. Кыш урталарына җиткәндә, кар таулары кеше буеннан да биегрәк булып иелә. Бу таулар хуҗаның уңганлыгын булганлыгын күрсәтеп тора кебек иде. Галәү җүнләп сукмак та салмаган. Шуңа күрә җил капкада ябылып бетә алмыйча, җилдә шыңгырдап хуҗасына ялвара сыман. Чык, көрәгеңне ал да сукмак сал инде. Үзеңә дә кирип чыгып йөрергә уңайлы булыр. Кызың да суга барганда таеп егылмас. Элекке хуҗаларымны рәнҗетеп, әдәм актыгы булып рисвайланып йөрмә. Чык дип ялына кебек җил капка. Ул да күрәсең, үзенең ипле, уңган хуҗасын сагынадыр. Азрак күгәнендәге майы бетеп шыгырдап ачыла башласа да, Габдрахман куе кара дегет белән мул итеп майлап куяр иде дә, җил капка тынып, "Эй рәхмәт яугыры, яр яле майлап куйдың, югыйсә йоклап яткан балаларыңны уятудан куркып кына шыгырдап ачыла идем" дип, сак кына, тавыш-тынсыз гына ачыла башлар иде. Авыл халкы Галәү гаиләсе белән исәнләшмәсүк булды. Каравыл өенә җыелган ирләр дә Галәү килеп керсә шып туктап калалар. Сүзсез шомлы тынлык урнаша. Алай итеп, булай итеп сүз башлап карый Галәү. Үзенә игътибар итүче булмагач, "Мин сезгә сөйлимме, каравыл өенә сөйлимме? Әллә барыгыз да авылыгыз белән телсез чукрак калдыгызмы?" дип дулый өенә кайтып китә. Ул чыгып китүгә, ирләр барысы бергә телгә килеп Галәүне сүгәләр. Тагылырсың әле, хәлфәнең рәнҗеше төшми калмас. Бер көнне кызы Гөлнәзирә дә, "Мин моннан соң урамга да чыкмыйм, суга да үзегез барыгыз. Кеше арасында йөрерлегемне калдырмадыгыз. Мине хәзер кешегә дә санаучы юк. Бөтен кеше минем янымнан күрмәмешкә салышып үтеп китә. Элек миңа күзе төшеп йөргән Гыймран да кырыемнан башын читкә бурып уза. Битердегез шушы хуҗлыгыгыз, хөсетлегегез белән. Битердегез. Әле хәлфә рәнҗеше генә түгел, торна рәнҗеше дә төшәчәк сезгә" дип үкси елый. Хәлфәләрне куган көнне йорт өстегездә үзгәләнеп, ашыргаланып, сез атып алган парын эзләп очкан торнаны да икенче көнне үк атып алдыгыз. Суларга төшеп агыплар китим микән әллә? Кайларга гына китеп башкайларымны битерим икән, Раббым, бер Аллам. Зөһрә апайның ак шәлен ник алдыгыз аны? Таргидан башка кеше алсын иде. Аның белән байырбыз дип уйладыгызмы? Әнә егетләр, бу шәл синең башыңда кәфенлек кебек диләр. Аннары ул башындагы ак ефәк шәлен йолкып алды да, казан кырыенда аш пешереп торган әнисенә атты. Әнисе кайнап торган казанга тары ярмасы салып тора иде. Казан капкачын ачуга, җылыга йылышкан кызгылт сары тараканнар куркынышып, керергә тишек эзләп чабыштылар.
Кыз сәке өстендәге корама юрганнарны, мендәрләрне бәреп төшерде һәм ауный-ауный елавын дәвам итте. Бар дөньясына ачу итеп, йөрәгенең әрнүенә түзә алмыйча, җыелган хәсрәтен ташулар итеп агызды. Никләргә генә дөньяларга килдем соң мин? Без авылда иң әдәм рәтсез кешеләр беләсегез килсә. Әнисе кызы янына килеп: "Я, баш ярылып күз чыкмаган, шул кадәр бетеренмә. Шиләгенә күрә капкачы сиңа да табылыр әле. Матурлыгың, уңганлыгың бар. Менә миңа да атаң өйләнде бит. Сиңа да булыр. Ходайдан вәгъдә җитмәгәндер, никах вакытың җитмәгәндер", дип, кызының чәчләреннән сыйпамакчы булды. Кыз әнисенең кулларын этеп җибәрде дә, гасабиланып: "Менә әти сиңа өйләнмәгән булса, мин тумаган булыр идем. Бу хурлыклы дөньяларда яшәгәнче тумый калуың арурак булган булыр иде. Менә капкачсыз чиләк була бит. Ул мин инде. Мин ул капкачсыз чиләк. Китәм бу авылдан. Бөтенләйгә чыгып китәм. Әйтте диярсез. Хәлфә йортында таракан белән тутырдык. Әгәр Зөһрә апай кайтса, шаккатып егылып үләр иде. Әллә көн сайын меңәрне балалыйлар инде, валлаһи. Бөтен йортны гаскәр кебек бастылар. Катырып та карадыгыз. Кешенең өендә салкыннан бетәләр, катып үләләр иде. Безнең тараканнарга салкында ни пашум. Алар беткәнче без үзебез бетәчәкбез. Хәер, булай да биттек инде. Хәлфәне куган көнне үк үлдек без. Безнең җирдә кеше куркытып, өрәгебез генә йөри. Күпме әйттем күчмигән хәлфә өенә, үз өебездә генә калыйк дидем, тыңламадыгыз. Менә яшәгез инде хәзер." Кыз ишекне дөбердәтеп ябып чыгып китте. Әнисе аптырап сәке йөзлегенә килеп утырды да, тирән уйга чумып, күз яшьләрен сөртә-сөртә: "Син аларга яхшы булсын дип тырышасың. Яхшылыгың өчен җыен кирәкмәгән сүз ишетәсең", дип зарлана-зарлана Казандагы боткасын булгатырга турып китте. Төне буе йоклый алмады Гөлнәзирә. Ә иртән, таң беленүгә, әти-әнисе йокыдан уянганчы, авылдан чыгып китте кыз. Кеше рәнҗетеп, кеше малына хуҗа булып яшәгән әти-әнисе янында башка бер генә көндә торасы килми иде аның. Ул якты киләчәк, парлы матур тормыш турында хыялланды. Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шымырт хатирәсе. Ай-яй кытырып та карый бу буран. Бөтен дөньяны тузгыта. Бүрәнәләргә, тәрәзәләргә сыланып, әллә ниләр кылана. Карт кырыларның кичкенә йортларын бөтенләй күмеп китеп, өйләреннән казып чыгарган кешеләр дә бар. Әнә түбән урамның күркә Мәүлетгали хатыны Гыйзениса түтинең үй түбәсе дә күренми. Кар тау астыннан сурайып, морҗасы гына тырпайып тора. Ул урам астарак булганга, карны гел шулар өстенә ия. Буран басылгач, бала-чага Гыйзениса түти түбәсеннән тау шуып рәхәтләнә. Гыйзи әбиләре аларны ачуланмый. Тау асты урамында кирип йөрер күршеләре дә калмаган. Барысы да буранлы кыштан, кар астында күмелеп калудан туеп үчеп киткәннәр. Әби үзе генә яшәп, ялгызлыктан тәмам арыган, шау-шулы тормышны сагынган. Шуңа дәшми әбиегез. Авыл яшьләре буранлы көннәрдә җыйнаулашып килеп, шаяра-шаяра кар крәп, Гыйзениса түтине әсирлектән азат итәләр. Аларга ишек ачканда, карчык чәен кайнатып, кыймагын пешереп куйган була. Бал итәкле аклы күлмәк итәкләрен ыштан бөрмәсенә кыстырып, тешсез авызын йырып, балкып каршы ала яшьләрне Гыйзениса түти. Урамнан кергән салкын һавага кыймак исе кушылып, әллә нинди бәрәкәтле ис тудыра. Әйдүк, узыгыз әле. Менә кичә буран башлангач, әшигә кыймак куеп җибәрдем. Иллә дә мәгәр уңды кыймагым. Мин бит сезнең киләсегезне белдем. Җарияле сез бар. Ату Гыйзи әбиегез язга кадәр пилендә ятар иде. Рәхмәтләр генә җаусын ыланнар, дип, ыштан балакларын җилфердәтеп, бик кадерле кунакларны сыйлаган кебек каударланып, ашъяулык җәйгән сәке өстенә ризык ташый. Яшьләргә дә бураннан соңгы бу көн бәйрәм кебек. Буран тынуга,
киез итекләрен киеп, көрәкләр тотып, асқы урамга карчыкны коткарырга ашыгалар. Авылның урам итәгендәге тыныч кына яшәп ятучы Каюм белән Асилә дә инде 2 көн буе туктамыйча дулаган бу бураннан тәмам гарык булып, менә бозауларга тиеш булган сыерларын сәгать сайын чыгып карап, төннәрен йокысыз үткәрделәр. Габделкаюм: буран булса, суыгы йомшый торган иде. Бу ни хәл бу? Бураны буран, җиленең әчлеген генә күрсин. Аллам сакласын, юлда берәр кеше калса, катыплар гына үләр. Мондый көнне кеше этендә урамда тотмас, дип сөйләнә, үзе белән бер көтү салкын сөйрәп килеп керде. Ишектән кергәч тә ишеген ябалмыйча аптырап бетте. Җил ишекне кайырып атардай булып дулы иде. Закламас инде, берәр сәгатьтән бозаулар. Мин азрак ятып торам. Шиметем генә күз йомып ширем итеп алыйм әле. Асилә, син йоклап китә күрмә, бозавы катып үлә күрмәсен. Караплар гына булырбыз. Этне дә малап зарына керттем, бигрәкләр суык жәлләдем, дип ястыкка башын төртте. Асилә тавышка уянган нәни кызын бишектән алып, юеш астын алыштырды да, сөт белән тулышкан аппак күкрәкләрен чыгарып, бала имезергә утырды. Әле күзләрен дә ачмаган кызчык, иреннәрен очлайтып, кабалана, әнисенең күкрәкләрен эзләп тапты да, мес-мес итеп имә башлады. Мич кырыендагы корама киез ябылган эскәмиядә әллә нинди җан тынычлыгы, рәхәт бер гыжылдау тавышы чыгарып, сыры мәче йоклап ята. Бу авазга баланың мес-мес итеп имгән тавышы да кушылып, Асиләдә шундый да матур хисләр уяттылар ки, ул: «Я Аллакаем, мине шушы бәхетемнән аерма. Менә дигән ирем, җылы өем, кочагыма алып сөярлек балам бар. Йортсыз җирсез булсаң, шундый салкын буранда җылынырга пычмагың, күкрәгеңә терәп кисәргә икмәгең булмаса, ни хәлләр итәр идең? Аллага шөкер, Ходай Тәгалә миңа шундый матур тормыш биргән. Аллага шөкер, дип, йоклап киткән баласын бишеккә салды да, аяк-кулларын як-якка ташлап йоклаган кызының матур йөзенә сокланып карап торды. Субханалла, диде Асилә, кызында иренең чалымнарын күреп. Субханалла, әтисенә охшаган кыз бала бәхетле була диләр. Исән саугына үсәргә язсын. Бәйләвен алып, аркасын җылы мичкә терәп утыруы булды, мәчесе уянып, йомгагы белән уйный башлады. Эй, Ходаем, апамнар Себердә ничек түзәләр икән? Аларның ни хәлләре бар икән? Бер хәбәрләре дә килми. Шушы бураннарда аларның җылы өйләре дә юктыр. Анда куылганнар җир казып, землянкеләрдә торалар икән дигән хәбәрләр генә ишетелгәли. Асиләнең апасын кызганып күзләренә яшь җыелды. Ул бәйләвеннән туктап, күпмедер вакыт кар каплаган тәрәзәләргә карап, уйга калды. Җил әллә нинди авазлар чыгарып улый. Вакыт-вакыт тәрәзәне тырмаган тавышлар ишетелеп куя иде. Хатынның күңеленә бер төрле шом инде. Әллә тәрәзәне кемдер шакый инде? Әллә эт тырныймы? Алай дисәң, этне малап зарына яптым диде түгелме? Шуннан ул, тукта, сыер бозаулап бозавы катып ята күрмәсен дип ирен уятты. Син әйтәм, тор әле, сыер янына чыгып керәле. Шактый вакыт авышты, бозауламадым икән. Сарбайны да абзарга ябып куйдым дисең. Әллә ничек кенә тәрәзәне кемдер тырнаган кебек. Буран шулай кытырамы? Колагыма гына ишетеләме? Габделкаюм сикереп торды да, өстенә сырмасын киеп чыгып китте. Асилә азрак йоклап булмасмы дип сәкегә менеп ятуга, булдырда нидер аудымы, дөпелдәгән, ухылдап үксегән тавышлар ишетелде. Хатын эчке күлмәктән килеш кенә булдырга чыкса, ире әллә ниткән, кеше дисәң кеше түгел, бозау дисәң өстенә әллә ниләр япкан әйбер күтәреп кереп килә. Асилә: «Аллакаем, бу ни бу?» дип иренә текәлде. Каюм исә
аяк киемнәрендә салмыйча күтәреп кергән әйберен сәкегә түшәлгән урын җир өстенә салды. Ире теге әйбернең өстенә уралган искеләрен ачып җибәрүгә, Асилә ах итеп сәке кырыена лапылдап килеп утырды. Бу Нәфисә иде. Кызның бите ишеп аппак булган, чәчләре тузгыган, баш түбәсеннән көмеш юл булып агарган чәчләре дүрткә бөкләнгән сукны астыннан бүселеп чыккан. Кул бармаклары да ишеп агарып тора. Өстенә кигән иске сырмасы астында сулаганда бер күтәрелеп, бер төшеп торган шактый зур корсагы күренеп тора. Асилә нишләргә белмичә кызның өстенә капланды. Балакаем, нишләдең? Нәрсә булды? Кайлардан килешең? Ничекләр генә килеп җиттең дип кабалана, кызның өсләрен чишендерә башлады. Каюм дим, каюм, тизрәк, тизрәк аякларын салдыр, аякларын җылыт диде дә, Нәфисәнең кулларын тыны белән җылытып, акрын гына ышкый башлады. Нәфисә аяк кулларының әрнүенә аңына килеп: "Апам, мин төрмәдән качтым. Мине эзлиләр. Качыр мине" дип бер генә җөмлә әйтте дә йоклап китте. Кирфигенә эленеп калган күз яшьләре тәгәрәп төшеп, чәчәкле мендәр өстенә тамдылар. Асилә аптырауыннан гаҗиз булып иренә текәлде. Нинди өтермән турында сөйләшә ул? Син әйтәм, саташам әллә? Ничекләр бу буранда килеп җитә алган? Бу корсагы кемнән икән соң бу баланың, каюм? Ах, Алла, каюм гынадырла. Каралы бәгыркәем, чәче агарган түгелме соң? Әллә бәскенәме дип, Нәфисәнең чәчләрен сыпырып алды. Бар әле келәттән казма ялып кер. Битләрен, ишегән кул-аякларын майлап куйык. Чәче агарган лабаса. 16 яшендә чәче агарган. Тукта, уянуына чәй куеп җибәрим әле. Мәтрүшкәле чәй ишербез диде дә, самавырына шаулатып су салып, ут үрләтеп кенә җибәргән иде. Ишектән ала-кыла бозау күтәреп, Габделкаюм килеп керде. Менә сиңа сыерыбыз бикәч бозау алып кайткан. Мин чыкканда инде ялап бетереп тора иде. Әлдә ярый вакытында чыкканмын. Суы гына чыдый торган түгел. Иртән бозау имезергә сыерны өйгә кертмичә булмас дип, бозауны идәнгә бастырып куйды да, казма ялып керергә дип чоланга чыгып китте. Бозау кара җимеш кебек күзләрен Асиләгә төбәп, нәзик хәлсез аяклары белән тайып егылудан куркыпмы, әнисе дип белепме, алпан-тилпән атлап, Асиләгә юеш борынын төртте. Җаныкаем, дөньяларга килгәнсең икән, исән сау үсәргә язсын дип, Асилә бозауның дымлы башыннан сыйпап куйды да: "Бездә кеше шанмаслык хәлләр бар бит әле. Синең кайгың юк" дигән кыяфәт белән Нәфисә янына килде. Аннары ире алып кергән казны алып, аның майлы җиреннән бер калҗа кисте һәм мул итеп кызның ишегән битләрен, аяк-кулларын майлады. Аның янына килеп утырган Каюм: "Карале, Асилә, бу кызның төрмәдән качуы хак булса кирәк. Әгәр шулай булса, иманым камил, иртәгә үк безгә килеп җитәчәкләр. Барыбызның да башын бетерерләр. Кигән киемнәренә караганда, бу бала дөресен сөйләгәнгә охшаган. Аны эзләп монда килмичә кая барсыннар? Син бит аның якын туганы. Әллә таң атканчы түбән өйдә бәрәңгеләрне читкәрәк итеп, йоклый торган урын әзерлекме? Нигәдер җанымда тынгылык юк. Син ни диярсең?" Әтиләре Нәфисәне качырып калдырганнар дип ишетелгән иде. Димәк, тотканнар, өтермәнгә япканнар. Әни бит аны үлгән дип ашларын үткәрде. Ходаем, Каюм, нишлик икән соң? Бар түбән өйдә такталарда ни дә булса әмәлләп куй. Үзе уянмыйча бер ни дә белә алмаячакбыз. Инде озакламас таң да атар. Иртә белән күрше-күлән керүе бар. Алла сакласын. Аллаһ Тәгалә сакланганны саклармын дигән. Астына җәяргә иске толыпны төшер дип, каударлана сөйләнде Асилә.
Асилә белән Габделкаюм төн буе бәрәңге, дымлы җир исе килеп торган түбән өйдә Нәфисәгә яши торган бүлмә һәм ятак әзерләделәр. Агачтан өстәл дә ясап куйгач, хайран гына бүлмәгә охшаган урын килеп чыкты. Ярар, әле бәлки төрмәдән дә качмагандыр. Саташып кына сөйләнәдер. Кирәге чыкмаса сүтәрбез, диде Каюм Асиләгә. Әле аның булып торуы ару. Тиздән таң атар, күрше-күлән килеп кереп, төн буе утыгыз янды дисәләр, сыерыбыз бызаулады, шуның белән матавыкландык диярбез. Сәбәбе бар. Дөньясы бигрәк булганчык бит. Әле бер кешене, әле икенчесен чүпләп кенә торалар. Әнә бер атна элек Сәхип Җамалның малайын укырга дип алып киткәннәр иде. Фызуга диме? Качып кайткан Таһирҗан. Артыннан килеп, ишекләрен ачмагач тәрәзәләрен алып кергәннәр дә сөйрәп алып чыгып киткәннәр. Шул китүдән ул яшь малайны Сәхип Җамал таба алмый икән. Малайын эзләп, әйберләр төяп, авылдашлары белән атка утырып юлга чыккан әнисен авыл куштаннары чанадан тибеп төшергән. Монда дезертир үстереп яткан анага ат чанасында урын юк, әнә җәяү бар дип әйтеп әйтәде, ятсыз. Теге базар көн бик буранлы иде бит. Сәхип Җамал түти адашып йөргән. Кичкә хәтле йөрдем, инде кайтып җиттем дисәм, тагын шул ук урынга киләм дә чыгам. Аннары соң әллә кайда бүреләр улый башлады. Сузып улыйлар. Кытым чыкты. Караңгы төшкәч, өч яктан 3 пар яшел ут булып янып тордылар. Тәмам хәлдән тайдым. Инде бетәм икән. Таһирҗанымны күрмичә үләм икән дигәндә, ат пышкырган аваз ишеттем. Бу саба кешесе булып чыкты. Рәхмәт җаугыры, шундый игелекле кеше икән. Авылга хәтле кайтарып куйды. Әле өстендәге толыбына хәтле салып бирде. Апа, ышып биткәнсең бит, мә, минем толыпны киеп җылын дип әйтәди. Ул бала Фызуу дигән җирдән ачлыкка, җәфалауларга, сагынуга түзә алмыйча качкан бит инде. Аннан соң мин аны бер үзем үстердем. 2 кеше кирип, кыйнадылар бәгыр кисәгемне. Башы бите кып-кызыл кан булды. 2 аягыннан сөйрәп алып чыгып киттеләр. Этне дә шулай кыйнамыйлар. Әни җаным, бәхил бул, мине үтерәчәкләр, хуш әни дип үзәкләремне өзде. Кабахәтләр, соңгы терәгем бит ул минем, газизем. Өстенә дә жүнләп киенмәгән. Чанага киез итеге белән атасыннан калган тунны чыгарып атты матуын. Михырбаннары килеп кигезсеннәр генә иде инде. Кигезсеннәр генә дип үзгәләнде Сәхип Җамал. Бигрәк булганчык елларда яшибез. Шуңа күрә Габделкаюм урын әзерләп дөрес иттек. Уянгач сорашырбыз. Нәрсәләр генә булды икән? Әтиләре белән китмәгән өчен өтермәнгә япканнардыр. Алай дисәң, корсаклы. Аптыраш. Ир белән хатын озак итеп сүзсез генә караңгы тәрәзәгә карап утырдылар. Нәфисә кургаш кебек авыр күз кабакларын акрын гына ачып, аңгырашып куйды. Ишегән кул-аяклары сулык-сулык килеп сызлыйлар. Башының авыртуына чыдар әмәле юк. Кайда икәнен аңлый алмый утыра. Кырыенда утырган җизнәсе белән апасын күргәч, үзенең төрмәдә түгел, туганнары янында икәнен аңлагач, апасын кочаклап үкси-үкси елады. Үзе, апам, җизни, коткарыгыз, мине эзләячәкләр, сезгә киләчәкләр, зинһар яшерегез дип ялынды. Асилә апасы кызны куенына алып юатты да, кызым, әйдә, мәтрүшкәле кайнар чәй эчеп ал да, безгә барысын да сөйләп бирерсең. Бер нәрсәне дә яшермә. Җизнәң булышыр. Районда соңгы кеше түгел. Тик башта тынычлан. Аллаһы Тәгалә кешегә күтәрә алмаслык хәсрәт бирмәм дигән. Барсы да үтәр. Нәфисә иске мыскыларын салгач, апасы тагын үксеп елап җибәрде. Ай Аллакаем, син ничекләр итеп шулай кибендең соң? Кара инде, бер күзләрең генә утырып калган, танырлыгың да юк. Аннары бу кырсагың. Әтисе кем соң бу туачак балаңның? Нәфисәнең соңгы вакытта күргәннәрен апасы туктый алмыйча елап, җизнәсе уртын чәйнәп,
күзләрендә дәһшәтле утлар уйната-уйната тыңладылар.